Гаяз Исхакый. Тормышмы бу? Укый Илнур Закиров. Бер шәкертнең хатирәләре дигән исем берлә кулыма төшкән шул дәфтәр безнең тормышыбызның иң җәрәхәтле йирләренә ачканга, бик күп яшьләремезнең тереклегенә охшаган бу бәхетсез шәкертләрнең буш, мәгънәсез гомеренә карау минем күңелемдә дә шул тормышмы бу дигән сөальне китергәнгә, үзем хәл кыла алмаган шул мәсьәләне бәлки укучыларым хәл кылыр. Мин җавап таба алмаган сөальгә бәлки анлар табар дип, шул тормышмы буны китап итеп бастырырга уйладым. Мөхәммәд Гаяз әл-Исхакый. Без хәзер әти берлә чәйдән кайттык. Чәй эчкәндә бер буйдан бүлмә ярыгыны кайчылар, чыралар берлә зурайтып, кызлар карап тордылар. Мине быел карчыклар да зурайып кайткан егет булган диләр. Булганмын шул. Илгәре мине маңка сарыгы дип мыскыл итә торган күрше кызлары, минем берлә су буйларында бәбкәләр саклаучы Миңлебай кызлары бары да миннән качалар. Күрше хатыннары да мине күргәч, яулыкларының очларыны тешләренә кабып, минем берлә исәнләшмичә китәләр. Карчыклар да: "Зур булды инде, Алла хәерле бәхет бирсен. Атаң урынында картай" сүзләренә әни алдында мине кызартып, "Матур бикәч бирсен" диләр. Урамнардан үткән вакытта да кешеләр: "Нинди зурайды, әле генә малай иде, шәһәр суы килеште" дип сөйләп калалар. Мине күрү берлә тәрәзәләргә кызлар атылалар. Чыннан да, мин шул хәзер кызлар кызыгырлык егет булганмын ахры. Кызлар карый башласа, үземнең йөрәгем сирәк сикерә башлый. Бик якыннан карасалар, колакларым, битләрем ут кеби яна башлый. Бүлмә ярыгы аркылы фәлән кызлар күзе берлә күзем очраса, никадәр карыйсым килсә дә, ихтыярсыз күзем түбән төшә. Мин аларның күз карауларына каршы әллә нәрсә эрегән кеби булып, йомшарып, изрәп китәм. Әллә нәрсә оят кеби була. Үземне үзем били алмый башлыйм, тәннәрем калтырый башлый, аяк өстендә басып торырга хәлем калмый. Шуның өчен мин кызларны, үзләре караганны белмәгәндә яшеренеп карарга яратам. Ул вакытта мин озак иттереп, анларның һәр әгъзаларына карап бетерәм. Анларның йөзләренә, күзләренә, кашларына, кирфекләренә, авызларына, иреннәренә, билләренә, күкрәкләренә җентекләп карыйм. Анларның шул авызларыннан үбәргә, билләренә кочарга фаразына чумам. Анларның хыяллары берлә кышына, уйнаша башлыйм. Ләкин анларның минем каравымны сизүләре минем бөтен кәефемне боза. Мине башына салкын су куйган кеби итеп, баягы фараз кыз урынына исән, терек, селкенә вә хәрәкәтләнә торган кызны китереп бастыра. Мине тагы анлардан уялыпмы, куркыпмы, күземне алырга, яисә анлар күрми торган кечкенәрәк ярыктан карарга мәҗбүр итә. Мин кайвакытта шул кызлар берлә күзем күзгә очрашкач, күз кысарга да, яисә бармак селкергә дә уйлыйм. Ләкин вакыты йеткәч, күземнең кабаклары кадаклап куйган кеби селкенми, бармагым урыныннан кузгалмый. Мин үземнең булдыра алмавым өчен үземне шелтәли башлыйм. Ахырдан, ярый әле селекмәү яхшы булды. Ул әнисенә әйтер иде, әнисе минем әнигә әйтеп, мине оятлы ясар иде дип шатланам да. Тагы шуның өстенә кызлар берлә уйнашу бик яхшы эш түгел. Әти берлә безнең мөнәсәбәтебез яхшы. Әти миннән әллә ничә сүз сорады. Мин һәммәсенә җавап бирү генә түгел, әти берлә мөназара кылышып китеп, әнине куркыттым да. Ләкин җәй көне өйдә бер эштә булмау уңайсызрак. Күңел берлә әллә ниләр эшлисе килә. Нишлисең, эш юк. Йөрешергә, нитәргә дә кеше юк. Мужик малайлары берлә уйнап йөрергә миңа килешми дә инде. Мин Казан шәкерте. Егетләре берлә йөрергә тагы килешми. Анлар соң ни беләләр? Анлар шул бик җәмитләр. Кызлар белән йөрергә тагы шул баягы бер. 28 май 1895 ел.
Ягъмурдан соң көн матурайып китте. Мужиклар бары да эшләреннән бәйрәм итәләр. Бүген көн буе кулларына таяк тотып, мужик картлары ашлык карарга баралар. Сабан ашлык кырында хәзер кара йирләр бер дә калмады. Бөтен кыр ямь-яшел күренә. Арыш кыры азрак дулкынлана да башлады. Безнең бакчада матурланып киткән мискин агачлар бу арада бик моңаеп торалар иде. Бүгенге һавалыкларыны күрсәң, исең китәр. Кичәге тузан берлә буялып беткән яфраклар бүген зүмруд кеби ямь-яшел торалар. Кичә үләм дигән кеби тора торган агачлар бүген яшь егетләр кеби яшел яфраклары берлә шаулашып торалар. Тәмле иттереп юеш исе килә. Мин ындырга барып кайттым. Андагы үләннәр дә бик матурайып үсәргә хәзерләнеп торалар. Күрше ындырда Шакирның ике кызы ындыр табагы ябып маташалар иде. Мин килгәнне күреп, бүре кеби куышка керделәр. Безнең якка чыга торган читәнне шытыр-шытыр сындырып тишекләр ача башладылар. Мин куыш янына бик киләсем килсә дә бара алмадым. Яхшы түгел. Я шунда аналары бардыр, яисә күрше ындырдан, я авылдан бер кеше күрер. Үзләренең куышта икәнлегене белдерер өчен кеби кычкырып көлешәләр. Мин анлар чыгып киткәч кенә куыш янына килеп, ярыктан карый башладым. Эчемнән анлар берлә сөйләшергә уйладым. Ләкин ничек сүз башласы? Ничек? Тагы бит алар икәү. Исеме берлә Фәхриҗамал дип дәшсәң, берсенең хәтере калыр. Миңлесылу дип дәшсәң, икенчесенеке. Миңлесылуы куышка керде дә минем тарафка сәнәге берлә чүбыргытты. Әллә белеп, әллә белмәенчә, ләкин мин куркып киттем. Мин бик узак уйлап торганның соңында Миңлесылу җаным дип дәштем. Ләкин үз тавышыма үзем куркып, теге ишеткәнне, ишетмәгәнне белмәенчә дә торып, ындырның теге ягына киттем. Менә анлар үзләре сөйләшә башласалар иде. Фәхри карт зираттан кайтышлый минем яныма туктап кәефне изде. Кызлар ындыр табагыны ябып бетереп кайтып киттеләр. Мин дә Фәхри карт берлә аның киленнәренне яманлаганыны тыңлый-тыңлый өйгә кайттым. Бүлмәдә әни янында әллә нинди хатыннар чәй ичәләр. Менә элгәрерәк булса, мин дә шунда сәке янына утырып кына чәй ичәр идем. Хәзер шул инде юк. Мин менә шундый хатыннарның бер туктамаенча гайбәт сатуларыны яратам. Бүген тагын көн үтә. Эш юктан ичмасам намазга барып килим. Анда да буш, әллә нәрсә тулмаган кеби күренә. Берәр көннән булмаса, әбиләргә кунакка барып килергә кирәк. 3 июнь 1895 ел. Көтмәгән yerдән мулла җизниләр килеп төште. Өй бераз җанланып китте. Кичә кунаклар янына дип авылның байгураларыны ашка чакырдык. Мин хуҗа кеби булып ашлар ташыдым. Мулла җизни берлә түбәнеш мулласы саилченең сәламене алу тиешме түгелме хакында бик каты мөназара кылыштылар. Ахырдан аш уртасында әти китап киштәсеннән Ибне Габидинне алдырып, шуннан сәлам алуның тиеш түгеллеге хакында гыйбарә күрсәтте. Ул шуннан соң үзе дә көлеп куйды. Эшеннән үзенең шул яшь муллаларның бәхәсләрене тиз хәл кылуына бераз хаваланды булырга кирәк. Байгуралар да бер-берсенә карашып акрын гына «Бу бүтән шул, бүтән» дип әтине мактый башладылар. Берсе акыртын гына «Тирә-якта бер инде» диде. Яшь муллалар да әтигә бик кызыккан кеби, әллә нинди бик олуг кешегә караган кеби карыйлар кеби күренде. Вакыйган да безнең әти шәп инде. Ул нәхүне белә, мантыйкны белә, фикхне белә, гарәпчә бик оста, фарсыча бик оста, шуның өстенә бик динле, бик ихласлы, бик яхшы. Яшь муллалар кеби базардан базарга йөреп вакытыны уздырмый. Әллә ниләрне хәйлә итеп, авылдан авылга кунакка йөрми. 3 тәңкә акчага бөтен динене сатып, теләсә кемнең хатыныны аерып җибәреп, теләсә нинди хатынга никах укымый. Аның бар белгәне мәсҗид берлә мәдрәсә. Шуның өчен шул аны мәхәллә халкы да ярата, тирә-як халкы да олылый. Мине дә әтисе төсле булыр диләр. Аштан чәйгә калган кешеләр арасында мин
туп атып болыттан ягъмур яудыруларны һәм дә төрек берлә Англия политикасыны сөйләп, үземнең мәгълүматым күплегенә исләрне китәрдем. Ахырдан солтанның гакыллыгы берлә Викторияны алдап, Мисырны кайтарып алуыны сөйләдем. Муллалар, мужиклар мөселманның кафирне җиңүенә бик шатландылар. Әти шуннан соң мөселман мәмләкәтләренең таралуы, Бохараның китүе, Шамилнең җиңелүе, Төрекнең мәгълүб булуы хакында фикерләрен сөйләде. Анларның барысының да сәбәбе низам дигән булып, башка падишаһларга ияреп китеп, шәригатьне аяк астына таптау имеш. Мин кич берлә әтиләр намазга киткәч, әниләр Шәрифә абыстайлар берлә чәй эчтем. Анларга мәдрәсәнең ниндилегене, шәкертләрнең ничек торуларыны сөйләдем. Сөйләгәндә, әлбәттә, үземезнең мәдрәсәнең шәкертләрене, хәзрәтене мактап, башка мәдрәсәләрне яманлап сөйләдем. Инде безнең мәдрәсәдә дә усал, начар шәкертләр бар-барында. Мин инде анларны башка мәдрәсәләргә багышлап сөйләдем. Ахырсы бит үз мәдрәсәңнең исемене сату ярамый инде. Әни шунда: "Соң анда тәмәке тартучылар булмыймы? Син тартмыйсыңмы?" Мин бер дә тәмәке тартуны яратмыйм, дип куйды. Мин әлбәттә тартмыйм. Мин андый эшне яратмыйм, мин эчмим, тәмәке тартмыйм. Башка китап кушмаган эшләрне эшләмим. Алай гына ярамый бит, кыямәт бар. Вәл бәхсу бәгдәл мәути хак. Ягъни үлгәннән соң терелү хак. 5 июнь 1895 ел. Мин тышка чыккан йирдән, тәһарәтханә ярыгыннан күрше кызы Галимәне карап тордым. Әни аны кунак төшем булганга, кул арасына керешергә чакырган. Ул мунчаның идәнене юып кайтышлый, йорт уртасында, яшел чирәм өстендә ялан аяк көенчә чиләкләр, савытлар юа иде. Аның сызганган җиңе астында калын, тулы, былт-былт итеп тора торган беләге күренә иде. Юешләнгән күлмәге дә күкрәгенә ябышып, аның күкрәгенең кайсы төше биек, кайсы төше чокырлы идекене тәмам ачык күрсәтә иде. Ул кулы берлә ышкып-ышкып агач савыт юганда, аның күкрәгенең лып-лып итеп селкенүе дә күренеп тора иде. Мин бик озак үземне үзем онытып шуны карап тордым. Башымнан әллә нинди уйлар үтте. Әй, шуның шул тулы кулларыны кысып тотып, таза тәнене кочакларга. Әй, шуның сулаганда бер күтәрелә, бер төшә торган имчәкләренә башымны куеп торырга. Мин шуны үбәргә, кочакларга төрле уйлар кырдым. Бердән хәзердән чыгып, шуны кочакларга уйладым. Ләкин Алла сакласын, ул кычкырса яисә кеше күрсә, харап буласың бит. Шуннан ул лапас астына кермәсме дип, шунда керсә өстенә керергә уйлый башладым. Анда да керде. Янына чыгарга вакыт йеткәч, әллә нәрсә аякларым калтырый башлады. Ихтиярым бетте, чыга алмадым. Мин тагы план корганча ул кереп китте. Ярый әле андый-мондый йиңелчә уйлап ташлап, кунаклар алдында оятлы булмадым. Ни уйласаң да кызлар берлә уйнау бит гөнаһ инде. Минем булай да гөнаһым бик күп әле. Менә хәзер баягы күңел гөнаһым өчен намаздан соң тәүбә кылдым. Ләкин Галимәнең үтеп китүе тагы нәфсемне кузгатты. Усал бу каһәр суккан шайтан. Мөселманның тәүбәсенә карап кына тора. 6 июнь 1895 ел. Кунаклар килү файдадан хали булмады. Без инде 3 көннән бирле иртәдән кичкә кадәр ашка йөримез. Минем кесәдә шактый файда итте. Кайтканга 2 атна вакыт үткән, мин инде 1 сум 80 тиен акча җыйдым. Җәй шулай үтә. Казанга киткәнчә 10 тәңкә акча җыям. Баргач та Аллаһы Тәгалә чалбар камзул тектирәм. Бүген Түбәнеш мулласына ашка төшәмез. Мулланың балдызы бунда диләр. Күреп булса ярар иде. Матур ди. Минем сәгать юклыгы кәефсезрәк. Мулла җизнинең дә, Түбәнеш мулласының да сәгатьләре бар, минеке юк. Бүген көн бигессе. Кыйынырга барырга бик шәп булыр иде. Уңайсызрак. Ничек инде малайлар берлә кыйынып йөрергә кирәк. Менә монда Казандагы кебек купальнялар булса һәйбәт булыр иде. Юк шул. Иртәгә кунаклар китәмез диләр, күңелсез булып калыр.
Әле мулла җизниләр мунчада. Бик кызык, кунак килдисә, безнең әни мунча ягарга тотына. Кунакларны иртүк уятып, мунчага ибәреп, мазаларыны китәрә. Мин шуны бер дә яратмыйм. Алай да мунчада кызарып пешеп беткән мулла җизни берлә лимон я бал берлә чәй эчәргә яратам. Бүген дә мулла җизни берлә чәй эчтем әле. Я ул күп эчә. Ничек карыны ярылмый? 30 чынаяк эчкәндер. Әнә бер мужик ат җигеп ашка алырга килде. Тизрәк хәзерләнергә кирәк. Безнең әти кеше көттерүне яратмый. Бүген тагы 8 җиргә ашка барырга, корсак кына чыдасын инде. Акчасы күпме булыр икән? Менә бар да 5 тиен бирсә 40 тиен булыр иде, ләкин күбесе 3 тиен бирә, яисә 2 тиен. Мулла 1 тиен дә бирми инде. Минем кара бүрекне әти яратмаса да, шуны киям инде. 9 июнь 1895 ел. Кунаклар киткәч, өйләр ташландык йорт кеби буп-буш калды. Кунаклар, аларның балалары берлә шау итеп, куәтле умарта кеби гөрләп тора торган өй тынланды, моңланды. Бу көннәрдәге ягъмур да, соңгы матур ачык һава да кунаклар берлә бергә китте. Кичә кичтән бирле әллә нинди яз көне бик сирәк була торган вак ягъмур болыты бөтен дөньяны каплаган. Болытлар башка төшәм дигән кеби түбәннән генә акыртын гына агып, матур күкне, ялтыраган кояшны каплап, бөтен дөньяга моңлык, ялкаулык йоктыралар. Мин бик озак йоклап, сәгать 9-да гына көчкә уяндым. Өй түбәсенә шыбыр-шыбыр яуган ягъмур тавышлары йокы арасына кереп, әллә нинди төшләр күрсәттеләр. Чәйнең дә тәме булмады. Әти, әни берлә дә сүз сөйләнмәде. Чәйдән соң нишләргә белмәенчә тышка чыктым. Тавышсыз яуган ягъмур йокы арасында баса торган албасты пәрие кеби мине акыртын гына һәр ягымнан кочаклый изә башлады. Мин үземнең нишләргә теләгәнемне белмәенчә, нишләргә дә кирәклегене уйлый алмаенча, келәт янына утырдым. Ихтыярсыз күзләрем суга туеп бетеп, өстләре каралган ергә текәлде. Йер йотып бетерә алмаган өстендәге су бөртекләренә, анлар өстенә вак ягъмур төшеп, анларның төрле төсле селкенеп китеп, өстләренең шәүләләр берлә каплануларыны карап торып, башымдагы фикеремнең шул ягъмур шәүләләре берлә каплануыннанмы, анларны сузып артык алга ибәрә алмадым. Мин башымның уйсыз-нисез туктап торганын хис итеп, шул эшсезлеккә каршы нишләргәлекне уйлый алмадым. Менә әллә кайдан бак-бак дигән тавыш чыкты. Бер үрдәк артыннан бер никадәр үрдәк балалары сөйләшә-сөйләшә пычмакка җыелган суга таба барып, суда былчырана, быкырдый башладылар. Мин шунларның быкырдауларыны күреп, минем өчен шул кадәр кәефсез көннең анлар өчен бәйрәм булу ихтималы барыны уйлап, төрле хайванның төрлечә яратылуларыны, төрлечә шатлануларыны вә төрлечә кайгыруларыны уйладым. Менә хәзер бу үрдәкләр кычкырышып бәйрәм итәләр, сөйләшәләр, шаулашалар, шул ягъмур өчен Аллага рәхмәт укыйлар. Мин шул ягъмурдан туеп, үземне үзем кая куярга урын таба алмый торам. Шулайдыр шул. Һәр төрле үзгәрүдән төрле халыкка, төрле хайваннарга файда була торгандыр. Корыдан кирпеччегә файда була, игенчегә зарар була. Иген уңудан ярлыга файда була, байга зарар була. Тагы әллә ниләр. Никадәр йокласам да, йокы туймаган төсле күренә. Ахырсы тагы аштан соң бераз йокларга кирәк. Түбәгә шыбыр-шыбыр итеп, ягъмур яуганны тыңлап бераз ләззәтләнергә кирәк. 12 июнь 1895 ел. Кичә ягъмур туктаганга, бүген кояш бик күптән бирле шул дөньяны яктырта алмаганы өчен шул көннәрнең казасыны кылган кеби, яисә аның яктылыгыннан пәрдә булып каплап торган болытларны җиңгәнгә җиңү бәйрәме иткән кеби, аның дөньяга сыймый торган яктылыгы, һәр караңгы нәрсәне яктырта торган нуры берлә, бөтен нәрсәләрне йомшак кына иттереп кочаклаган, бөтен дөньяны нуры берлә тутырган иде. Аның ямь-яшел кырларга, моңлы куркынычлы урманнарга, сузылып яткан ялтыраган суларга күз кысулары, анларга төрле мәгънәләр аңлата торган елмаюлары, яшел кырларның, чәчәкләр берлә бизәлгән болыннарның,
Һавалы урманнарның аңар каршы башларыны акыртын гына иеп, аңар каршы нәфис исләре берлә сәлам җибәрүләре, кыр тургайларының шул сәламнәрне алып тизрәк хуҗасына бирергә ашыккан кеби, җырлый-җырлый, борылып-бормаланып кояшка таба очулары, аллы-гөлле төстәге күбәләкләрнең хәтфә кеби йомшак канатлары берлә шул саф һаваны яшелле, сарылы, кызыллы, аллы йолдызлар берлә бизәкләүләре, төрле бал кортларының матур тавыш берлә кызуланып, бер чәчәктән икенче чәчәккә күчеп бал җыюлары, һәммәсе бу көнгә бик зур бәйрәм төсе бирә, бу көнне гади көннәрдән аера иде. Авылларның урамнарындагы яшел чирәмнәрендә бер туктамаенча ат, куян куышы, ат карагы уеннарыны уйный торган балалар һәм дә яшел чирәмнәргә корсаклары берлә сузылып ятып, елның матурлыгыннан, яхшылыгыннан шатланып, иске елларны, иске эшләрне, авылларның януларыны, атларның үлүләрене, казна өчен әйберләр сатуларыны, солдатка китүләрне сөйләп, иске хатирәләрне яңарта торган агайлар, урамнарда көтү тавыкларының Әтәш әфәнденең командасы астында сузып-сузып кырлаулары, Әтәшнең авылның башка урамындагы әтәшләр берлә кычкырышып сөйләшүләре бу манзарәне тагы матурлата, аңар тагы күбрәк мәгънә бирә иде. Мин дә шул матурлыкка хайран калып, шул матурлыктан ләззәтләнеп озак кына карап торганның соңында, әбиләргә барыр өчен тарантасны майлап ат җигәргә тотындым. Ат та бу матур көннең гади бер көн түгел икәнлегене белгән кеби, шул матурлыкның әллә нинди тулмаган җирене хис итеп, шуны тутырыр өчен кеби, бик матур итеп кешнәп җибәрде. Саф һава калтырап китте. Атның кешнәве тавышы колаклардан китәргә өлгерә алмады, авылның тагы бер тарафыннан җавап кешнәве килде. Ат минем җигәргә маташканыма илтифат итмәгән кеби, тагы башыны күтәреп, тагы кешнәп куеп, шул кешнәүләрдә әллә нинди вәгъдәләр бар кеби, аягы берлә тыпырчынып китәргә теләгәнене белдертә башлады. Мин дә утырып чыгып, кояшка каршы шул матур кырлар, урманнар арасыннан йомшак кына йөгерткән тарантас селкенүе берлә әллә нинди уйларга чума-чума әбиләргә киттем. Авылны чыктым, яшел игеннәр эченнән диңгездән ярып бара торган көймә кеби, шул яшеллекне кара атым, кара арбан берлә ярып бара башладым. Кырның хуш исләре, мине каршы алыр өчен хәзерләгән кеби, кошларның оркестрлары, мин үткәндә ике тарафтан да ашлыкларның баш иеп, миңа сәлам биреп калулары мине тәмам исертте. Мин үземнең шатлыгыма чыдый алмаенча, үземнең кәефемне нәрсәгә сарыф кылырга белмәенчә, шул шатлык, матурлык галәмендә йөзә идем. Әллә нинди берсеннән берсе матур фикерләргә чума идем. Шул фикерләрне, шул фаразларны хакыйкатьтән аермаенча ләззәтләнә идем. Менә тагы ат кешнәп җибәрде. Мин йокыдан уянып киткән кеби булып алдыма, артыма карый башладым. Күктән төшкән кеби күз алдымда француз күлмәк, француз яулык, ап-пак оек чабатадан бер хатынга йиткәнне. Аның мине уздырыр өчен кырыйга басканын күрдем. Минем бөтен әгъзаларым хәрәкәткә килде. Әллә нинди зур бер эш көткән кеби, битләрем кызара, кулларым калтырый башлады. Хатынның тугрысына барып, мең төрле фикерләргә күмелеп, хатынга туп-тугры карый башладым. Хатынның матур төсле таза тәннәре минем күңелемдә тагы әллә нинди фикерләр уятты. Ул да туп-тугры карап нидәндер көлде. Мин иреннәремне кыймылдатып, әллә ни әйтмәкче булдым. Иренем кыймылдамады, авызымнан сүз чыкмады. Мин башымны аңар каерып карап уза башладым. Күңелемдә утырырга чакырыйм, фәлән итим, төгән итим дигән мең төрле фикерләр йөри башлады. Ләкин берсен дә мәйданга чыгара алмаенча, һаман ерагая башладым. Кыз минем күңелемдәге бөтен фикерләремне аңлаган кеби, минем шул булдыксызлыгымнан көлгән кеби шаркылдап көлде. Мин кызардым. Миннән көлүе өчен ачуым килеп, атны сугып чаба башладым. Ләкин тагы башымны борып карарга тотындым. Кыз кесәсеннән яулык алып селки башлады. Мин дә тагы гайрәтләнеп, атны сабырлатып, кызны көтәргә карар бирдем. Ләкин кыз якынлаша башлагач, тагы әллә нинди курку фикерләре берлә тагы артыма карый-карый,
тагы кызның көлүләреннән хурлана киттем. Шул очрашу минем күңелемдә 40 төрле фикер уятты. Бердән шул кыз берлә сөйләшәсем, уйнашасым килүе бөтен башымны каплады. Шуның берлә бергә үк курку фикере, кеше күрер, кеше ишетер, яхшы түгел фикере сугыша башлады. Шуның өстенә карарсызлык һәм дә кызның көлүеннән ачу киле кушылып, минем башымда зур сугыш ачылды. Шул фикерләрнең иң соңында үземне үзем шелтәләү уе, үземнең шундый форсаттан да файдалана белмәү уем куәтләнеп, үземне үзем: син нинди егет, син нинди яшь, син кай вакыт егетлекнең, яшьлекнең ләззәтене күрәчәксең дип шелтәли башладым. Шунларга җавап таба алмаенча, икенче тугры килсә болай калдырмам дип, үземә үзем сүз биреп, үземнең шул начар хәлемнән чыгар өчен кеби атны куалый башладым. Менә биек тау өстендә әбиләрнең ялтырап ята торган авылы күренде. Мин баягы фикердән тизрәк котылыр өчен тиз-тиз авылга ашыга башладым. Моң гына тора торган җил тегермәннәре, ямьсез уйлар гына уята торган ташлар берлә тулып беткән зиратлар яныннан үтеп, авылга да кердем. Теге фикеремне авылның тышында калдырып, иске генә, моң гына бер йортның капкасын ачтым. 15 июнь 1895 ел. Ва рөтбәтте тәртип кылдым мин аны. Галә мөкаддәмәт, бер мөкаддәмә үзәренә, ва сәләсә мәкаләт, 3 мәкалә үзәренә, ва хатимәт, бер хатимә үзәренә. Ягъни тәртибен шулай кылдым ки, керешне кереш итеп, 3 мәкаләне 3 мәкалә итеп, ахырын ахыры итеп дигән күрше өйдән ишетелә торган әби берлә бер кыз тавышы мине йокымнан уятып җибәрде. Өй түбәсенең ярыкларыннан гына сузылып кергән яктылык, башка бер тәрәзәсе булмаган караңгы чыланда һәм дә мантыйктан бик ерак торган әбиләрнең чыланында ва рөтбәтте галә мөкаддәмәт ва сәләсә мәкаләт ва хатимәтне ишетү бердән бер мине әллә нишләтеп җибәрде. Мин бер яктан мәдрәсә ва мәдрәсәдәге иптәшләр, дәресләр, сәләсә моназаралары вә бердән шул күрше өйдән ишетелә торган чыкыр-чыкыр майда пешә торган пәрәмәч тавышы, кыймаклар исе арасында калдым. Күңелем дә бунларның берсе-берсене истисна кылганга, ягъни айыру кылганга, я чыкырдап пешә торган кыймак хакыйкать, сөлес мәсьәләсе хыял, яисә мин мәдрәсәдә ятам. Сөлес хакыйкать, бу кыймак пәрәмәч исләре ашыйсы килгәннән булган бер хыял дип төшенә башладым. Ләкин кызу табага яңадан салынган суык майның тагы бик зур куәт берлә чатыр-чатыр итеп китүе вә шуның соңындук яшь кенә бер тавышның сузып кына вә рөтбәттә тәртип кылдым мин ул китапны. Галә мөкаддәмәт, бер мөкаддәмә үзәренә вә сәләсә мәкаләт дип сөаль тарызында сузып торуыны, әбинең шуның сузган вә сөлес мәкаләтенә 3 мәкалә үзәренә дип җавап бирүене һәм дә нәрсә күзеңне акайтып торасың, укы дип кычкыруы. Аның артыннан әгүзе бисмилла әйтеп, гайсә ингәй тәмам төгәл 900-дә дәҗҗалны үтергәйләр белең анда дип сузып киләве минем әбиләрдә идекемә аз гына шөбһә калдырмады. Мин тиз генә сикереп торып, киенеп, юынырга чыктым. Һәм дә кереп чәй эчәргә утырган бабай һәм әби янында теге өйдәге сабак кызлары хакында, анларның китаплары хакында сораштым. Әби, яңа бер китапка керт дип, Махирәсе йөдәтте, шуңарга керттем. Бер дә күргән китабым түгел, диде. Мин ул китапның Шәмсия икәнлегенә әйткәч, карт мулла бабай да исе китеп, кертеңез әле шул китапны дип, китапны керттерде. Китапның Шәмсия булуы бабайның ишене катырды. Һәм дә аның берлә минем арамда сөлес хакында бер мөназара ачылды. Бабай минем сүзләремнән разый калды булырга кирәк. Бу китаплар мәрхүм Габдулланыкы. Ул бик һәйбәт Казан шәкерте иде, үлеп китте. Менә шул аның агасының кызлары башка кызлардан узар өчен анларда булмаган китапларны укырга маташалар, диде.
һәм дә анда минем өчен дә яраклы китаплар барлыгыны сөйләде. Мин чәй эчәр-эчмәс, ул үлгән Казан шәкертенең китапларыны карар өчен шул кешеләргә киттем. Кайнап торган самавар янында 2 сумка китапларны актара башладым. Әллә никадәр дәрес китапларына башка, төпләмәгән, таралган төрекчә бер китап таптым. Бөтен сумкага таралган бу китапны җыя башладым. Җыя аның Тарихи Госмани дигән бер китап икәнене белеп, ул тарих фәләнне бер дә белмәгәнгә, һәм дә теле дә бик үк аңлашылмаганга гаҗәпсенеп, башка китаплар берлә шуны да алдым. Алып кайткач ук Тарихи Ислам кыйсмене укып чыктым. 6 бармак кеби китаплардан Тарихи Исламны бераз белгәнгә, буны аңлау да авыр булмады. Акрын гына тегеләрен дә аңлый башладым. Менә хәзер кунактан кайтканыма 2 атна булды. Тарихны 3 мәртәбә укып чыктым. Бу тарих әллә нинди уйлар уятты. Кечкенә бер халыкның зурайып падишаһлык ясавы, ул падишаһлыкның дөньяның иң зур падишаһлыклары арасына керүе, соңыннан аның акрын-акрын гына җимерелүе күз алдымнан кичте. Мин шуның сәбәпләрен эзләдем. Ачык бер нәрсә таба алмадым, әтидән сорадым. Ул да соңгы заманада низам-интизам дип шәригать ташлап аурупалану диде. Бу җавапка мин бохарайларның низам-интизамны кабул итмәенчә шәригатьтән аерылмауларыны, анларның изелүләрене сөйләдем. Әти дә аптырап, «Әл-әмру лиллаһи», Алланың бер хикмәте бардыр диде. Булса бардыр, ләкин мин дә шул хикмәтне беләсем килә. Казан беткән, Әстерхан беткән, Кырым беткән, Бухара беткән. Тагы әллә нинди гарәпләр беткән. Истанбул начарланган. Бунлар минем башымда бик күп фикерләр, бик күп кайгылар ачтылар. Ник беткән, ник бетә сөальләре башымны ваттылар. Мин бик күп уйладым, бик күп уйлыйм. 26 июнь 1895 ел. Гаяз Исхакый. Тормышмы бу? Тарихтагы Әндәлес гарәпләре хакындагысыны әти берлә бергә укыдык. Әндәлеснең кайда икәнлегене белә алмаганга, тегеннән алып кайткан кичкенә Әсәре Сәлим Сабит дигән җография хариталарыннан, ягъни картасыннан эзләп таптык. Әтинең дә буның хакында мәгълүматы юк икән. Анларда гыйлемнең бик алга китүенә, шулай булса да әллә нигә бетүләренә мин тагы гаҗәпкә калдым. Чыннан да, ник бу ислам халыкларының башына һәммә йирдә бәла туган? Бунлар һәммәсе дә миндә әллә нинди шул киткән мәмләкәтләр өчен матәм кайгысы уятты. Мин шунларны укыган сайын үз йортым йимерелгән кеби кайгырдым, хәсрәтләндем. Кичә бер иптәштән хат алдым. Җәйне кызык үткәрү хакында, күрше кызлары берлә шури-мурилар ясау хакында язган. Миндә дә шул фикерләрне уятты. Хат язарга карар бирдем. Язам. Быел да җәй үтеп китә. Үткән гомер кайтмый. Яшьлек бер килә. Язам. 30 июнь 1895 ел. 10 бүлек. Күңел әллә ни тели эч пыша, кәеф юк, төрлелек юк. Көннәр бары да берсенә берсе охшап үтеп бара. Күңелсез, мәгънәсез. Әллә ни эшлисе килә, әллә ни тудырасы килә, берни дә эшләп булмый. Иртәдән кичкә кадәр йортта йөреп, ындырга барып вакыт уздырдым. Үземнең язмышымнан үзем разый түгел. 1 июль 1895 ел. Тагы төрлелек, авылга ишан килде. Без тагы ишан берлә кунакка йөримез. Мужиклар бик иелеп, ишанның кулыны үбәләр, аннан фатиха үтенәләр. Ишан да чыннан бер зур эш эшләгән кеше кеби, бик зур иттереп кулыны күтәреп, озын иттереп дуга кыла. Ишан һәр вакыт итәгенә карап утырганга, мужиклар аны Алла берлә юллаша диләр. Мәҗлестә чыккан сүзләрне
һәммәсене дә ишаннан хәл кылдырмакчы булып, «Хәзрәт ни әйтер әле?» дип куялар. Ләкин хәзрәт һаман аска караган көенчә дәшми тынмый тора. Кич берлә ишанга мөрид булыр өчен өем-өем хатыннар җыелалар. Анлар кайсы сөлге, кайсы ашъяулык, кайсы әбисеннән калган бөтен тәңкә, кайсы җәмәгатеннән урлаган акчаны күтәреп килеп, ишанны шул әйберләр берлә күмәләр. Эшкертүченең исабы-хисабы юк. Пәри сукканнан, каршы орынганнан, сихердән, күз тиюдән, зыяндаштан, бизгәктән, бабасырдан, баш авыруыннан, күз авыруыннан, йөрәк авыруыннан, катудан, шәнчүдән, очкылык тотудан, тел бәйләнүдән, белмим тагы әллә нинди ширләрдән эшкертәләр. Ястүдән соң яшеренеп кенә картлар, карчыклар кызларының яхшы тормавыннан, киленнәренең угылларыны кулларына алудан зарланырга, угыллары солдатка китмәсен өчен, солдаттагысы исәнлектә, саулыкта кайтсын дип нәзерләр китерәләр. Бала табалмый торган хатыннар, балалары булмый торган ирләр бала табу дарулары сорарга. Балалары үлә торганнар балаларыны үтерми торган дугалыклар алырга, ире сөйми торганнар сөйдергечләр алырга. Байысы килгәннәр байлык дугалары, байлык битиләре алырга киләләр. Бунлар барысы да җанлы-җансыз хайваннар. Анларның тиреләрне, анларның йоннарыны, тулаларыны, анлардан булган акчаларыны китерәләр. Алладан булган теләкләренә ишан хәзрәткә пошлиналар түлиләр. Ишан мәсҗеддә мужиклар берлә зикер укый. Бик узак итәгенә карап торганның соңында пышкырырга тотына. Мужиклар аның пышкыруыннан бик зур мәгънәләр чыгаралар. Ишан да шул пышкырулардан шактый күп акча чыгара. Безнең әти ишанны яратмаса да, аңар мөрид булу фәлән кеби ваклыкларга риза булмаса да, аның шунда мәсҗедтә пышкыруларына каршы тормый. Ишан килгәндә шактый файда булгангадыр ахырсы. Ишан тугрысында ләм-мим дип сүз сөйләми. Мин ишанның шактый кәефене ебәрдем. Ул Бухараи шәриф дип сөйләргә тотынган иде, мин шәриф инде дип Бухараның начарлыкларыны саный башладым. Икенче көнне Аксак Тимер хәзрәтләре әүлия булган дип тотынган иде. Теге төрек тарихыннан аның мөселманга никадәр зарар иткәнлегене сөйләп тагы каршы төштем. Әти мин сөйләгәндә көлеп кенә торды. Ишан бер җавап кайтармый тагы башыны бөкте. Мин шул халыкның ишанны әллә кем дип йөрүеннәнме, әллә ишанның һәр нәрсәне беләм дигән булып, халыкның барыны югыны җыюыннанмы, аңар дошманлык били башладым. Ишан килүдән кесә файда итсә дә, күңел файда итмәде. Тагы элгәреге кеби бушлык биләде. Тагы күңел төрлелек сорый башлады. 3 июль 1895 ел. Кем бу хатыннар? Шайтанмы, фәрештәме? Кеше түгел инде, ул сыны беләм. Ләкин шайтанмы, фәрештәмелегене айыра алмыйм. Минем бөтен күңелем шунларны күрәсе, шунларның ишенә керәсе, шунлар берлә рәхәтләнәсе, шунлар берлә сөйләшәсе, уйнашасы килә. Шунлар мине әллә нинди куәт берлә үзләренә таба өстериләр. Ләкин шунлар янына килгәч, шунлар берлә әллә кайчаннан бирле уйлап йөргән уйларны мәйданга чыгарырга вакыт yeткәч, миндә шунларга әллә нинди дошманлык, анларның матурлыкларына, анларның сөйли белүләренә, үзләрен тота белүләренә каршы көнләү хисе уяна. Минем күңелем анларның шул сабырлыклары, анларның шул салкын канлылыклары, үзләрен тота белүләренә протест ясый. Анларны шул салкын канлылыктан чыгарасым, анларның кызган күңелләрене, кайнаган бәгырьләрене япкан шул пәрдәләрне йыртасым килә. Мин анларны хайван кеби уасым, изәсем килә. Миндә әллә нинди йырткыч хисләр уяна. Шунларны мәйданга чыгарырга карар бирүем берлә, анларның йомшак сүзләре, матур көлүләре, йөзләренең ай кеби ялтыраулары, эшләрендәге хиссиятне саклаудан яңакларының ахак кеби янулары, мин сөйләргә сүз таба алмый торганда, анларның йөрәкләренең леп-леп тибү тавышлары мине изәләр, эретәләр. Мине әллә нинди көчсез бер чүпрәккә әверәләр. Мин тагы бер яктан шунларның әллә нинди олуг нәрсә иттереп, анларга баш ию,
Анлар ни кушса, ни теләсә шуны булдыру. Бер яктан, үземне шул кадәр изүләре өчен, үземне югалттырулары, оныттырулары өчен анларны әллә нинди дошман күрү, шунларны бетерү хисләре арасында кысылам, уалам. Тагы бер якка да хәрәкәт итә алмаенча, аягы кулы бәйләнгән батыр кеби, үземнең шулай булуыма сәбәп булучы кызларга ниһаять дәрәҗә ачуым килә. Ачуым ишемә сыймый. Колакларымны кыздырып, битләремнән яндырып тышка чыга. Аннан тагы тәнемә, җаныма тәэсир кылып, мине тагы ишемнән вә тышымнан яндыра. Мин шул ике ут, ике хис арасында янам, пешәм, куырылам. Менә бүген дә шулай булды. Иртүк торып үземезнең кечкенә өйгә чыктым. Әниләр, әтиләр йокласа да, бу арада бездә куна торган түбән оч кызы Фатыйма кечкенә өйдә күптән торып, чебешләр фәләннәр ашатып бетереп, тегүенә ябышкан иде. Мин әүвәл керүемдә аны күргәч тә аптырап китеп, юыныр өчен комган гына алып чыктым. Юынган вакытта әллә никадәр уйлар корып, шуның янына кереп сөйләшергә, уйнашырга, шуның берлә дустлашырга карар бирдем. Ахыртын гына кердем. Ул миннән яшь хисабыннан зур булганга, миннән качмый. Миндә андый-бундый уй барлыгын да белми торгандыр. Үземне үзем көчләп кенә аның янына барып утырдым. Аның бик гади: «Ник бик иртә тордың?» дигән сүзенә әллә нинди мәгънәле җаваплар бирергә теләсәм дә, тавышларым калтырый, иреннәрем кыймылдый, битләрем ут кеби яна башлады. Мин калтыраган тавыш берлә әллә нәрсәләр мыкырдадым. Ул минем нинди халәттә идекемне белүдән булырга кирәк. Көлде дә: «Кандала ашадымыни?» диде. Мин тагы ни җавап бирергә аптырап калдым. Теккән вакытта энә чәнчеп, җеп тартудан килгән бөтен тәненең хәрәкәтләрене сәер итә башладым, ягъни күзәтә башладым. Ул тагы көлде дә миңа карап: «Әллә авырыймсың?» диде. Мин тагы бу сөальгә «Сине сөям фәлән» дигән кеби сүзләр әйтергә уйласам да, үземнән юк дигән сүзгә башка нәрсә чыкмады. Минем булай торуым бик мәгънәсез булганга, акыртын гына кызның янына шуып килеп кулымны муенына салмакчы булдым. Әллә ничә күтәреп, әллә ничә төшергәннән соң кулымны акыртын гына муенына куйдым. Кыз бер сүз дәшмәенчә, минем тарафымнан башка хәрәкәтләрне көткән кеби, миңа карамаенча тегүендә дәвам итте. Минем йөрәгемнең лепелдәве бөтен өйгә ишетелә башлады. Кыз мине бераз батырайтсын өченме, бик күп мәгънә аңлатырлык бер караш берлә миңа карады. Мин бу карашта әллә никадәр дәрт аңласам да, буннан соң да кулымны селкетеп, яңа бер хәрәкәт ясый алмадым. Кызның муенындагы минем кулым җансыз кеби хәрәкәтсез калды. Кыз табигый уларак минем бу ярым-ярты хәрәкәтемнән риза булмадыгыннан, үз тарафыннан миңа таба бер эш эшләргә, үзене җиңә алмаудан булырга кирәк. Тагы бераз шулай торгач, тагы минем күземә: «Һаман шулай торасыңмы? Яле, мәми авыз», дип караганнан соңында алай ярамый, диде. Миннән тагы бер хәрәкәт көткән кеби тик калды. Мин тагы бер эш эшли алмадым. Ул: «Ал кулыңны», диде. Мин кулымны алдым. Үзем кып-кызыл булып, үземне үзем сүгә башладым. Кыз тагы тегәргә тотынып, мине юк кеби иттереп эшенә дәвам итте. Бераздан соң күзенең очы белән генә карап, миндә артык куәт юклыгыны хис кылып булырга кирәк. «Бар чык, кешеләр керә башлар», диде. Мин никадәр чыгасым килмәсә дә, никадәр шул кызны кочаклыйсым, үбәсем килсә дә, торып чыгып киттем. Бакчада утырып бик озак үземне үзем сүктем. Авызга чәйнәп салган ашны ашый алмавыма, үземне үзем тота алмавыма хайранга калдым. Буннан соң икенче кат тугры килсә, болай ясамам дип, бик нык үземә сүз бирдем. Йетәр, әле дә бик күп форсат югалттым. 5 июль 1895 ел. Кичә шәһәрдән бер әллә нинди китап алып кайттым. Теле минем тарих теле берлә язылган булса да, тырышып укый торгач аңладым. Китапта бер ташкентлы мулла Габбас дигән кешенең
40 газизләр зиратыны эзләп йөреп, Испанияга барып чыгып, минем теге Әндәлис тарихында укыган гарәпләрнең калдыкларыннан гызле бер атауда яшәүче мөселман гарәпләргә барып очравыны һәм дә анларның хәзерге тормышларының ничек икәнлегене тасвир иткән. Бу китап дөрес булса, чынында шундый йир булса, ул оҗмах инде. Анда фәкыйрь юк, аш ялангач, теләнчелек иткән зәгыйф юк. Актык сулышында авызына су салырга кешесе булмаган авыру юк, зулым юк, җәбер юк, һәр йирдә тигезлек, һәр йирдә гадаләт. Тормышлары шул кадәр уңайланган, анда безнең кеби начар атлар берлә йөрүне, дөяләр, үгезләр берлә шәһәрдән шәһәргә килүне әллә кайчан онытканнар. Анларның бөтен шәһәрләре, авыллары арасында күз ачып күз йомганча, күз күргән йиргә җитә торган праклар кеби электрик вагоннар йөри. Анда бездәге кеби мелт-мелт итеп, ярлы кешене сүнәм дип куркытып тора торган табагач лампалар урынына һәр өйдә, һәр бүлмәдә әллә нинди матур, пөхтә электрик лампалар төнне кичтән аермаслык иттереп яктырталар. Анда бездәге кеби ирләр теләсәләр йомычканы йомыш итеп, хатыннарыны кыйнау, кечкенә генә эшләрне сәбәп итеп, анларны аеру урынына хатыннар үзләрене идарә кылалар. Үз эшләре өчен үзләреннән хатыннар сайлап, үзләренең низакларыны күзләре күрәләр. Анда бездәге кеби муллалар бот күтәреп, һәр нәрсәне инкар кылып, шәригатькә сыймый дип тормыйлар. Анларның мәдрәсәләре бездәге кеби чүплек башында чүплек оясы кеби булмаенча, безнең падишаһларымызның сарайлары кеби зиннәтле, пөхтә, зур эшләтелгәннәр. Анларның падишаһлары төрекнеке кеби йөзәр, меңәр җариялар берлә чормаланып чуалып ятмаенча, гади кеше кеби эш итә, гади кеше кеби мәмләкәтенә хезмәт итә. Хасыйлы, ягъни кыскасы, андагы эшләр һәммәсе мондагының киресе. Чын бездә дә шулай булса, нинди кызык булыр иде. Һәммә кеше рәхәтләнеп яшәр иде. Һәммә кеше әллә нинди кирәкмәгән тамак кайгылары берлә йөдәмәс иде. Бар да эшләр иде, бар да ашар иде. Ник бездә шулай булмаган? Әнә ул гарәпләрдә шулай булган, ник бездә булмаган? Бездә мөселман ич. Ник анларда уку ул кадәр алга киткән дә, бездә наданлык шул кадәр падишаһлык сөргән? Ник бездә шул кадәр зулым, җәбер җәелгән дә, анларда ул беткән? Ник бездә бөтен урамнар хәерче, карак берлә тулган да, анларда ул беткән? Ник бездә хатыннар, җарияләр кеби калган да, анларда падишаһлар булганнар? Буның сәбәбе ни? Тәкъдирдер шул. Ник безгә Ходай шулай тәкъдир иткән, анларга тегеләй? Эй, безгә дә Ходай анларныкыча тәкъдир иткән булсачы. 7 июль 1895 ел. Бүген кара бугдайларны карарга дип кырга чыккан идем. Ни күзем берлә күрим, түбә өстендә бер борай йире кырыенда шайтан таягына ил сарган. Мин әллә ни тапкан кеби йөгерә-йөгерә өйгә кайтып әнигә сөйләдем. Әни бер кешегә дә сөйләмә дип, бик тиз корт тубалыны, битлегене миңа бирде дә, кечкенә генә шәл ябынып, кеше күрми торган йирдән су буйлап кына киттек. Судан кайта торган хатыннар минем тубалымны күреп, абыстай әллә ил таптыңызмы дип әйтергә теләсәләр дә, әни, юк, Миңлекол абзыйларга тубал төзәтергә генә илтәмез. Умартабыз уйнаткалап тора, дип җавап бирә дә кызу-кызу китә иде. Хатыннар әнинең сүзенә ышанмайчарак аптырап калдылар. Менә без авылдан чыгып та киттек. Мин ишемнән табалырмын микән? Урыныны онытмадым микән? Ил үлмәде микән? Фикерләре белән мәшгуль булсам да, канатлы кош кеби очам гына. Менә түбә өстенә менеп җитә башладык. Мин алтын тау тапкан кеби тиремә сыймый барам. Әни дә минем арттан калмаска тырышса да, арыды. Мине еш-еш кызуланма дип туктата башлады. Менә барып йеттек. Менә теге бурай, әнә теге ягы сулы, аның күршесе кара будай. Әнә шайтан таягы һаман сыгылып тора. Китмәгән икән. Менә мин хәзер барып та йиттем. Әнине көтеп торам. Әни илне күргәч, аның зурлыгына исе китеп, тирә-ягына бисмилла әйтеп, күз тимәсен дип төкерде. Үзенең битләреннән кызыл тир чыкканга,
акыртын гына утырып хәл җыярга тотынды. Мин шул вакыт тубалларны хәзерләдем. Ул битлек киеп, кулларына бияләйләр киеп, җыярга хәзерләнде. Минем өчен битлек булмаганга, казакием берлә томаланып кына әнигә ярдәм итә башладым. Менә әни бисмилла әйтеп, әвәлге чүмечне алып сусты. Кортлар бердән кузгалып китеп уылдый башладылар. Ул тагы берне салды, тегеләрнең уылдаулары тагы куәтләнде. Шайтан таягында калганнары казан кеби кайнарга башладылар. Тубалга кергәннәре тагы 40 төсле музыка уйный башладылар. Чүмечтән очып киткәннәре әнинең башы, минем башым тугрысында әйләнеп-әйләнеп җырларга тотындылар. Шул арада берсе быж иттереп килеп, минем борынымның очына утырды. Мин төшерергә өлгерә алмадым. Борыныма бик очлы, бик ачы угыны тыкты. Мин кинәттән сикереп китеп кортларны куркыттым. Анлар тагы тавышлырак җырлый, тагы безнең башлар өстендә күбрәк әйләнә башладылар. Әни кызу-кызу тубалга сала башлады. Әни салган саен тубалда гөрләү куәтләнә башлады. Шайтан таягыннан корт шактый кимеде. Аның сыгылып яткан бер ботагы бераз башында күтәрде. Кортлар үзләреннән үзләре дә күпердән чыга торган хайван кеби тубалга таба керә башладылар. Әни, анасы керде, хәзер бетерәмез дияргә өлгерә алмады, әллә кайдан арба тавышы ишетелә башлады. Һәм дә бик тиз безнең тугрыга килеп йетеп, ил тапканнар, уртак дигән тавышлар ишетелә башлады. Мин ул тарафка әйләнеп карап, ямь-яшел чапкан печән өстенә ат тотып утырган бер ир, ак эшләпәләр, кызыл күлмәкләр киеп утырган ике хатынны күрергә өлгерә алмадым. Анлар бары да бердән атларыннан сикереп төшеп, уртак дип йөгереп килә башладылар. Һәм дә әни янына килеп, җыю мөштәрәк, ягъни уртак булып, биләү дә мөштәрәк булсын өчен, куллары берлә берәр корт салган төсле кылана башладылар. Ирләре салым дигәндә, маңлайыны бер корт чагудан кулы берлә нишләгәнене белмәенчә, тубалның эченә бөтен кулыны тыкты. Кортлар бердән дулый башладылар. Бер минутта әнинең бөтен башы өсте корт белән тулды. Бик зур тавыш күтәрелде. Теге мужик вә хатыннар кулларыны селки-селки кортлардан кача башладылар. Әни тубалны ябарга өлгермәде, бөтен корт чыгып бетте. Анлар югарыда тагы әйләнеп-әйләнеп җырларга тотындылар, һәм бер-ике әйләнгәннән соң урманга таба ага башладылар. Теге мужиклар үзләренең ни кылганлыкларыны хәзер белсәләр дә, калган-пыскан кортлар анларны куып-куып йөгертеп чакканга, анлар акырып-бакырып йөрергә тотындылар. Атлары илгәрерәк тик торса да, берничә корт барып чаккач та, ул да сикерә-сикерә чабып, арба артыны чыгарып, юл буйлап авылга таба китте. Мин алтын тау югалткан кеше кеби, ил артыннан бераз чапсам да, күземнән югалгач әни янына кайттым. Әнинең битләре, маңлайы тирләп пешеп беткән. Куллары да корт угы берлә шешенеп беткән иде. Йөзенә дә әллә никадәр ачу киле төсе чыккан иде. Теге мужиклар, хатыннар һәммәсе дә безгә күренмәс өчен арбаларыны калдырып, ашлыклар арасыннан киткәннәр иде. Без әни берлә бераз карашып торганнан соң, әни, каһәр сукканнар, нинди зур илне әрәм иттеләр диде дә торып кайта башлады. Миңа бу юлы буш тубал, буш битлекне күтәреп кайту бердән авыр, икенчедән оят төсле тоелды. Кеше күрсә, илеңез кая дияр кеби булды. Курка-курка, яшеренә генә буш тубалны күтәреп өйгә кайттык. 9 июль 1895 ел. Тагы эш йитә, тагы җәй үтә. Мин тагы җәйдән бер файда итә алмаенча калдым. Кичләрен, иртәләрен бөтен авыл чалгы кайрау тавышы берлә яңгырый. Чалгылар хәзерләнәләр. Кызлар кызу-кызу киндерәләренә агартып бетереп, тукмаклап сандыкларга җыеп, янмый торган балчык келәтләргә кертеп куярга ашыгалар. Яшь киленнәр, кызлар урак печән өчен яңа эшләпәләр бастыралар, искеләрне буяталар. Аркаларына тагар өчен сач такмаларыны яңадан тезәләр. Кулларга җиңсәләр тегәләр, хәзерләнәләр. Елында бер килә торган зур эш бәйрәменә хәзерләнәләр. Озак үтмәй печәнгә төшәрләр,
аның артыннан уракка, аның артыннан орлык йитәр, аның артыннан тагы урак. Авыл халкы тәмам 40 кешесе булып китеп, өйләренә ашарга эчәргә генә кайтырлар. Авылларда бөкре картлар, чебеш ашатырга калган карчыклар, өй сакларга калган балаларга башка безнең кеби эшсез халык кына калыр. Ул вакытта эшләргә теләсәң дә бер эш эшли алмассың. Шуның өчен, бу елны ичмасам әрәм итмәс өчен, мәдрәсәгә баргач башка шәкертләр арасында сөйләргә минем дә сүзем булсын өчен кызларга хат язарга кирәк. Кичә бик озак кемгә язарганы ойладым. Күрше кызы Сәгыйдә бик матур булмаса да, анда кереп чыгып йөрү уңай булганга, аңар язмакчы булдым. Ләкин ул язу таныймы? Анысыны белмим. Ни дип языйм? Мужик егетләренеке төсле иттереп, читләренне чуарлап бәйтләр язарга миңа килешми. Шәкерт шәрәк иттереп, гарәпчә кушып язсаң аңламас. Үземнән бер төрле иттереп языйм ахрысы. Җаным Сәгыйдә, мин сине сөям. Инде нәрсә язарга? Каушыйк җаным. Тагы нәрсә? Гышык тоту Йосыф Зөләйхадан калган. Бу килешеп бетми. Я тагы нәрсә? Мине яндырма. Шул гынамы? Укып карадым, бердән бик аз була. Икенчедән бер дә аңлашылмый. Бу ярамый. Зуррак кагазьгә һәйбәтләп язарга кирәк. Алтын бармагым, көмеш тырнагым дип язсаң, тагы матур төсле күренми. Сезгә газизел вөҗүд вә кәсирел суҗуд, ягъни газиз булган һәм күп сәҗдә кылган дип башласаң, әтигә, әнигә язган хат төсле була. Юк, берсе дә ярамый, яңадан язам. Җаным Сәгыйдә, сиңа бик шук-шук сәлам бәгъдендә сүзем шулдыр. Инде нәрсә языйм? Сине сөям, тагы. Сөю берлә эш бетми бит, миңа тегесе кирәк. Каушыйк җаным Сәгыйдә, син кая ятасың? Бусы килешмәс. Минем ни эшем бар кая ятуында? Шулай бетерим ахрысы. Үзе дә белә инде. Сине сөйгүче, укып чыккач бу хатны да яратмадым. Ни булса булсын, максуд хат язу бит. Шуны ебәрәм. Ләкин ничек ебәрим? Бер бала аркылы ебәрергә баласы юк. Тагы ул балага ышанырга ярыймы? Карчыклар аша ебәрергә, ул карчыкны кайдан табасың? Үзем бирергә кирәк. Таптым. Мәчеләренең муенына бәйләп ебәрергә кирәк. Ләкин аны әллә кем алса, ул вакыт нишләрсең? Юк. Әвәл йортларына чыкканны саклап торырга кирәк тә, ташка тереп ыргытырга кирәк. Хәзер пешенлектән аның чыкканыны саклап торырга киттем. 10 июль 1895 ел. Өч көн бер бойдан саклап торып туеп беттем. Һич тугры китерә алмадым. Яисә чыкмый иде, яисә чыкса да кеше берлә була иде. Менә бүген тегүне алып безнең пешәнлеккә каршы ышыкка чыгып утырды. Мин әллә кайчаннан бирле карап торам. Мин аның шул тулы битләрене, шул кызыл авызыны үбәрменмени? Аның шул йомшак куллары берлә кочаклашырмынмени? Ыргытам. Ләкин ул хатны алмаса, нишләрмен? Яки әнигә бирсә, ай, илгәре үзе язса шәп булыр иде соң. Туктале, читәнне азрак шытырдатыйм. Ишетми. Тагы. Кара, ишетте. Күзе берлә эзли. Ташлыйммы? Юк, куркыныч. Ул шул читән шытырдагач үзе килсә иде. Юк, килми. Тукта, тагы бер шытырдатыйм әле. Һаман эзли, үзе килми. Ыргытыйм. Хәзер кеше юк. Күңел курка, кул бармый. Йөрәк леп-леп сикерә. Ыргытыйммы? Юк, булмый. Ник булмасын? Ул кыз түгелмени? Аның егетләр белән йөрисе килмимени? Килә. Алай булса, ник үзе миңа хат язмый? Я, ярар. Фәлсәфә сатар вакыт түгел, ыргытам. Уф. Тагы кулым үземнең әмеремне тутырмады. Тагы ыргыта алмадым. Менә инде Сәгыйдәнең әнисе дә чыкты. Инде ни була? Әнә Сәгыйдә әнисе белән көлеп сөйләшә. Миннән көлә торгандыр. Миннәндер. Я, менә әнигә әйтерләр. Китим тизрәк. 14 июль 1895 ел. Гаяз Исхакый. Тормышмы бу?
Йокыдан иртә тору сәбәпле, йир күрсәтергә барганда мин башымны җыя алмасам да, кайтырга чыкканда кәеф тәмам ачылып беткән иде. Йирнең кырыеннан чыгып килә торган зур кызыл кояшның шул чык юешлегеннән котылыр өчен кеби, тырышып-тырмашып өсткә чыга баруыны карый-карый, атны авылга таба борып кайта башладым. Кырга уракчылар килеп беткәнгә, юл буп-буш булса да, бөтен йир тулы халык иде. Бөтен юл буенча озын арканнар берлә бәйләнгән атлар, киләсе көннең эсселегенә кадәр тамакны туйдырып калыйк дигән кеби, шатыр-шатыр ашыйлар иде. Арбалар янындагы көлтәләрдән ясалган куышларда лагун-лагун сулар, тырыс-тырыс катыклар, зур-зур икмәкләр уракчыларның сусауларыны кайтарыр, тамакларыны туйдырыр өчен хәзерләнгән иде. Өч аякларда кечкенә генә балалар, киләчәктәге елларда шул аталары, аналары, агалары кеби күш-күш урак урыр өчен мыш-мыш йоклап хәзерләнәләр. Шул саф һавада әллә ничә төрле саф чәчәкләр исене иснәп, киләчәк хезмәтләргә көч җыялар иде. Йирләрнең эшләрендә хатын-кызлар, ирләр, егетләр алын-алын алып игеннең уңганлыгына шатлана-шатлана кеби иштереп уралар иде. Егетләрнең калын беләкләренә тамат ябыштырган ак җиңсәләр, кулларында үткен ураклар, осташ сугышчының кулындагы кылыч кеби тиз-тиз селкенеп, күз ачып күз йомганчы артларында зур-зур көлтәләр калдыралар. Атлаган саен шул иген гаскәрене җиңә-җиңә алга таба баралар иде. Кызларның, хатыннарның алъяпма бавы берлә нечкәләнгән билләре өстеннән язгы аксу кеби агып төшкән озын частакмалары, анларның ике кырыеннан озын-озын итеп, шуның кара ярлары якалары кеби томырап караланып, йылан кеби түгәрәкләнеп сузылып яткан сач толымнары, анларның кулларындагы нечкә үткен уракның селкенүе берлә селкенеп, кояшка каршы йылтыр-йылтыр уйныйлар. Аңарга каршы шул куе, озын, тулы башаклы арышларны үстергән өчен үзләренең рәхмәтләренә җибәрәләр. Аңарга башларыны иеп-иеп дустлык сәламе сөйлиләр иде. Һәр кешенең кулында чаш-чош итә торган ураклар да үзләренең йылтыраулары берлә бу тәңкәләрнең рәхмәтләренә, тәбрикләренә катнашалар иде. Кыр тургайлары, кырдагы әллә ничә йөз төрле кошлар, кортлар, күбәләкләр дә кешеләрнең фикерләренә бүлешәләр. Анлар да шул игенне уңдырган кояшка үзләренең шатлыкларыны, сөенүләренә мең төрле авазларыннан мең төрле аваз чыгарып сайрыйлар. Шул кояшның олуглык җырыны җырлыйлар иде. Бөтен кыр эшли иде. Бөтен кыр шул эшнең барлыгына шатлана, шул эшнең бәйрәмене итә иде. Кай тарафына карасаң да шул сач такмалар, ураклар йылтыравы берлә кошлар сайравы күрелә. Кай тарафына баксаң да бөтен кешеләрнең эшкә чумганлыклары, шул эшнең күплегеннән шатлана-шатлана эшләүләре, шул эшнең бәйрәменә тагы эш берлә бәйрәм итешкәннәре хис ителә иде. Бу эш диңгезендә, эшчеләр тулкыны арасында атымны акыртын гына атлатып бара торган эшсез мин дә шул эшчеләрнең бәйрәмендә үземнең шунларның матур эш бәйрәмнәрендә йөрергә хакым юклыгыны уйлап, мине сизмәсеннәр дигән кеби, урланып кына акыртын гына китсәм дә, күңелемнән һаман үземне үзем гаепли идем. Үземне үзем әрәмтамак дип исемли идем. Шул кадәр күп эш бар вакытта, шул кадәр эшнең кадере зур вакытта, үземнең эшләмәвемне хаклы ясар өчен бөтен башымнан әллә никадәр дәлилләр эзләсәм дә таба алмыйм. Шул уйларда тирәнләнгән саен үземне үзем шелтәли бара идем. Һәммә халык эш эшләгәндә, һәммә халык табигатьнең биргән байлыкларыны күбәйтергә тырышканда, һәммә халык бөтен бәни бәшәрнең киләчәге өчен икмәк хәзерләгәндә, ничек бер эш эшләми торырга кирәк? Ничек шул хезмәткә катышмаенча, шул хезмәтнең йимешләреннән файдаланырга кирәк? Колагыма ишетелгән бала тавышы мине фикеремнән чөерде. Мин тавыш тарафына карый башладым. Бер баланың әнисенең эре куллары өстендә сыгылып-сыгылып, суырып-суырып имчәк имүене, анасының да шул баласының имчәк имүенә карап ләззәтләнүене күреп, мин дә шатландым. Им бала, им, имдекең сөтләрне түләргә уйласаң, имдекең сөтләрдән булган куәтне шул киң кырларда, шул бетмәс-төкәнмәс эшләргә тотарга уйлап им бала, им,
Анаң кеби таза, нык, матур, эш сөя торган кызлар, атаң кеби эштән арымый, байлык ясый, байлык җыя торган угыллар тугдырыр өчен, анларны үстерер өчен, анлар берлә шул киң кырларда, шул эш диңгезендә колачлап йөзәр өчен им бала, им. Шул кырларны гөл бакчаларына әверер өчен, шул кырларны алтын таулар ясар өчен, белем өйрәнергә, зиһен ачарга көч ясар өчен им. Имез, ана, имез. Эш арасында туган, эш арасында үскән, эш өчен яратылган балаңны имез. Имез, ана, имез. Балаңның әрәмтамак булмаенча, эшче булачагына ышанып, аның эшләячәк куллары, эшкә йөрячәк аяклары, эшне уйлаячак башлары үссен өчен имез. Имез, ана, имез. Син үзеңнең имчәгеңнән аккан халал сөтләрең берлә эш эшләп тамак туйдырачак. Эш эшләп әллә никадәр әрәмтамакларның корсакларыны туйдырачак балаңны имез. Шул баланың әрәмтамак булмавына шатлана, бәйрәм ясый имез. Имез, ана, имез. Шул матур көннәрдә, шул иген диңгезендә, шул мең төрле кошлар, кортлар шатлана сайраганда син дә, эшче ана, балаңны сөя имез. Син дә, ана, шул матурлыкка аналык мәхәббәтен дә кушып, шул бәйрәмнең тулмаган йирене тутыр. Яшә эшче ана, яшә эшче бала. Бөтен дөньяның кыйммәте, бөтен дөньяның сәгадәте синең эшлекле кулыңда икәнлегене бел дә яшә. Яшә. 21 июль 1895 ел. Урак бетте. Халык бер яктан бик кызу көлтә ташый, икенче яктан ырлык суга. Җәй көне бушсызлыктан моңаеп тора торган ындырлар хәзер җанланды. Кара токлар янына өем кечкенә чүмәләләр өелә. Ындырның кырыларына бик матур иттереп очландырып бетерелгән кибәннәр куела башлады. Хатыннар, кызлар ындырга кайттылар. Анлар кояшта пешкән, кызарган битләреннән тирләр агызып, уҗым өчен ырлыклар суга башладылар. Зуррак ындырларда дибет итеп көйләтеп, алты берлә сукканның тавышы бөтен ындырдагыларга музыка кеби тәэсир итә башлады. Авылның бөтен тормышы, кайгысы, шатлыгы, өмете ындырга күчте. Шундагы чүмәләләрдә, шундагы кибәннәрдә, шундагы сары ука кеби сузылып яткан салам өемнәрендә, шундагы кап-кара ындыр табагының уртасында өелгән кибәкләрендә, борыкларында, бунларның меңәр өметләре саклана. Бунларның меңәр төрле планнары яшеренә башлады. Бу ел кызлар шул озын, авыр эшләр бетеп, бөтен эш кырдан кереп, көзге моңлы яңмурлы озын төнле көннәрдә үзләренең халал хезмәтләреннән булган ашлыклардан көзге вак ягъмурның йоклатасы килә торган тавыш берлә акыртын гына салам башлы келәткә явып торган вакытында үзләре сөйгән, үзләре кеби эштән ныгыган кияүләре берлә ашап сыйланып, анларның кочакларында ятасыларыны уйлыйлар иде. Егетләр эшләр беткәч, каз йылкыр вакытлар җиткәч, Алла кушып, солдаттан да котылып кайткач, шул ашлыкларны сатканнан алган акчага бикәчләренә күлмәкләр, читек кәүшләр, балдызларына сабыннар, иннекләр, каен энләренә пәкеләр, конфетлар алып кайтып, мылтыклар атып, скрипкәләр уйнатып, кияү булып кыз катына кергә уйлыйлар иде. Йорт хуҗалары эшләр бетеп, ашлыклар сугылып келәткә кереп, кызу җыела торган казна бирелеп беткәч, шәһәргә барып яңа сабан алырга, кара атка яңа збруй алырга, угылны, кызны өйләндерсәк нитсәк кирәк булыр дип, тимер ход алырга уйлыйлар иде. Киленнәр эшләр беткәч, тавыклар йомырка салудан туктагач, бәрәңгеләр алынып беткәч, казлар, үрдәкләр су буеннан җыелып алынгач, курыккан кеби генә җылыта торган, көзге җылы кояшлы көннәрдә яшел уҗым араларыннан үтә торган юллардан кашка алашаны җигеп, арбага кызыл ястыкны салып, күчтәнәчкә төче ачы күмәчләр пешереп, сандык төпләреннән алган, бикәч вакытта китерелгән читекләрне киеп, ире берлә әниләренә кунакка барырга, анда 3-4 көн кунак булып, һәр иртәне мунча кереп, карындаш кабилә, дуст ишкә ашка барып йөрүне уйлыйлар иде. Яшүсмер балалар шул ашлыкларны эшләп бетергәч, әтисе берлә базарга баргач, үзенә матур кара казаки,
Кара чалбарлык алдыруны, шунларны киеп мәктәп ачылгач та букчага тыгып барыр өчен яңа китаплар, кызыл яза торган карандашлар, карандаш очлый торган пәкеләр алуны шатлана-шатлана уйлыйлар иде. Бунларның һәммәсенең дә уйлары дөрест иде. Һәммәсенең дә шул теләгәннәренә булдырырга, үзләре аңлаганча кәефләнергә хаклары бар иде. Чөнки бунлар әрәмтамак түгелләр иде. 29 июль 1895 ел. Безнең дә эшләр бетте. Миңа мәдрәсәгә китәргә вакыт йитте. Әниләр күлмәк ыштаннар тегәләр, миңа чәкчәкләр, майлар, баллар хәзерлиләр. Әти дә төрлечә уйлап, миңа күпме акча бирелгәнлегенең очына чыга алмый. Үзем дә күпме акча барлыгыны, җәй буе күпме җыелдыгыны хисапладым. Баргач ук һәйбәт трико казаки берлә чалбар тектерәм. Сәгать алсаң да яхшы булыр иде, ләкин акча йитеп бетмәс. Берәр атнадан китәм. Мәдрәсәгә барасы килсә дә, әллә нигә авылдан да китәсе килми. Әллә нинди хис шунда үземне бәйләп тота. Мәдрәсәдә бик кызык була инде. Бөтен шәрикләр җыелалар. Һәммәсе әллә никадәр яңа хәбәр китерәләр. Әллә никадәр шатлык була. Мин әүвәле харчевняга барып төшеп, хәзрәт берлә күрешеп килеп, харчевняда 1-2 көн торып, дуст-ишләрне, шәрикләрне харчевняга алып килеп, пәрәмәч сумса берлә сыйлап кына барып керәм. Кызык була. 20 сентябрь 1895 ел. Бүген китәм. Әйберләрем һәммәсе җыелган. Китаплар, күлмәк-ыштаннар, күчтәнәчләр һәммәсе дә букчаларга тыгылган. Торырга дигән 25 сум берлә әти казакилар алырсын дип биргән 10 сум берлә үземнең җәйли җыйган 8 сум 38 тиендә кәгазьгә алыштырылып, китаплар эченә куелган. Тагы киләсе җәйгә кайтырга булып китәм. Кыш буе белмим, нинди үзгәрүләр булыр. Җәй буе берни булмады. Нә кызлар берлә йөрдем, нә башка бер эш эшләдем. Хәер, теге төрек тарихыны, теге китапны 5-6 кат укып чыктым. Баргач та тагы шундый китаплар укырга кирәк әле. Китүне уйлагач, күңелләр йомшарып китә, елыйсы килә. Киткәндә еламасам ярар иде. Бүген иртүк мунчага кереп, яңа күлмәкләр киенеп чыктым. Әни минем чыгуыма кыймаклар пешереп, бал берлә чәй хәзерләгән иде. Бик тәмле иттереп эчтем. Әни миңа хәзер кунак иттереп карый. Минем берлә сөйләшкәндә яшь чыкмасын дип көчләнеп кенә сөйли. Хәзер малай ат җигеп маташа. Әти аштан кайткач китәм. Хуш, авыл. Хуш миңа кызларыңнан бер файда бирмәгән. Минем эчемне генә пешергән авыл кызлары. Хуш иген тулы ындырлар. Хуш җырлый торган тавыклар. Хуш кичке авылдагы тынычлык. Хуш авылның моң кайгысыз тормышы. Хуш авылның майлы бәлешләре, тәмле итләре. Хуш яшьтәш егетләр. Хуш урамда туңып, уйнап йөри торган балалар. Хуш бу елгы җәем. Хуш мәңгелеккә кайтмый торган бу елгы гомерем. Һәммәсе хуш. 1 октябрь 1895 ел. Пароходта бару миңа һәр вакыт үземнең бик күп кимчелекләремне хәтеремә төшерә. Әллә нинди үземнән үзем риза түгеллек хисләрне уяндыра. Менә хәзер бөтен пароход тулы кеше арасында мин ялгыз барам. Танышым юк, дустым юк, ишем юк. Башкалар ду килеп шаулашып, шатланышып барганда мин моңаеп барам. Менә минем берлә кергән укучы рус егете кергәндә ялгыз булса да 3-4 сәгать булмады, шундагы никадәр ирләр, кызлар берлә танышып алды. Шунлар берлә гомер буе дуст кеби йөри. Мин һаман тик торам. Татарлар берлә танышып, бергә барырга мөмкин. Ләкин анлардан ни файда итәсең? Анлар һәммәсе үз эшендә. Берсе сатуыны сөйли, берсе алуыны. Миңа бунларның берсе дә сөт тә бирми, май да бирми. Руслар берлә катышып китәргә тел юк. Тел белсәң, менә шул марҗалар берлә рәхәтләнеп сөйләшеп йөрер идең бит. Менә кара, шул студент берлә шул марҗа кызы никадәр сөйләштеләр, белмим, никадәр тирән таныштылар. Әнә шул ябык сары хатын берлә теге сары төймәле рус
кайчаннан бирле бергә йөриләр, кайчаннан бирле аерылыша алмаган кеби сөйләшәләр. Әнә тагы теге кечкенә генә кызлар берлә кечкенә генә рус малайлары нинди кызык иттереп уйнап йөриләр. Әнә тагы теге бармагы саен алтын йөзек кигән, корзинасына әллә никадәр ашамак-эчмәк әйбере төягән марҗа берлә танышкан таза егет аерылмас дуст кеби бергә ашап, бергә эчеп, кичләрне пароход өстендә бергә үткәрәләр. Әнә тагы бүтәннәр, мин һаман ялгыз. Әллә мин так туганмы? 3 октябрь 1895 ел. Я Рабби, Казан никадәр зур, никадәр матур. Бу кадәр халык кайдан җыелган? Бу кадәр мал кайдан килгән? Бер устиясендә генә әллә ничә мең кеше бар. Бер устиясендә генә әллә ничә мең, бәлки 100 меңнәр кешегә ашарга эчәргә җитәрлек ашамак-эчмәк, 100 мең кешегә сыйланырга җитәрлек тәмле нәрсәләр бар. Бундагы карбызлар, кавыннар, йөземнәр, дүләләр, айвалар, оливалар әллә ничә авылның игененнән артык, әллә ничә авылның бәрәңгесеннән артык. Кем шул кадәр тәмле нәрсәләрне ашый? Каян бу кадәр тәмле нәрсәләргә акча җитә? Бу кадәр көтү эшчеләр ашыгып, пароходка ташый торган маллар кая китәләр? Бунларны нишлиләр? Имут иелеп куелган тиреләрне нишләтәләр? Биек таулар кеби иелеп куелган шикәр мишкәләре кая китәләр? Белмим. Шул нәрсәләрне күргәч тә, минем күңелем тиз-тиз Казанга барып җитәргә ашыга. Менә мине ямщик алып бара. Әнә хан мәсҗиде манарасы күренә, әнә башка мәсҗидләр. Мин бөтен эчем күңелем берлән тизрәк шул Казанга барып керәсем килә. Бөтен ихласым берлә шул Казанның киң, зур урамнарында йөрисем килә. Мин шул Казанга килеп җитүемә шатлыгымнан тиремә сыймаенча ярылырга җитешәм. Менә Казанга кердек. Кара, нинди матур кыз. Пөхтә киенгән дә нинди матур атлап бара. Менә бу егетне кара. Ут сүндерергә ашыккан кеби әллә кая ашыга. Кара, бу хатын ничек тирә-ягына карый, әллә кемне көтә бара. Шунлар һәммәсе дә нинди бәхетле, нинди. Шунлар бит һәммәсе дә шул Казанда торалар. Шул Казанның матур урамнарында, матур бакчаларында йөриләр. Шунлар бит һәммәсе дә шул әле гайре ниһая кавыннар, карбызлар, алмаларны ашыйлар. Һәммәсе бәхетле. Менә Харчевняга килеп йеттем. Мин дә Казан кешесе булдым. Мин дә бәхетле. 5 ноябрь 1895 ел. Мәдрәсәгә килгәнгә бер атна үтсә дә, һаман әле сабак башлаган юк. Көн дә шәкерт килә, көн дә иске иптәшләрдән берсе килеп, әллә ничә айлар аерым үткәргән хәлләрне сөйләшәмез. Һәммәсе кап-кара булып кояшка пешеп, тазарып, зурайып, ирләнеп киләләр. Кайсыларының киткән вакытта шып-шыма мыеклары яңа гына бөркеп чыккан җоннар берлә бизәлгән була. Һәммәсендә дә әллә никадәр гайрәт, әллә никадәр куәт, әллә никадәр дәрт. Барсы да бу елны аерым бер ел ясап, әллә никадәр укырга, әллә никадәр алга китәргә, әллә никадәр үзгәрергә уйлыйлар. Һәр көнне кич берлә бер иптәшнең өеннән алып килгән күчтәнәчләре белән сыйланамыз. Чәй эчәмез, уйныймыз, көлешәмез, җырлыймыз, бәйрәм итәмез. Казанда калганнарда да бу ел бер үзгәлек бар. Барсы да кеби җәй буе русча укыганнар. Кайсылары хәзер дә русчаны туктатмаганнар. Кайсылары җәйләрдә рус кызлары берлә танышканнар. Кайсылары мөселман кызлары берлә дә дуслашканнар. Кайсылары мәкәрҗә өстләрендәге вакытларында буш үткәрмәгәннәр. Кыскасы гына торганнар, яшәгәннәр. Минем кеби лыгырдык булып, бер эш эшли алмаенча вакыт үткәрмәгәннәр. 13 октябрь 1895 ел. Кояш әллә нинди. Инде сезне җылыта аптырадым, арыдым дигән кеби, зәгыйф кенә нурларыны чәчеп, акыртын гына тирә-ягыны җылыта, йомшак кына итеп яктылыгыны тутыра. Ул инде җәйге көн кеби
башларыңнан миләреңне эретеп чыгарырлык булып мәрхәмәтсез кылынмый. Аның хәзер шәфкатьле нуры мәрхәмәтле. Ул киң Кабан күле өстендә дә, элгәреге кеби ялтыр-йолтыр иттереп, яшь батырның кылычыны уйнатуы кеби кылынмый. Аны да кызганган кеби, аны да киләчәк суыкларга чыдарга димләгән кеби, үзенең йомшак җылысы берлә кочаклап, елмая-елмая гына бәхилләшә, саубуллаша. Ул хәзер илгәре кеби агачларның яфракларын да, анларның матурлыгына көнләп кыздырып корыттырырга теләми. Ул анларның соры йөзләренә көлемсерәп карый, анларга дустлык галәмәте күрсәтә. Һава да бүген тып-тын. Әллә никадәр очып йөри торган үрмәкүч ипләре елдән дә, эсседән дә курыкмаенча әллә кая таба китәләр. Иске коймалар янындагы кызыл-кызыл тараканнар да бик һаваланып кына кояшның җылысында рәхәтләнәләр, туйлар ясыйлар. Бөтен һава әллә нинди алма, кавын, карбыз, кабак исе берлә тулган. Өйләрдән әллә нинди туклык исе чыга. Кешеләрнең йөзләрендә эшлеклелек балкый. Без бөтен иптәшләр берлә сөйләшә-серләшә туеп беткәнгә укырга башлыймыз. Бүген беренче мәртәбә хәзрәт дәрескә керә. Әнә эслиләр. Хәзрәт керде. 20 октябрь 1895 ел. Дәресләр бик шәп китте. Бик кызу укыймыз. Бер-ике атнадан мөназарәгә йөрергә вакыт итә. Мин хәзер тәрҗеман газетасы укый башладым. Кызык, дөньяда әллә ниләр бар. Әллә кая бер Мәхди чыккан. Әллә кая агачтан кагаз ясыйлар икән. Америка дигән җирдә 27шәр катлы өйләр салалар икән. Ничек салалар? Кафир шул. Намазы укыган, рузасы тоткан. Эше дә шул, шунларны уйлап тору гына. 15 ноябрь 1895 ел. 26 бүлек. Дуңгызлар, шул ишан малайлары, һәммә җирдә эчеп йөрүдән бүтәнгә ярамыйлар. Теге башкорт ишанының угылы да мәдрәсәнең исемене сатып эчеп йөри икән. Кирәгене бирдек. 2 көн исереп кайтканны көтеп торып, авызыны иснәп бик пешерергә теләсәк тә, тугры китереп булмаган иде. Бүген юри артыннан китеп, бөтен фәхишханәләрне эзләдек, таба алмадык. Ул фәхишханә гаҗәп икән. Минем беренче керүем булганга, дер-дер калтырый кердем. Әгәр шул мәдрәсәнең исемене былчыратучылардан үч алу фикере булмаса иде, һич кирә алмый идем. Ул кызлар, ул хатыннар, һәммәсе безне чормап алып, утырыңыз дип йөдәтә башладылар. Күңелгә әллә нинди хис төште. Бердән тизрәк чыгасы килү, бердән каласы килү. Әлбәттә, әвәлге хис җиңде. Без теге малайны таба алмаенча, бөтен фәхишханәләрне йөреп бетердек. Кич берлә кайткач, капкаларны бикләтеп сакларга тотындык. Кайтты дуңгыз. Бөтен авызы сыра исе берлә тулган. Аның өстенә тагын кәнәфер кадагы ашаган булган. Үзенең дә кирәгене бирдек. Бөтен авызы борыны кан булды. Шулай кирәк ул. Сабак укымаенча мәдрәсә исемене сатып йөрүче малайларны. Сабак булыр. 13 гыйнвар 1896 ел. Кыш үтеп бара. Мин бер мәртәбәдә яза алмадым. Чөнки язылачак нәрсә булмады. Бу кыш былтыргыга караганда да мәгънәсез үтте. Моназарәләр азайды, һәммә җирдә аның базары төште диләр. Мантыйкка тырышучылар кимеде. Мин дә былтыргы кеби тырышмадым. Әллә нәрсә күңел бунлардан бер нәрсә чыгарыр төсле тормый. Я инде гыйлем мәсьәләсе берлә уграш, ягъни очрашу имеш. Үзең надан бул да гыйлемнең хакыйкате ни идекене бел имеш. Тагы ул гына йитмәгән. Ваҗиб ил-вуҗудның гыйлме нинди, ничек имеш. Мин кайдан белим? Ул мөназаралар кылышып беленә торган эшмени. Вакыйды тагы әллә кайчан үлеп беткән, сөякләре көлгә әйләнгән рәвафизлар, ягъни динсезләр берлә мөназара кылыш. Шигыләр берлә Хәзрәти Әбүбәкер хәлифә булырга тиеш идеме? Хәзрәти Галиме хакында шәм яндырып кычкырыш имеш. Тарихтан Хәзрәти Әбүбәкернең хәлифә булганлыгыны беләм. Хәзрәти Галигә хәлифәлек тиешлегене белмим. Ул булса фәлән булыр иде, төгән булыр иде, ул хак хәлифә дигән сүзләргә тагы
Бәлки булыр иде, бәлки булмас иде дип җавап бирми ни хәлем бар. Тагы, һич башында гакылы бар кеше шулай дими нишләсен? Ни дип мин хәзер 1300 ел моннан элек булган вакыйга өчен башымны ватып кычкырышып торыйм? Ихлас кайтты. Ул арада кулга төшкән вак-тыя китапларны укып маташам. Әле менә Рәдде Нусаридан, ягъни христиан динен кире кагудан бер китап төште. Кызык. Менә безгә белергә кирәк булса, шуны белергә кирәк. Рәвафизләр терелеп кайтмаслар. Христианнар күз алдымызда басып торалар. 18 март 1896 ел. Яз булды, көннәр җылынды. Мәдрәсәнең һавасы искиткеч бозылды. Иртә торганда башның эченә кургашын эритеп тутырган кеби булып, башны күтәреп булмый. Укыйсы килми, сөйлисе килми, ырышышасы гына килә. Шуның өчен мин хәзер өйлә намазы укыгач та чәй эчеп йөрергә чыгып китәм. Урамнар былчырак булса да, һава бик матур булганга рәхәтләнеп йөрим. Хәзер урамдагы халыкның төсе бөтенләй башка. Һәммәсендә әллә нинди шатлык әсәрләре бар. Һәммәсе дә шул озын салкын кыштан туеп, матур җәйнең якынлашуына сөенәләр кеби күренә. Урамнарда, крепость артларында әллә никадәр мөселман хатын-кызы. Араларында нинди матурлары бар. Безгә дә кайчан гына шул хатыннар берлә дуслашырга түгел, сөйләшергә генә дә насыйп булыр икән. Зур урамнар бүген ис китәрлек. Ул марҗа, кайдан бу кадәр җыелган? Кайдан бу кадәр матур пөхтә, бай киемнәр тапканнар? Ничек бунлар бу кадәр бай була? Әнә студентларыны кара. Анлар да нинди киенгән. Без дә шунлар кеби студент. Ник соң без йөрергә чыга башласак, бөтен мәдрәсә буе берсеннән чалбар, берсеннән бүрек, берсеннән бишмән җыямыз? Ник соң бунлар шул матур кызлар берлә рәхәтләнешеп сөйләшеп йөриләр дә, без анларның артларыннан авыз суымызны гына агызып йөримез? Буның сәбәбе ни? Без кеше түгелмени? 29 март 1896 ел. Русчадан башка бер эш эшләп булмаганга, мин бу ел җәй калып русча укырга карар бирдем. Укыйм. Шул руслар, марҗалар берлә сөйләшерлек булырлык укыйм. Авылга да кайтмыйм, укыйм. 12 май 1896 ел. Гаяз Исхакый. Тормышмы бу? Хәзер без мәдрәсәнең түбән өендә солдаттан калыр өчен аягыны бозып ятучы Салих берлә икәү генә торамыз. Мин Андрейдан аена 3 тәңкә түләп русча укыйм. Ул мескен көндә күп фараз мае берлә аягыны яндыра. Ул 2 атнадан бирле маташа эштән чыкты инде. Әвәлләре көн буе ятып тора иде, аякка баса да алмый иде. Хәзер азрак йөри башлады. Ашау-ичүне әлбәттә мин хәзерлим. Акча азрак булса да, тормыш кызык түгел. Русча бик авыр, аның нәхүе әллә нәрсә, безнең гарәп нәхүенә бер дә охшамый. Мин көненә 2 сәгать укып кайткач, бөтенләй буш. Эш пошканнан бакчаларга чыгып йөрим, Кабан күленә төшеп куенам, ләкин һәммә йирдә бер бушлык табам. Халык берлә шыгырым тулган бакчада мин ялгыз. Бөтен кешенең көлешүе, тавышы күкләргә күтәрелгән вакытларда мин моң. Бөтен кеше үзенчә кәефләнгәндә мин кәефсезлеккә чумам. Минем күңел утырткан бер эшем юк. Күңел сөйгән бер кешем, бер дустым юк. Мин һәр вакыт үз башыма калып, үземнең фаразларым берлә генә яшим. Менә шул бакчада кызлар берлә көлешә-көлешә сөйләшеп йөри торган егетләр кеби йөрисем килә. Агач төпләренә утырып китап укып туйганның соңында янына килеп утырган егет берлә сөйләшә торган ак киемле кыз берлә мин дә сөйләшәсем килә. Ул егеткә таба аның елмаеп карап сөйләгән сүзләрне минем дә ишетәсем килә. Шул сүзләрне сөйләгәндәге аның йөзендәге үзгәрүләрне минем дә укыйсым килә. Әнә шул агач төбендә утырып тора торган 2 татар кызы берлә сөйләшәсем, күрешәсем, дустланасым килә. Ләкин әллә нинди чылбырлар, әллә нинди мин аңламаган богаулар мине
шул кызларга якын ебәрми, анлар берлә мине сөйләштерми, дустлаштырмый. Мин эчемдәге әллә нәрсәнем, әллә нинди куәтне җиңеп, шунлар берлә барып сөйләшә башлый алмыйм. Шулай итеп көн үтә, көн үткән саен минем кәефем китә бара. 17 июнь 1896 ел. Салих терелә төште. Ул хәзер аксап кына йөри. Ул авыруыннан зарар итмәгән. Миннән яшерсә дә аңладым. Ул күрше Садык байларының асраулары берлә мөнәсәбәт башлаган. Бүген мәдрәсәнең коймасы аша төшеп, асрау берлә сөйләшеп кайтты. Күзләре, йөзләре бары да көлә. Мин аның ул асраулар берлә маташып йөрүне яратмаган кеби сөйләсәм дә, ахырдан буның бер көнләү икәнен генә тасдык иттем. Ул минем күңелне дә алыр өченме? Әйдә, сине дә алып барам. Кече атна көнгә тагы хуҗалары дачага китәләр. Бөтен өй бер карчык берлә ике асрауга кала. Карчык сүз дәшми, берсе сиңа булыр диде. Мин илгәре ваклык фәлән төгән дисәм дә, ахырдан риза булдым. Гомердә бер мәртәбә кызлар берлә уйнашырга, сөйләшергә кирәк. Хәзер мин әллә ни көткән кеби җомганы көтәм. Тизрәк килсен дә, мин дә кеше төсле булыйм. Ләкин кызлар берлә ничек сөйләшергә? Анлар бик борып сөйләшергә яраталар диләр. Тырышырмын инде. 21 июнь 1896 ел. Кече атна йитте. Мин юындым, киендем, нишләргә белмәенчә йөрим. Шул эш хәтеремә төшсә, калтырага тотынам. Кич булды, вәгъдә кылынган вакыт йитте. Без Салих берлә чыгып, койма янына килеп йиттек. Салих гади бер эш кеби коймага менеп тә китте. Мин бизгәк тоткан кеше кеби калтырыйм. Я Рабби, нишлим? Сөйләргә телем ачылмый. Салихка тукта, бераз сабыр ит димәкче булам. Булмый. Ничек кызларны күрермен? Ничек сөйләшермен? Бу калтырауны ничек туктатырмын? Коймага мин дә менә башласам да, тәнем калтыраганга егылып төштем. Салих теге яктан тизрәк ди. Бөтен куәтне җыйдым, тагы мендем. Ни күз берлә күрим? Караңгыда Салих янында ике кыз тора. Кызларны күрү минем тагы да калтыравымны арттырды. Мин, бу кызлар берлә безне күрсәләр, хәзрәткә әйтерләр. Хәзрәт күрсә, авылга беленсә, ни кадәр исемсезлек булыр, Алла сакласын дип курка башладым. Ул арада булмады, Салих тизрәк диде. Кызлар минем акыртынлыктан көлә башладылар. Мин кызардым, бүртендем, эчемнән кайнар су акты. Бунлардан ничек үземне мыскыл иттереп торыйм дидем дә, мәдрәсә ягына сикереп төштем. Менә 2 сәгатьтән бирле Салихны көтәм. Ул кайтмый, ул кызлар янында. Мин бунда үземә үзем ачуланып, көеп, янып ятам. Ник мин бер эшне эшләргә вакыт җиткәч кенә эшли алмыйм? Сәбәбе ни? Сәбәбе нәрсә? 26 июнь 1896 ел. Кичә Сафа бутышник кереп, билетларыңыз бармы? Билетсыз кеше тормыймы? Дип сорап, казыйны эзләп йөрде. Ярый әле байларның приказчиклары тугры килеп, билетлы, бары да билетлы. Бездә билетсыз берәү дә тормый. Әле шуны әйтергә йөри идем, Сафа абый. Сезгә закаттан тегелгән читек күптән магазинда эленеп тора. Юлың туры килгәндә кирип чык әле, диде дә, билет мәсьәләсе хәл кылынды. Югыйсә без шүрләгән идек. Шул билетсызлык чыннан да бик мазаны китәрә. Алыр идең, әллә кайларга барып, әллә ниләр кылып йөреп, эштән чыгып бетәргә кирәк. Мәдрәсә бик туйдырды. Ахыры кайтырга кирәк. Аз гына булса да авылда торып, хәл җыярга кирәк. Быел ел буе мәдрәсәдә торып ни файда иттем? Һич. 19 июль 1896 ел. Авылның бөтен урамыннан, өйләреннән, бакчаларыннан, ындырларыннан, кырларыннан көйгән ис килеп тора. Урамнардагы үләннәр дә көлгә әйләнеп, аяк астында шытыр-шытыр ватылалар. Агачларның яфраклары сап-сары булып, сирәклекләре берлә
ботакларыны да яшерә алмаенча, үзләренең зәгыйфьлекләреннән зарланган кеби, үзләренең ямьсезлекләреннән уялган кеби, берсенә берсе бәрелешеп, сөйләшеп, коры кигән тавышлар чыгаралар. Һаваланып кына йөзеп йөри торган казлар, бакыр-бакыр сөйләшеп, моназара кылыша торган үрдәкләр, иртәдән алып кичкә кадәр чыкмый торган, кыенучы балалар берлә гөрли торган су буе да былтыргыча түгел. Көтү-көтү казлар урынында бер-ике канаты йолкынган каз берлә зәгыйфь, авыру каз бәбкәләренең моңлы тавышлары ишетелә. Кыенып чыккач та, тәне кибеп беткәч, суга төшәргә хәзерләнеп торыр өчен, ыштаннарыны кими торган тук, таза, ачык малайлар урынында моң гына, тавышсыз гына 3-4 малай гына уйнашып маташалар. Су да үзенең хуҗасызлыгыннан курыккан кеби, үзенең былтыргы көмеш кеби төсене яшелгә буяган. Үзенең фәкыйрьлегене, үзенең кадере беткәнене күрсәтмәс өчен, ямьсезлегене яшергән хатын кеби, йөзенә бака ефәгеннән ясалган пәрдәләр япкан. Былтыргы матур, җанлы үрдәк каз тавышыны ишетмәгәнгә күңеле моңаеп, җырчы бакаларга урын биргән. Былтыргы яныннан үтеп киткәндә тазалык, исәнлек хис ителә торган өйләр дә үзгәргән. Анларның ватык-ватык тәрәзәләреннән чыга торган яңа икмәк, май, ит исләре, анларның эшләреннән ишетелә торган куәтле умарта гөрләве кеби, көчлелек тавышлары һәммәсе дә беткән. Авылларның кешеләре дә былтыргы кеби таза, былтыргы кеби нык төсле күренмиләр. Анларның хәрәкәтләрендә, анларның эшләрендә әллә нинди бер өметсезлек сизелә. Анларның күз карауларында, сөйләшүләрендә булмады инде, беттек дигән уй тыела. Былтыргы нык, таза, пөхтә киенгән кызлар да быел үзгәргән. Анларның да киемнәре былтыргы кеби үк яңа түгел. Анларның да төсләре былтыргы кеби ачык түгел. Анларның да күңелләре былтыргы кеби көр түгел. Анларның да кияүгә чыгып рәхәтләнеп тору өметләре былтыргы кеби үк көчле түгел. Хайваннар да үзгәргән. Былтыр су кыендырып кайткач, йонының өстендә кояш уйнап йөри торган, сыртлары беленми торган атларның да кабыргалары юлланып саналып тора. Анларның сыртлары да каләм кеби сузылып тора. Былтыр имчәкләреннән сөт ага-ага кайта торган сыерлар да быел ачлыктан зарланган тавышлары берлә бөтен дөньяны шаулаталар. Һаваланып кына көтүнең артыннан гына килә торган, бүген төнлән нинди бакчага урларга барырганы төшенә торган хәйләкәр кәҗәләр дә былтыргы вакырларны бетереп, йөгерә-йөгерә кайтып, калган кычытканнарны ашарга ашыгалар. Ындырлар да үзләренең кечкенә, вак, чалыш-чалыш куелган чүмәләләре берлә кеше күзенә күренергә оялган кеби моң гына торалар. Кырлар да яу үткән кеби кап-кара булып, шул бәхетсез, җансыз авылны үзләренең каралыклары берлә кочаклап алып, анларны киләсе өметләреннән дә мәхрүм итәләр. Урамнарда уйный торган бала тавышы, кичләрен җырлый торган егетләр тавышы да әллә кая киткән. Беткән, һәммәсе тынган. Һәммәсе моңайган. Бөтен авыл тын, бөтен авыл моң. 10 август 1896 ел. Тагы көз, тагы мин мәдрәсәдә. Ләкин быел шәкертләр былтыргы кеби ачык шат килмиләр. Һәммәсе ачлыктан зарлана, һәммәсе авыл хәленең начарлыгыны сөйли. Быел мәдрәсәдә фәкыйрь булыр төсле күренә. Башка елларны әллә нишәшәр букчалар, сандыклар, савытлар берлә күчтәнәч төяп килүче шәкертләр быел кечкенә-кечкенә төеннәр күтәреп кенә киләләр. Акча да сыек, харчевняларга төшеп тә кунак булып ятмыйлар. Мәдрәсәдә дә ачлык, кигән ис чыга. 18 октябрь 1896 ел. 36 бүлек. Бу ел кыш буе мәдрәсәдә ысулы җәдид, ысулы кадим низагысы берлә вакыт үтте. Шәкертләр икегә бүленде. Картрак укымаганраклар ысулы кадим тарафдары, яшьләр тырышып укучылар ысулы җәдид тарафдары. Әвәлге ваҗибел вуҗуд, худусы галәм, ягъни галәмнең барлыкка килүе мөназаралары урынына хәзер ысулы җәдид мөназарасы алды. Ысулы җәдид дингә муафикмы? Пәйгамбәр заманасында булганмы? Лә, күктән иңгән хәрефләр арасында бар идеме? Әбҗәд Хәввәс көтүбе сәләфтә бармы, юкмы?
Нәхү, сарыф укытуны үзгәртергә ярыймы, юкмы? Бу мәсьәләләр тирәсендә көне буе кычкырышамыз. Кызурак табигатьлеләребез орышыша, талаша да. Хәзер бөтен мәдрәсә шул ике фикер берлә бүленде. Арадагы илгәреге мәдрәсә хәмияте дә бетте. Ысулы җәдидчеләр башка мәдрәсә ысулы җәдидчеләре берлә дустлаша башладылар. Ысулы кадим хәзрәтләрдән, хусусан үземезнең хәзрәтләремездән көлә башладылар. Бу эш ике арада яңа дошманлык арттырды. Мин ысулы җәдид. Мине хәзер хәзрәт тә яратмый. Быел русча укучылар тагы күбәйде. Мантык дәресләренең базары бик төште. Моназарага бары 2 мәртәбә генә килделәр. Замана үзгәрде. 18 октябрь 1897 ел. Бүген өйләдән соң югары урамга йөрергә чыгып киттем. Көн шактый соң булса да, урамда шактый халык бар иде. Һәммәдә пассаж ягыннан 2 яшь кенә хатын да үтеп бара иде. Мин кызу-кызу анларның артыннан куып йиттем. Һәм дә күзләренә карап үтеп киттем. Бераз киткәч, артыма да борылып карадым. Хатыннар артык илтифат итмәсәләр дә, мин бер магазин янында әйбер караган булып торып, анларны тагы үземнән уздырдым. Тагы артларыннан йитеп үттем. Яннарыннан үткәндә берәр сүз әйтергә теләсәм дә, бер сүз дә әйтә алмаенча, тагы вакыты тугры килер әле, яисә үзләре дәшәрләр әле дип, чатта игълан укып анларны үткәрдем. Тагы бер сүз әйтә алмадым. Тагы артларыннан китим дип торганда, ломбард буеннан кызу-кызу килә торган бер хатын күреп, ашыга-ашыга урамның теге ягына чыгып, хатынга каршы тордым. Хатынга бик тугры карап торсам да, бер сүз дә эндәшмәенчә кызу-кызу үтеп киткәнгә, мин дә еш-еш атлап артыннан киттем. Хатын бер кондитер янында туктаганга, мин күземне бик тутырып карап үтеп киттем. Һәм дә берничә мәртәбә артыма борылып карадым. Хатын минем артымнан килмәенчә урамның теге ягына чыкты. Мин дә анда аулаграк дип, минем берлә сөйләшү өмете берлә чыккандыр дип артыннан чыктым. Ләкин хатын һич илтифат итмәенчә түбән таба төшеп китте. Мин дә кызу-кызу атлап, күземнән югалтмыйм дип ашыксам да, бер йортка кирип киткәч, билгеле, борылырга мәҗбүр булдым. Кәефсезләнеп кенә авыны югалткан эт кеби, кайгырып килгәндә, час буе тавыннан бер бик таза хатын берлә бер әбинең килүене күрдем. Мин әллә нинди зур бәхеткә очраган кеби, бөтен эчем-тышым берлә шатлана-шатлана, тегеләрнең тау менеп йитүләренә чамалап, акрын-акрын гына атлап теге тарафка юнәлдем. Тегеләр менеп йиттеләр. Мин күзем берлә ашарга теләгән кеби, теге хатынны сөзә башладым. Хатын азрак елмаеп, янындагы карчыкка бер сүз әйтте. Тегенең елмаюыннан минем бөтен эчем шатлык берлә тулды. Мин үземә үзем сыймаенча, шатлыгымнан ярылырга йитешеп, акрын гына алдыларына чыгып, тагы теге хатынның күзенә карадым. Теге хатын бу юлы ап-ачык көлде. Мин урынымда эредем, аякларым калтырый. Бөтен тәнем үзенә бер төрле хәрәкәткә килә башлады. Битләремә кызыл йөгерде, колакларым ут кеби яна башлады. Мине тагы әллә нинди бер зур куәт артыма әйләнеп карарга кушкан кеби, әллә нинди бер куәт тыйган кеби булды. Минем эчемдә тартышу башланды. Ахырдан чыдый алмадым, әйләндем. Ни күзем берлә күрим? Теге хатыннар урамның теге ягына чыгып баралар. Ни эшләгәнемне белмәенчә дә, борган машина кеби, мин дә анларның артыннан киттем. Анларны узганда тагы теге хатынга карадым. Теге хатын тагы тулы битле майлы күзе берлә миңа таба көлде. Мин әллә нинди сүз әйтергә теләдем. Ләкин нинди сүз әйтергәлегене кистерә алмаенча үтеп киттем. Тагы артымнан әллә нинди ук кадалган кеби, күз кадалганыны күреп артыма борылдым. Тагы теге хатынның көлгәнене күреп, бер чатта туктап, сүз кушарга кистердем. Менә киләләр. Менә хатын көлә. Менә нинди якын. Мин ни дип сүз кушыйм? Җаным, сине сөям диимме? Ул килешерме? Менә килеп йитте. Әнә миңа күзне тутырып карап үтеп бара. Мин тагы бер сүз әйтә алмадым. Менә карчыгы да, ни телисең дигән кеби, сөалле карау берлә карап китеп бара. Мин туктадым. Үземнең эш булдыра алмавыма ачуланып, ни булса булыр дип, кызу-кызу атлап хатын янына барып йиттем.
Аның янына йиткәч, йөрәгем леп-леп тибеп, бөтен тәнемне калтырата башлады. Мин никадәр узарга теләсәм дә куәтем йитмәде. Ахырдан бөтен куәтемне җыеп уза башладым. Тагы күзенә карадым. Тагы ул көлде. Тагы мин бер сүз әйтергә теләдем. Тагы авызым минем әмеремне туттырмаенча мин үтеп киттем. Менә хәзер бер магазин янында туктап торып көтәм. Бу юлы әйтмичә калмыйм. Әнә килеп йиттеләр. Хатын әллә нигә бу юлы көлми. Аның көлмәве бердән минем ачуымны китерде, бердән дәртемне арттырды. Мин тагы артларыннан киттем. Барып йитәр-йитмәс, теге карчык борылды да: «Ни эт ишәгесе кеби кеше артыннан йөрисең? Сөйләр сүзең булса сөйлә», – диде. Мин кызардым, бүртендем. Башыма суккан кеби борылып, түбән урамга төшеп киттем. Бер капка төбендә утырып, бик озак хәл җыеп, тагы зур урамга мендем. Тагы күзем берлә татар хатыннары эзли башладым. Әнә бер кибет алдындагы урындыкка икәү утырып торалар. Тукта, шунда китим. Берсе шактый матур күренә. Карап кына яннарыннан үтеп киттем. Тегеләр бер дә илтифат итмәгән кеби булдылар. Тагы бераз киткәч, борылып тагы яннарыннан үттем. Бу юлы берсе азрак карап куйды. Аның каравы мине батырайтты. Мин эш пешә дип, аз гына киткәч тә борылып карадым һәм дә тагы бик тиз борылып яннарыннан үтеп киттем. Мин үткәч тә хатыннар тордылар. Мин акыртын гына артларыннан киттем. Хатыннар бер дә карамаганга, мин бер йирдә узып киттем. Һәм дә туктап торып, теге берсенең күзенә карап уздым. Күз каравыннан бер нәрсә дә аңламасам да, хикмәт чыкмасмы әле дип, артларыннан калмадым. Шәс тавыннан төшә башлагач, бераз туктап, төшимме, юкмы дип уйласам да, ахырдан төшәргә карар бирдем. Менә проломныйдан үттем. Бер чаттан борылганда элгәреге бер хатын, аннан ары берсе борылып карады. Мин тагы батырланып, яннарыннан үтеп китсәм дә, берсе дә: «Җаным, сине бик сөям», – дип сүз катмады. Мин тагы артта калдым. Шулай итә-итә Булак күперенә йиттем. Мин бунлар артыннан баруда файда юклыгыны белеп калдым. Көн караңгыланып, фонарьлар яндырыла башлаганга, мин Булакның караңгырак йирләрендә йөри башладым. Менә күземә берсе артлы берсе әллә нинди сәләмә, былчырак киемнәрдә марҗалар очрый башладылар. Барысы да төрлечә иттереп дәшә башладылар. Мин бунларның кабахәтлекләреннән җирәнеп, проломныйга чыктым. Проломныйны тагы бер-ике мәртәбә әйләндем. Очраган бер марҗа татар хатынына күземне тутырып карадым. Ахырдан арып беттем. Кайтырга уйлаганда, бер чаттан борылып китә торган ике марҗаның күзләренә бик туры карадым. Марҗалар борылыр-борылмас миңа баш иделәр. Мин әвәл узып китсәм дә, мин борылып караганда тагы кул изәгәнгә, мин акыртын гына тегеләр артыннан киттем. Күңелем никадәр курыкса да, нәфсем бик барасы килгәнгә калтырый борылдым. Тегеләр янына барганда бизгәк тоткан кеби, тешләрем берсенә берсе бәрелешеп сөйләшәләр иде. Ниһаять барып йитеп, «Здравствуй», дидем. Кул бирделәр. Мин икесен дә күздән кичереп, бер матуррак төслесене кулыннан тоттым. Тегесе борылып китте. Без караңгы гына урамда икәү калдык. Мин тегене култыклап, «Әйдә», дип сөйләшә киттем. Бер йиргә барырга карар бирдек. Мин никадәр калтырасам да, очраган бер кешедән качып, урамның теге ягына чыксам да, марҗамны югалтмадым. Менә бер мунчага барып кердек. Мин ут яктысында марҗамны күрдем. Күңелемдә ике бик зур куәт сугыша башлады. Керергәме, юкмы? Керергә дип карар бирергә өлгерә алмадым, кермәскә кистердем. Ул фикеремдә дә нык тора алмаенча керергә уйладым. Кердек. Мин нумера алырга киттем, марҗа калды. Актык минут килеп йитте. Минем бөтен тәнем калтырый, тешләрем шыкылдый башлады. Аяк өстенә басып тора алмый башладым. Кулымдагы портмонетым елдә селкенә торган агач ботагы кеби кулымда селкенә башлады. Менә ишек ачыла башлады. Бу керүченең минем таныш кешем булу ихтималы күңелемә килеп төшеп, яна торган өйдән качкан кеше кеби каршы ишектән чыктым. Саф һаваны сулый, бүгенге эшләремне уйлап, арып изелеп, үземнән үзем туеп, үземне үзем суярлык булып кайтып киттем. 10 февраль 1897 ел.
Гаяз Исхакый. Тормышмы бу? Кичә мин безнең мәдрәсәдән чыгып, Истанбулга китеп, төрек мәктәбендә укыган бер бай баласы берлә таныштым. Аның бик күп төрек китаплары бар икәнене ишетеп белгәнгә, шунларны сорадым. Ул килеп алырга кушты. Бүген әллә никадәр романнар, төпләгән газеталар, рисаләләр төяп кайттым. Хәзер укырга тотынам. 13 февраль 1897 ел. Төрек китапларыны укыйм. Анларны су урынына эчәм. Романнары әллә нинди, хикәяләрне бик сөям. Ләкин ник бу романнарның кешеләре барсы да Жор, Альфред, Карл, Эмма, Катрин кеби ят исемнәр. Төрекләрнең үз тормышларыннан ник язылмаган? Укыйм да шул романнардагы тормышка кызыгам. Нинди рәхәт тормыш. Ире хатыны бергә, качу нитү юк, сөйләшәләр дә шатланышалар, матур хатлар язышалар. Йыгылашалар да кавышалар, аерылышалар. Кызык тормыш. Ләкин минем гакылым йитмәгән бер йир бар. Бунлар һәммәсе әллә нинди кыйммәтле әйберләр алалар, зур бүләкләр бирәләр, күп акчалар оттыралар, оталар. Әллә кайларга сәяхәтләргә китәләр. Шулай эшләргә акча каян табалар, каян йиткерәләр? 21 март 1897 ел. Кичә өйдән 5 тәңкә акча килгән иде. Бүген чыгып пәлтә алып кердем. Альфредлар шулай киенә бит. Миңа ник киенмәскә? Инде аякка ботинка алырга, шалбар алырга, башка яхшырак бүрек алырга гына калды. Аннан ары мин дә анлар кеби шул ачык тормышта хатын-кыз берлә катнашып йөрим. Бакчаларга барам, андагы шул матур кызлар берлә теге романнардагы кеби сөйләшәм. Анлар ничек? Берсе мәсәлән яулыгыны төшереп калдыра. Мин илтеп бирәм. Шуннан китә, нинди кызык. 9 апрель 1897 ел. Мин толып самаварны ламбардка салып, казаки бүрек эшләттем. Теге пәлтәне бер дә бар киеп булмый әле. Безнең халык надан әле. Ул Альфредларны ниләрне белми. Хәзер һәр көнне кичкә таба һәйбәтләп киенеп ясанып бакчаларга чыгам. Шундагы кызлар, хатыннар берлә сөйләшергә, дустлашырга йөрим. Я Рабби, нинди матур кызлар бар. Мин шунлар берлә йөрерменмени? Шунлар берлә шул романнардагы кеби сөйләшерменмени? Нинди кызык. 1 май 1897 ел. 2 атна булды, һәр көнне Бакыр бабай бакчасына барам. Бер кыз да килеп сөйләшә башлаганы юк. Әллә теге романнардагы кеби юк булмадымы дип уйлагач, ислемаем берлә кершәнем юклыгыны белеп, кичә хәзрәттән бурычка алган 3 тәңкәдән һәйбәт ислемай, сабын, кершән алып кердем. Менә бүген шунларны ягынып чыктым. Һаман кызлар килмиләр. Бу ник булай? 21 май 1897 ел. Бүген бер кыз миңа бик көлеп карап үткәнгә, барып утырганыны көтеп торып, мин дә янына утырдым. Азрак карап торгач, теге романнардагы кеби сүз башладым. Кыз бик тиз сөйләшә башлады. Мин романдагы кеби ничек китәргә аптырап торганда, кыз үзе: "Әйдә, Мороз, туңдырма ашык", диде. Мин әлбәттә, әйдә дидем. Ашаган Морозга да түләдем. Шуннан бакча буе бер мәртәбә әйләндек. Мин төрлечә иттереп романдагыча сөйләргә тырыштым. Кыз мине бик тиз сөюеннәнме, белмим, нидән бераз йөргәч тә, "Әйдә бер йиргә барыйк", диде. Мин шатланып: "Кая?" дидем. Ул: "Теләсәң мунчага, теләсәң безгә", диде. Мин буның бу кадәр тиз мине сөюеннән бер яктан шатланып, бер яктан гаҗәпкә калсам да, кесәмдә акча азга бара алмадым. Иртәгә барырмын дигән идем, кыз миннән борылып китте. Ахрысы, теге романнардагы кеби мин сүзене тутырмаганга үпкәләгәндер. 27 май 1897 ел. Кичә вагонга безнең өсткә 2 татар хатыны килеп керде. Без анлар берлә сүз эләктереп җибәреп булмасмы дип, теге романнардагы кеби Кытайларның тәрәккыйсе, Әндәлес гарәпләренең мәдәнияте хакында сөйләргә тотындык.
Әлбәттә, ул хатыннар теге романнарны укыган булсалар, андагы Катрин кеби безнең сүзгә катышып китәргә тиеш иде. Менә шунысы начар шул. Анлар берни укымаганнар. 2 июнь 1897 ел. Кичә циркка бардык. Нинди кызык. Ул хатыннар атлар өстендә нинди шәп йөриләр, тимерчыбыкта нинди кылыналар. Бу урыслар бигрәк тәрәккый иткәннәр. Без бигрәк артта. Кайчанга безнең дә шундый циркларымыз булыр икән. Кайчанга безнең кызларымыз да шундый атлар берлә уйнарлар. Маймунлар биетерләр икән. Ул көнне күрергә ерак әле, ерак. 15 июнь 1897 ел. Минем шул бакчадагы хатыннар кызларга әле бик ачуым килде. Ничә атна, ничә айдан бирле йөрим, ичмасам берсе килеп дәшсен. Бу урыс халкы надан шул. Анлар шул теге романнарны укымаганнар. Югыйсә, әлбәттә, минем кеби романнар укыган, чиста киенгән, ислем айлар сөрткән, кершән ягынган, Әндәлис гарәпләренең мәдәниятене белгән бер егет берлә ник сөешмәскә? Наданнар, наданнар. Бунлар шул ни сөйләсәң дә урыс әле. Анлар шул ничә әйтсәң дә сары урыс шул. 4 июль 1897 ел. Көненә әллә ничәшәр мәртәбә битне сабынлап юганга, битем ярылып беткән. Су тиерер хәл юк, әрни, авырта. Ләкин чиста булсын өчен юынмый хәл юк. Бакчаларда андый-бундый булып йөрергә ярамый бит. Ләкин иртәдән кичкә кадәр бакчада йөрүдән арып беттем. Бер мәгънә чыкмый. Бер кыз килеп танышмый, сөйләшмий. 18 июль 1897 ел. Мин авырыйм. Башым авырта, начар йоклыйм, төш күп күрәм. Доктор авылга кайтып китәргә һәм дә сөт эчәргә кушты. Шулай ук быел укыган романнарымнан аз гына да файда итмәенчә, Казанны ташлап китиммени? Хәер, романнарда авыл кызлары берлә сөешүне тагы мактый. Анлардагы сафлык, тазалыкны ярата. Мин дә шулай итәрмен. Хәзер инде мин илгәрге кеби мәми авыз түгел, роман укыган кеше. 22 июль 1897 ел. Әти берлә без бозылыштык. Мин роман галәмене мактадым. Ул үзенең искедәге сәләфләренең тормышыны мактады. Аныңча бөтен сәгадәт каткан икмәк ашап, камыш намазлык өстендә ятып, китап карап, зикр, тәсбих берлә мәшгуль булуда имеш. Юк инде, мин андый әкиятләргә ышанудан үткән. Мин хәзер фикерле шәкерт. Мин хәзер милләт кайгыртам, дин кайгыртам. Үземезнең татарларны шул романнарда укыган кеби итәргә тырышам. Мин ысулы җәдид. Мин мәктәпләрнең рәтләп укытуларыны телим. Мин гәзитә укыйм. Бөтен дөнья мөселманнары арасындагы артка калуны беләм. Аның сәбәпләрен эзлим. Мин киләчәктә әллә ниләр эшләргә планнар корам. Мин фанатик түгел. Мин кием низакларыны яратмыйм. Мин романнарда киенгәнчә киенәм. Хасыйлы, мин яңа фикерле тәрәккый пәрвәр, әти иске фикерле. 29 июль 1897 ел. Авылда гомер үткәрү бик авыр. Бунда нә бакча бар, нә музыка бар, нә матур киенгән фәрештә төсле кызлар бар, нә иптәшләр бар. Кая карасаң, кап-кара мужик, салам башлы түбәле өй, каткан киемле ирләр, хатыннар, бөтен авыл тып-тын. Шәһәрдәге музыка урынына кичләрендә бунда бака тавышы берлә әтәч тавышы гына ишетелә. Мәдрәсәдәге кеби милләт кайгысы урынына мужиклар үзләренең сары алашаларының корчаңгы булуыны, чуар сыерның бызаулавыны, каракылак сарыкның йоны кыркылуыны, каз бәбкәсенең югалуыны, үрдәкнең икенче мәртәбә сала башлавыны, тавыкларның йомырка салудан туктауларыны сөйлиләр. Дөньяда шуннан башка эш юк кеби. Буннан 10 ел элек кашка биянең югалуына, кара сыерның вабадан үлүенә, Рәхилә әбинең кәҗәсене бүре ашавына кадәр барып йитәләр. Шуннан тагы аз гына үтеп, быелгы ашлыклар, быелгы каты сука, быелгы пешәнгә барып төртеләләр.
Шул сүзләрнең тәменнән туймаган кеби, бөтен мәҗлес буе шуннан үтә алмыйлар. Мин сүзне зуррак мәсьәләләргә, ысулы җәдидкә, йирнең түгәрәклегенә әйләндерергә телим. Ләкин анларга һич илтифат итмиләр. Минем эчем пыша. Бунлар берлә орышышасым, сүгешәсем килә. Шул зур авылда үземне үзем ялгыз хис итәм. Әйе шул, салам башлы өйләрдә салам, ашлык, ат, сыер, кәҗә, сарыктан башка нәрсә хакында уйлый белмәгән авыл эчендә мин француз романнары укыган, әллә нинди яңа фикерләр берлә маташкан яшь шәкерт ялгыз шул. 3 август 1897 ел. Мин хәзер бик күп уйлыйм. Һәр көнне бакчада ялгыз утырып, ындырга барып ялгыз калып, җәяү кырга йөрергә чыгып, һаман фаразга чумам. Үземнең хәзерге хәлемне түгел, шул авылның наданлыгыны, анларның шул теге мин романнарда укыган тормыштан ераклыгыны, анларны шул тормышка кертүнең юлларыны Төшенәм дә, ләкин бер дә очына чыга алмыйм. Бунларны нишләргә кирәк? Миңа нишләргә кирәк? Шул мәсьәләләрне хәл итә алмыйм. Күңел берлә әллә ниләр эшлисем килә. Шул авылларны, шунларның кешеләрне, Яхья мулла пәриләре кеби, бер төн эчендә яңадан төзәсем, яңадан ясыйсым килә. Ләкин кай төшеннән тотарга белмим. 7 август 1897 ел. Казаннан алып кайткан китапларны укыган сайын минем башымда фикерләр күбәя. Минем кечкенә мием, тегермән кеби әйләнеп, шул уйлардан бер авыл ясамакчы була. Әллә нәрсә, бик зур эш эшлисе килә. Бердән бу бөтен дөньяда яткан, изелгән мөселманнарны күтәрәсе, анларны илгәреге кеби зур ясыйсы килә. Бердән әллә нинди бик зур падишахтан да зур, сугышчы баһадирдан да зур, олуг галимнәрдән дә зур булып, әллә нинди зур эшләр эшлисе килә. Динне әллә нинди ямсызлыктардан паклыйсы килә. Әллә ниләр эшлисе килә. 15 август 1897 ел. Кичә бик эш пошып, үземне үзем күрәсе килми башлагач, иске гадәтемчә бераз кырларда йөрергә чыгып киттем. Бераз йөреп, су буеннан әйләнеп кайтырга уйладым. Әллә ниләр төшенеп уйлап килгәндә, кемеш кеби саф тавыш берлә бер кызның көлгәнен ишеттем. Йокыдан уйганган кеше кеби тирә-ягыма карангалый башладым. Суның теге тарафында, болынның уйсу йирендә, төрле бизәкле кызыл, ал, сары, аклы, каралы, кызыллы-сарылы күлмәкләр кигән, кып-кызыл француз яулыклар бәйләгән 10-15 кызның өелеп торуыны, һәм дә анларның 1-2 адымда гына укалы кәләпүшләр кигән, оек чабатаны пөхтә иттереп бәйләгән, ак берләнтин күлмәкләр кигән егетләр күрдем. Бунларның бунда нишләргә җыелганыны белгәнгә, күренеп кәефләрне бозмыйм дип, ике солы арасында анлар күрмәсә дә үзем күрә торган урынга утырдым. Күзләре, йөзләре, бөтен селкенүләре әллә никадәр мәгънәләр аңлата торган егетләрне, кызларны җентекләп карый башладым. Менә уен башланды. Берәр кыз, берәр егет аерылышып, кулга-кул тотыныштылар. Һәммәсе шулай бүлешеп беткәннән соң, бер егет бер таяк берлә сызык сызды да, башкаларга читкә төртеп күрсәтеп, әллә ниләр сөйләде дә, янындагы кызы берлә килеп басты. Һәм дә кыз берлә икесе дә кулларыны сузып, бер кыз, бер егетнең таза, нык кулларыннан бер киртә ясаган кеби юлны яптылар. Анлар артындагы бер пар да шул кулларны бәреп чыгып китеп, икесе ике якка таба чабыша башладылар. Анлар артыннан кулларыны киртә ясаган пар куа китте. Кызлар сузылып чаба башладылар. Куылганнар, куучылар тотудан илгәре бер-берсенә тотынышыр өчен дуга ясап, каршы чабыша башладылар. Куа торган егет кача торган кызны тотыйм дигәндә генә, аның каршы егете килеп йетеп, кара-каршы килә торган ике локомотив бәрелгән кеби, кыз берлә егет бер-берсенә бәрелделәр. Егет кызны зур кулы берлә иң башыннан тотып алды. Куган егет үзенең урынына китеп башкаларны куарга тотынды. Шул уен әллә никадәр озайды. Инде кызлар, егетләр тирләделәр, пештеләр, битләренә кызыллык йөгерде. Күзләре тагы майланган төсле күренә башлады.
Уен озайган сайын куучы егетләр берлә куучы кызлар уен мәйданыннан ераккарак, елгаларның борылуларына, кеше күзеннән саклый торган йирләргәрәк китә башладылар. Менә бер кыз минем күземә генә күренә торган борылгычка керде. Аның артыннан бара торган егет тә, аның кеше күзеннән югалуы берлә, арыслан кеби бер сикерү берлә кызның янына барып йетеп, кызны җилкәсеннән бер кулы берлә тотып борып, аның янган битеннән шуп иттереп үпте. Мин дә шул эштән әллә нишләп урынымнан сикереп киттем. Шунларның кызыл йөзләренә, ут кеби уйный торган күзләренә, бер-берсенең муеннарына салынган кулларына әллә нинди зур хиссиятләрне түгелмәсен дип куркып, акыртын гына селкенә торган һәр әгъзаларына карап, мин бунларның хәзер шул вакытта мәсгудлекләренә, ягъни бәхетләренә шатлана вә шул мәсгудлекләре өчен анларны көнли, үземне үзем шулай күрә алмавыма кайгыра идем. Чынында ни кадәр мәсгудләр. Үзләренең яшьлекләренең кадерен нинди беләләр дә, шул яшьлекнең вазифасыны нинди матур иттереп тутыралар. Нинди гөнаһсыз иттереп, яшел үләннәр, тулы ашлыклар эчендә, бер-берсенең эчендәге янган утларыны сизешеп, бу табигый утка каршы килмәенчә, авызларыннан алышкан үбешүләр берлә анларның куәтләрене арттыралар, анларның ләззәтләрене киңәйтәләр. Нинди матур иттереп үзләренең эшли-эшли ныгып беткән куллары берлә бер-берсенең нык таза муеннарыны кочаклыйлар. Нинди ихлас берлә кызудан кызарган битләрене кайнар авызларының үбүләре берлә бизәкләп бетерәләр. Нинди иттереп үзләренең икелекләренә протест ясаган кеби, бер минутта берләшергә теләгән кеби, ничек бер-берсенә сарылышып кочаклашалар. Я Рабби, ни кадәр рәхәт, ни кадәр сәгадәт. Яшәңез, егетләр, кызлар, яшәсен бу гадәтеңез, яшәсен яшьлек. 18 август 1897 ел. Гаяз Исхакый. Тормышмы бу? Әтиләр мине чынлап мулла ясарга телиләр. Әни ул мәсьәләне тәмам хәл иткән кеби итеп, миңа кызлар эзли. Һәр көнне чәй янында фәлән мулла кызы бик чибәр имеш, әле Насиха абыстай килгән иде. Шул анларның авылларына барган икән. Юри барып күрдем. Сезне сораштыралар ди. Фәлән байның кызы да бик укымышлы ди, җиһазы фәләне бик күп имеш. Әле миңа хатыны Хәерниса абыстай аркылы дуга кылсын дип күкрәк җибәргән иде. Фәлән кеше кызы фәлән имеш дигән сүзләр берлә башны әйләндерәләр. Мин илгәре бундый сүзләрне көлкегә әвереп бетергәләсәм дә, кичә мәсьәләне бик җитди иттереп алдыма китереп бастырдылар. Мәхәлләнең байгураларыннан берничәсе кереп, шул мәсьәләне алга куйдылар. Мин хәзер бу мәсьәләгә чынлап җавап бирергә мәҗбүр калдым. Әти мулла булмаска дигән фикеремне белә. Ләкин ул фикер төпле бер уй дип ышанмаганга, аңар артык әһәмият бирми кеби күренә. Әни минем мулла булмавым уены күңеленә дә кертеп чыгара алмый. Ул мулла булмаенча тору мөмкин икәнчелегенә дә шөбһә итә. Чынында ничек мулла булмаенча, иртәдән кичкә кадәр ашка йөрмәенчә, роза гаетендә фитр җыймаенча, корбан гаетендә тире алмаенча, иген өлгергәч гышыр җыймаенча яшәргә кирәк. Хәтта мине мулла итәргә теләүләреннән мужиклар хаваланалар да. Безнең авыл шәһәр кеби, фәләннәр бик булырлар иде дә, әлхәмдүлиллаһ, әле хәзрәт фатихасыннан чыгып без эш итмибез дип, куәт үзләре тарафында икәнлегене дә күрсәтеп куялар. Миңа килсә, бик аз гына да мулла булырга исәбем юк. Ничек мулла булырга кирәк? Мин әле әвәл шулай итеп, 5 вакыт намаз укып, атнасына бер мәртәбә җомга көнне беркем аңламый торган телдә хутбә укып, әллә нидә бер бала исеме кушып йөрүдә һич бер мәгънә тапмыйм. Буннан кемгә булса да файда була дип ышанмыйм. Тагы шуның өстенә, шул әтинең гомере буена сөйли торган вәгазь китапларына, андагы 2 тиен садака бәрабәренә, 7 иҗмахның 7 капусы ачылуы вәгазьләренә ышанмыйм.
Шунларны кылудан, сөйләүдән халыкка файда түгел, зарар була дип ихтикат кылам. Шуның өстенә безнең авыл кеби карт муллаларны тәгъзим кылырга, анлар ни сөйләде, шуны Коръән сүзе кеби тыңларга ышанган халыкка минем яшь уйларым, яңа фикерләрем аңланыр дип, анлардан бер мәгънә чыгар дип аз гына да ихтимал бирмим. Анларны үзем теләгән бер фикергә бура алуыма, анларның шул иске уйларыны, черегән гадәтләрне җимерә алуыма ышана алмыйм. Тагы иң авыр йире һәр нәрсәне сөйләгән вакытта дин ноктай назарыннан сөйләү. Уку кирәк, чөнки дин шулай куша. Игеннәрне яхшы эшләргә кирәк, чөнки дин шулай куша. Байырга тырышырга кирәк, чөнки байлык берлә дин саклана. Ләкин русча укырга кирәк, хатыннарны качырмаска кирәк, динне дөньядан аерырга кирәк дигән мәсьәләләрдә ничек итеп дин куша диерсең? Дөньядагы бөтен эшләрне, мәсьәләләрне ничек иттереп кагып-сугып дин эченә тутырырсың? Ничек һәр нәрсәне анларның башларына, уйларына муафик итеп үзгәртерсең? Шуның өстенә мин тагы дингә ул кадәр ышанмыйм да. Шунларны ничек иттереп халыкка сөйләрмен? Үземчә булса, анлар мине аңламаячаклар, мине кафир диерләр. Анларча булса, ул вакыт минем мәгълүматымнан бер файда булмаячак. Мин үземнең халкыма тәэсир итмәячәкмен. Шуның өчен мин мулла булмаска тиеш һәм булмыйм. Кеше кешене һәм үзене алдамаенча гына гомер үткәрергә тырышырга кирәк. 21 сентябрь 1897 ел. Әти берлә безнең арамыз шактый салкынлашып, мин мәдрәсәгә китәм. Ләкин һич уку фикере берлә түгел. Шул авылдан, шул көндә бер төсле муллалыкның файдасына китерелә торган дәлилләрдән, мулла булып торуның манзараларыны ишетүдән котылыр өчен генә китәм. Мәдрәсәдә бер нәрсә укый да алмаячакмын, укымаячакмын да. Укырга теләсәм дә нәрсә укыйм? Укырлык әйберләр бармы? Мөмкин булса русча укыйм, төрек әдәбиятыны укыйм. Нишлим соң? Безнең кеби укыйсы килгәннәргә мәдрәсәсе, мәктәбе юк. Халыкның бәхетсез егетләре ни очраса шуны укымый ни хәле бар? Хәерче кеби кемнән ни калса, шуны миенә тутырмый ни юлы бар? Менә мин дә шулай итәргә тиеш. Шул фәннәрне, шул гыйлемнәрне беләсем килгәндә, калдык-пыстык берлә башымны тутырырга, дөрестлеге шөбһәле мәгълүматлар берлә миемне зәһәрләргә тиешмен. Бу ник булай? Шулай ук минем вә минем кеби әллә ничә мең, 100 мең татар балаларының шулай укырга, башкалар белгәнне белергә, башкалар кеби белмәгәннәрне өйрәтергә хаклары юкмыни? Буңар ничек чыдарга кирәк? Ничек шул ак, якты мәгариф гасырында күрәләтә надан булып калырга кирәк? Ник без бу шикле бәхетсез туган? Ник без мәктәбе, китабы, акчасы бар бер кавемнең балалары булмаган? Яисә ник безнең мәктәбемез, китапларымыз, әдәбиятымыз булмаган? 1 октябрь 1897 ел. Мәдрәсә хәленнән чыккан, бик күп шәкерт мәдрәсәне буш өй хисап итеп русча укырга йөриләр. Мәдрәсәдә ашау-эчү, яту-кунудан башка бер эш тә эшләмиләр. Хәзрәт берлә шәкертләр арасындагы мөнәсәбәт тә бик начар. Хәзрәтне һич эшкә алмыйлар, аның сүзене тыңламыйлар, аның фатихасыннан курыкмыйлар. Мин дә русча укырга тотынам. Мәдрәсә бозылды, ләкин сәбәбе хәзрәт әйткәнчә фатихадан курыкмау гына. 13 гыйнвар 1898 ел. Мин русча укысам да, хәзрәткә дәрескә дә утырам. Хәзрәттән яхшы түгел. Дәрестә аз гына ихласым булмаса да, исәпкә тулсын өчен утырам. Инде хәзрәт тә хәзер шулай булса да утыруны ярата. Һәр көнне мәдрәсә бозылды дип зарлана. Менә үзең теләгәнчә торырга яңа бер юл ачылды. Мине Сибириядә бер шәһәргә мөгаллимлеккә чакыралар. Вазифасы да шактый яхшы, шәһәрдә торырга. Үзеңне үзең тәрбия кылып булачак. Русча укырга да мөмкин булачак. Минем өчен зур бәхет, әлбәттә барам. Әле әтиләрдән рөхсәт сорап хат яздым. Җавап көтәм. 8 февраль 1898 ел. Гаяз Исхакый. Тормышмы бу?
ялтыраган ай яктысы берлә нурга коенган, ап-ак кар диңгезе кеби Кабан күленең кар бөртекләре шул матур түгәрәк айга, шул кәндилләр кеби сирәк-сирәк күренә торган йолдызларга җем-җем иттереп, ялтыранып көлемсерәшәләр. Анлар берлә уйнашкан кеби, күз кысышкан кеби елмаешалар. Кабан күленең теге тарафындагы фонарьлар да, тәрәзәләрдәге утлар да бу көннең матурлыгына кызыккан кеби, аның көмеш кеби саф ялтырауларына, сөт кеби аклыгына көнләшкән кеби, аның шул ай, йолдызлар берлә күз кысышып уйнаш итүенә гаҗәпкә калып каткан кеби вә шул матурлыктан, ләззәтләнүдән аерылудан куркып, бер минутка да күзләрене аера алмаган кеби, туп-тугры ак карларга тегәп карап торалар. Анлар да ул матур ак диңгезнең кырыйларыны үзләренең моң гына төшкән яктылыклары берлә челтәрләп бизәкләп, шул зур Кабан күленең бөтен итәгенә төрле-төрле пешемнәрдә кружевалар, челтәрләр ябыштыралар. Уртадан үтеп китә торган зур юл, аңар кушыла вә аерыла торган вак-төяк юллар да, көндезге иксез-чиксез атларның, йөкләрнең, кешеләрнең үтүеннән арыган кеби, юлчының, юлаучының юклыгыннан шатланган кеби, бөтен кулларыны, аякларыны җәеп сузылып ятып хәл җыя, бабалардан мирас калган, безне суы берлә, бозы берлә сыйлый торган, матурлыгы, гүзәллеге берлә бөтен шәһәремезне бизи торган шул зур күлнең тынычлыгына, аның шул зур, озын, арыла торган хезмәтләреннән соң хәл җыюына ригая кылган кеби, аны татлы тирән йокысыннан уятырга кызганган кеби, бөтен тирә-янда тавышсыз-тынсыз тик тора. Минем кайный торган күңелем, ишемә сыймаенча ташып чыгарга тора торган йөрәгем, бөтен башымны биләгән уйларым әллә нигә шул матурлыкны җимрәсе килә. Әллә нигә шул матур айның көмеш нурлары берлә коена торган ак күлнең тынычлыгыны бозасы килә. Аның каршысында бу кадәр баш игән бөтен шәһәргә каршы килеп, аны аяк астымда таптап, аның йоклаган тәннәрене уятып, шыгыр-шыгыр өстеннән үтәсем килә. Минем мәдрәсәдән ясап чыккан начар фикерем, ямсыз уем шул мине кочаклаган матурлык берлә тартыша, сугыша. Үзенең начарлыгы берлә, үзенең былчыраклыгы берлә шул матурлыкны җиңәсе килә. Үзенең фикеренең гөнаһлылыгы берлә шул айдан, йолдыздан бүләкләр, сәламнәр китерә торган фәрештәләрне оялтасы килә. Ахырдан шул матурлыкка илтифат итмәенчә, акыртын гына атлап, шул матур күлне аяк астында калдырып, теге тарафка чыгасы килә. Үземнең гөнаһсызлыгымны, үземнең егетлегемне мәңгегә шул ай, йолдызлар берлә зиннәтләнгән күлнең бу тарафында калдырып, үземне үзем теге якның былчырагына чумдырасы, йөздерәсе килә. Тагы үземне үзем җиңә алмаенча, тагы шул матурлыкка каршы бер хәрәкәт тә итә алмаенча тора идем, күңелемдә зур бер карар килде. Аяк астымдагы карларның шыгыр-шыгыр егылап калуларына илтифат итмәенчә, үземнең кара гәүдәм берлә кара күләгә булып, шул ак сөт диңгезе аша атлый башладым вә кара фикерләрем берлә ак кар диңгезене каралта башладым. Йөрәгемнең дөп-дөп тибүене ишетмәс өчен кызу-кызу атлап ашыга башладым. Менә каршы тарафтан соңга калган бер барабыз атыны суга-суга миңа каршы килә башлады. Минем күңелемдә әллә нинди курку, үз-үзенең гаебене белү хисе уянды. Мин күрше бакчадан кыяр урлагында тотылган бала кеби тетри, калтырый башладым. Теге мине күрер, мине таныр, фәлән итәр дип, аңар каршы очрамас өчен икенче юлга борылдым. Күңелемдә тагы өйгә борылып кайту, барасы юлыма бару фикере сугыша башлады. Тагы җиңдем, тагы киттем. Тар урамнар үттем. Әллә нинди тәбәнәк кенә бер өйнең фонарь таккан ишегенә килеп кердем. Бер тар гына бүлмәгә кереп утырып, яныма җыелган әллә никадәр карт вә яшь хатыннарның күзләре берлә мине сөзүләре астында торганның соңында, берсен дә яратмасам да, шул күз караулардан котылыр өчен, үземне үзем калтыравым, тетрәвем берлә көлдермәс өчен берсене алдым. Ишекне бикләп, калтырап тишенеп, тупас кына, дорфа гына, карт кына бер хатынны беренче мәртәбә кочакладым. Үземнең сөттән саф егетлегемне, алмастан кыйммәтле яшьлек хатирәмне шул сасы өйдә, сасы хатынның сасы караватында калдырдым. Фикерем кунарга булса да, шул минутта бунда куна алмавымны, бунда түгел куну, тагы 1-2 минут тора алмавымны белеп, бик тиз киенеп чыгып киттем.
Тышка чыкканда күңелемдәге моңынча һич күрмәдегем, хис итмәдегем бер хис мине биләгән. Әллә нинди бик каты хөкем итә торган хаким мине үзенең мәхкәмәсенә чакырган иде. Мин нишләргә белмәенчә, үземнең кылган эшемнең бик былчырак, бик кабахәт идеке фикереннән аерыла алмаенча, үземне үзем йоларга юл таба алмаенча, үземне үзем коткарырга җавап була алмаенча, сүгә-сүгә мәдрәсәгә борылдым. Тагы баягы минем җинаятемнең шаһиде, ап-пак Кабан күле каршыма чыкты. Әллә ничә меңнәр, 100 меңнәр минем кеби кабахәт эш эшләгәннәрне күргән, оныткан Кабан күле минем дә кабахәтлегемне эченә йоткан. Минем былчыраклыгымнан да чирканмаган кеби, мине дә эченә йотты. Зур айда минем кара күңелемне үзенең яктылыгы берлә юа башлады. Мин әллә нинди эш изелүләре берлә атлый-атлый, үземнең теге сасы өй, сасы хатыннан алган хиссиятемне артымда калдырырга тырышкан кеби ашыга башладым. Үз тарафыма чыгып киткәч тә, Кабан күленең теге тарафына, аның соңында ак Кабан күленә, айга, йолдызларга карадым. Үземнең бу җинаятемнең шаһидләре алдында аякларым калтырый, тәннәрем тетри башлады. Күземнән 2 бөртек яшь мөлдерәде. Егетлегемнең шулай мыскыл булуына, шулкадәр еллар, шулкадәр мәшәкатьләр берлә сакланылган сафлыгымның бер минутта чүплек башына ыргытылуына күңелем протест ясый башлады. Мин балалар кеби йыгларга, үземнең былчырагымны кайнар күз яшьләрем берлә юарга тотындым. 15 февраль 1898 ел. Әтиләрдән хат килде. Әти каргый, әни йыглый. Нишләсәң дә рөхсәт юк. Әтиң карт, фәлән төгән мулла бул дип яза. Белмим, ни булыр. Буннан китә алмыйм ахрысы. Әллә нигә анларның сүзләренә каршы килә алмыйм. Бәлки, ничек тә ризаландырып булыр әле. Хәзергә калды. 28 февраль 1898 ел. Мин хәзер русча бераз сукалыйм. Газетәләрне, ачыграк язылган китапларны аңлыйм. Лөгать китабыны кулдан төшермәенчә, бер буйдан рус китаплары укып утырам. Әллә ниләр хакында укып бетердем. Балкырты асрау хакында, йыгышлы авырулардан саклану, бала тәрбия кылу, Бәйтел-Мөкаддәсне зиратка бару, әллә кайдагы телсезләр мәктәбендә укыту, диңгездә баткан бер көймәдән котылган бер кешенең вакыйгалары, матур язу өйрәнү ысулы, байлыкның юлы, тагы белмим ниләр укыдым. Барысыны да аңладым. Әлбәттә, бу зур тәрәккый. 14 март 1898 ел. Мин бер көн кайткач, никадәр үземне үзем шелтәләсәм дә, үземнән үзем җирәнсәм дә, әллә ничә көнгә кадәр борынымнан шул сасы бүлмәнең сасы исе чыкмаса да, вөҗдан газабымнан ишемнән кисәм дә, тагы бардым. Тагы кайткан вакытта үземне үзем үтерәсем килде. Тагы үземнән үзем качарга теләгән кеби, кайтканда ашыга-ашыга эштән чыктым. Тагы әллә ничә көннәр күңелемнән шул вөҗдан газабы, шундагы сасы исләр чыкмады. Ләкин күңелемне дә әллә нәрсә шул галәмгә, зәгыйф кенә җеп берлә булса да, һәр вакыт өстери башлады. Мин гакылым берлә уйлап, шул галәмгә никадәр дошман булсам да, шул эшләрне никадәр сөймәсәм дә, хисем берлә шунда барудан үземне үзем тыя алмадым. Буннан соң да тыя алырмын дип уйламыйм. 6 апрель 1898 ел. Тагы бер ел мәдрәсәдә мәгънәсез үтте. 12 май 1899 ел. Мин хәзер аз гына русча, аз гына төрекчә, аз гына гарәпчә, фарсыча, аз гына үз телем татарча беләм. Бу телләрнең барсында лөгать китаплары берлә китаплар, рисаләләр аңлый алам. Шуның өстенә тарихтан аз гына, җографиядан аз гына, хисап, һәндәсәдән аз гына, әллә нинди үләннәр, хайваннар хакында, аз гына өй тәрбия кылу, бала тәрбия кылу, бала укыту, мәктәп идарә кылу хакында, аз гына дин вә игътикад хакында, аз гына тәфсире хадис хакында, аз гына мантык вә хикмәт хакында, кыска гына һәр нәрсә хакында аз гына мәгълүматым бар. Бунларның һәммәсене өстән генә белсәм дә, берсене дә чынлап белмим. Барсы хакында да сүз сөйли алсам да,
берсе хакында ап-ачык мәгълүмат бирә алмыйм, берсене дә дөрес иттереп укыта алмыйм, һәм күз алдымда анлар хакында ап-ачык бер фикер хасил итә алмыйм. Минем фикерем дә мәгълүматым кеби. Анда да аз гына вөҗдан, аз гына шәфкать, аз гына эшкә мәхәббәт, аз гына халкыны сөю, аз гына үзене корбан кылырга хәзерлек, аз гына шөһрәт сөю, аз гына байлык сөю, аз гына үзен сөю, аз гына тормыш сөю, аз гына ялкаулык, аз гына эш яратмау бар. Шуның өчен минем белмәгән эшем юк, кинәндергән төшем юк. Хәзер инде менә шул мәгълүмат берлә, шул фикер берлә дөньяга чыгарга кирәк. Шунлар берлә дөньяда торырга кирәк. Шунлар берлә тормышымны мәгънәле үткәрергә кирәк. Тормышның буш йирләренне тутырырга кирәк. Үзеңне, үзеңнең торганыңны белер өчен, үзеңнең соңында тормышта бер эз калдырыр өчен әллә нәрсә тудырырга кирәк. Ләкин бу мәгълүмат, бу фикер берлә чуалган, бер яктан шул мәгълүмат берлә тулган, шул хиссият берлә ашланган баш берлә нинди эш эшләргә кирәк? Ничек иттереп тормышны тулы мәгънәле, картайгач артка әйләнеп караганда, үлсәм үләм, гомерем әрәм китмәде диярлек ясарга кирәк? Ничек шул чүп-чардан кулга алырлык бер нәрсә өйдерергә кирәк? Мин менә шул белемем берлә нигә ярыйм? Нәрсә беләм дип дөньяга чыгып эшкә тотыным? Итекчелекне булдыра алмыйм, чөнки мин мулла угылы мәхдүм булып, эш эшләмәенчә үскән. Сатучылык юк, чөнки миндә сатучыга кирәк гайрәт, сатучыга кирәк акча сөю, һәм дә алган юлыны ташламаенча карлы бызда хезмәт итү юк. Кала мөгаллим булырга, я мулла булырга. Сөеп рәхәтләнеп мөгаллим булыр идем. Әллә никадәр мәгълүматым булмаса да, бала тәрбия кылу хакында да, башымда чүп-чардан башка нәрсә булмаса да, тырышып сөеп укытыр идем. Әтиләр, әниләр разый булмый. Мулла булырга күңелем, вөҗданым разый булмый. Мулла булуны үзем өчен, үземнең мәхәлләм өчен зур җинаять дип хисап итәм. Соң нишләргә? Минем кеби бер эшкә дә ярамый торган, һәр эшкә ярый торган кешеләргә нишләргә? Шунда бер урын алган булып, тора башлаган булып, тагы үзенең кеби эшкә ярамый торган ярым йорты мәгълүматлы балалар тудырып, шунларны үстерергәме? Бу туачак балаларга каршы һәм дә анларны ашатачак, эчертәчәк бөтен адәм балаларына каршы җинаять түгелме? Менә бу мәсьәләләрнең мин берсенә дә җавап бирә алмадым. Һәм җавап бирә алуымда шөбһәм бар. Ләкин гомер тик тормый, көн дә көн үтә. Мәсьәләләрне я алай, я булай хәл кылу мәсьәләсе һәр минутта якынлаша. Мин хәзер үземнең әти кеби укыган нәрсәләремә иманым булса, аның кеби шул укыган китапларындагы һәммә нәрсә дөррест инде дигән игътикадым булса, әти кеби һәр зур мәсьәләгә фәлән китапта шулай дип әйткән, фәләндә булай дип әйткән дип җавап бирә алсам, шуның берлә вөҗданымны котылдыра алсам, үземне үзем чорнап алган мәсьәләләргә һәммәсенә дә үзем ышанган җавапларым булып, тәкъдир шулай, әл-әмр, әмр лиллаһ дип канәгать итә торган булсам, табигый, рәхәтләнеп, әти кеби мулла булып торыр идем. Яисә мин шул үземне чолгаган мәсьәләләргә, тормышның алдына көн дә килеп баса торган эшләргә фән күз карашыннан җавап бирерлек фәнни мәгълүматым булса, һәммә нәрсәгә дә фән күзе берлә, тарихта шулай булган, булай булган, хәзер дә шул сәбәпләр бар, шулай булырга тиеш, я сәбәпләре шундыйлар, нәтиҗәдә шулай чыгарга тиеш дия алсам, шул фән үлчәве берлә үземә күз карашлар ясый алсам, рәхәтләнеп бер яңа дөньяның яңа кешесе булып торыр идем. Ләкин миндә әвәлгесе дә юк, ахыргысы да юк. Һәр нәрсә бар, бер нәрсә юк. Шуның өчен мин ул да түгел, бу да түгел. Тәвә дә түгел, кош та түгел. Ат та түгел, ишәк тә түгел. Мин иске мулла гыйлеме, иске мулла фикере берлә яңа фикерләр, яңа гыйлемнәрдән катыштырып начар иттереп ясалган мулла азгыны. Менә шул мулла азгыны, үзенең шул чуалчык башы, чуалчык фикере, начар тәрбиясе берлә нишләсен? Сез дә җавап биреңез.
Буның шулай калуында үзе генә гаеплеме? Нигә көлеп торасыз? Буның шулай бер илгәреге ихтикадыны бозып, яңа ихтикадсыз калуында сез дә, аны чолгап алган бөтен татар тормышыңыз да гаепле түгелме? Искедәге кеби һәр яңалыкны кертмәс өчен меңәр фәрештәләр саклый торган мәдрәсәңез булса, бу егет, бу укырга сөя торган үткен егет, карт муллаларыңыз кеби динле, ихтикадлы, үз даирәсендә галим булмас идемени? Әгәр мөкәммәл иттереп, ислах ителгән мәктәпләремез булса, һәр фәнне кирәгенчә укытылса, яшь башларга кая таба хәрәкәтләнергә юл күрсәтелсә, бу хәзерге чүпрәк, эшкә ярамый торган егет, һәр нәрсә хакында фәнни фикер ясап, тормышка каршы гыйлем коралы берлә коралланып, хәзер баһадир кыяфәтендә басып, тормышның буңа куярга теләгән ауларына каршы көлеп тормас идемени? Шулай булса, миннән көлмәгез. Мин йыглыйм, сез дә йыглагыз. Минем генә түгел, минем кеби меңнәр егетләреңезнең ике агым арасында йомычка кеби бер тарафка китәргә хәле булмаганыны, бер тарафның да куәтене арттырырга да көче йетмәгәнене, үзенә үзе ышанмаганыны күреп йыглагыз. Шунларга таза, нык аяк басар урын табарга уйлап, шунларны хәзерге хәлләреннән коткарырга теләп йыглагыз. Бунларның харап булган гомерләре өчен, шул әллә никадәр яшьләремезнең харап итәчәк гомерләре өчен йыглагыз. Үзегезне чолгаган дөньяңызның шул егетнең башы кеби идеке өчен йыглагыз. Йыглагыз. 15 июнь 1899 ел. Ике атнадан бирле өемез тәмуққа әверелде. Иртә кич тавыш, иртә кич мулла булу мәсьәләсе, әти мулла булуның кыямәт өчен яхшылыкларыны, имамлыкның савапларыны, әни мулла булып торуның тынычлыгыны, рәхәтлегене, эшсез-нисез тик ятудан кәефлегене сөйләүдән башлады. Миңа саваплар, тыныч кына бут күтәреп ятулар берлә кызыктыра алмагач, йыглап, әтиең картайды, мин картайдым, без нишлик? Ничек дөнья үткәрик дип зарланырга, ялынырга, аның соңында каргарга тотынды. Әти дә, имамлыктан тартыну ихтикатның зәгыйфлегене күрсәтә. Синең иманыңда шөбһә бар, имеш, фәлән дип тиргәргә тотынды. Бу гына йитмәде, аңламас, балам апкаем, бул инде бул дип йыгларга тотындылар. Башым тегермән кеби әйләнә башлады. Нишләргә дә белмәенчә аптырап калдым. Бу тормыш упкыныннан чыгарга юл таба алмадым. Нишлим? Ничек бунларга сүз аңлатыйм? Ничек үземнең зәгыйф мәсләгемне көчсез, куәтсез ихтикадым берлә саклыйм? Бу тавыштан, бу кычкырыштан, бу мәгънәсез мөназарәдән шул кадәр туйдым, бөтен ичем-тышым буңар протест ясый. Бөтен ичем-тышым әллә кайларга, бу тавышлар ишетелми, бу мәгънәсез күз яшьләре күренми торган җирләргә, еракка китәсе килә. Әй шул бу авылны, бу үзләренең кечкенә даирәләреннән чыга алмый торган әти-әниләрне күрмәскә. Әй анларның шул тормыш упкынына батырыр өчен ясый торган, ауларына кертер өчен сөйли торган матур сүзләрне ишетмәскә. Шул упкын янына сибелә торган җимнәрне күрмәскә, белмәскә, китәргә, башны алырга да, кая булса да китәргә. Ләкин кая китәргә? Мин нишли алам? 23 яшенә кадәр салам селкетмәгән бер әрәмтамак булып бушка ашап ятудан башка ни эшли алам? Кыргыз эченә мөгаллим булып китәргә, Сибириягә приказчик булып китәргә. Ләкин мин шунларны эшли аламмы? Тагы эшли алсам шул кыргызның йир өендә тары өйрәсе ашап, көпе киеп сасып яту, яисә 5 тиен көмеш өчен җананы кызганмый торган бер сатучыга хезмәтче булу, шул авылдагы тормыштан артыкмы? Икесендә дә бер төрле иректән мәхрүм калып, гадәткә, йолага, карындаш кабиләгә, ил күршегә кол булынмыймыни? Шулай булса, минем кеби үз ирегене үзе саклый алырлык булмаган кешеләр кыллыктан чыга алмаса, әллә кая өйрәнмәгән, белмәгән җирләрдә кол булудан бунда үз йортыңда, үз тирә-яныңа кол булсаң артык булмасмы?
Чынлап караганда, шул авылның наданлыгы, гадәтләре, йолаларының кулы булсаң да, ерактан караганда хуҗасы, авылның юлбашчысы кеби күренә торган кол мулла булу артык түгелме? 18 сентябрь 1899 ел. Кичә тамга җыйдылар. Күңел муллалык фикере берлә аз гына оеша алмаса да, үземне үзем мулла итеп уйлый белмәсәм дә, мин мулла булам. Нинди мулла булу, ничек яшәү, ничек хезмәт итү хакында, әлбәттә, аз гына да планнарым юк. Ничек тугры килсә, шулай яшәячәк, тормыш кай тарафка акса, шул якка китәчәкмен. 19 ноябрь 1899 ел. Кеше өметсез, идеалсыз яши алмый. Шахутка берлә үләргә яткан, үлгәнче зинданда калырга хөкем ителгән кешеләр дә киләчәкләре тугрысында озын-озын планнар коралар. Киләчәктә шулай булыр, булай булыр уйлары, өметләре берлә яшиләр. Мин дә рухан үтерелергә, мәңгегә шул гадәт йола зинданында калырга хөкем ителгән булсам да, үземнең муллалык тормышымны әллә нинди идеаллар берлә бутыйм, чылгыйм. Мулла булып мәгънәлерәк, тулырак иттереп торуга төшенәм, планнар корам. Мин мәктәп ачарга, мәктәптә рәтләп укытырга, мәчеттә халыкның фикерене ача торганрак вәгазьләр сөйләргә уйлыйм. Шулай итеп бөтенләй буш тормаска, әрәмтамак булып гомер әрәм итмәскә юллар табам. Үземнең киләчәк хезмәтләрем өчен сөенәм. Киләчәгемдә якты көннәр күреп, бетмәдем әле, бетмим әле дип шатланам. Эшлим, шөбһәсез эшлим. 28 декабрь 1899 ел. Мин өйләнәм. Кичә күрше авыл мулласының кызыны килешеп кайттылар. Тормыш мине хәзер кызу-кызу үзенең кочагына ала бара. Мин мулла булып бетмәгән, хатынлы булдым. Гомеремдә күрмәгән, ишетмәгән, белмәгән бер кызны үземә гомерлеккә иптәшкә алам. Шуның берлә бергә гомер үткәрергә, шуның берлә кайгыларның ачысыны бергә татырга, тормышның матурлыкларыннан бергә сөенергә, шатланышырга сүз бирәм. Мин бу кызны сөячәкме? Мин аның табигатыны, холкыны яратачакмы? Ул мине аңлаячак, мине сөячәкме? Минем өйләнү хакында фикерем ни иде соң? Мин илгәре өйләнүне кешеләрнең тормышының иң мөкатдәс бер бәйрәме иттереп уйлый идем. Өйләнүдән элек озын-озак матур иттереп сөюне, сөелүне, сөешүне иң зур шарт иттереп исәпли идем. Үземнең өйләнүемне һәр вакыт мәгънәле күз караулары, хатлар берлә башланышып, качышып күрешүләр, ерактан сөешүләр, бергә кушылыр өчен әллә нинди каршы килә торган куәтләр берлә тартышулар, озын-озын тартышудан соң җиңүләр вә шул мәшәкатьләр аркасында кыйммәте тагы арткан сөю вә сөешүнең мөкатдәслекләре вә сөелешүнең ләззәтенең куәтләре вә шул кушылуның мәңгелек бер рухани кушылу булуыны уйлый идем. Шулай булуына инана идем. Шулай булачак дип, киләчәк өчен шатлана, сөенә идем. Менә ул киләчәк хәзергә әверелде. Аның бөтен матурлыклары, миңа әллә никадәр ләззәт биргән, әллә никадәр дәрт биргән кызыклыклары һәммәсе бер юлы җимерелде. Хәзер туп-тугры иттереп җаучы җибәреп, акча салдырып, бирне алып, белмәгән, күрмәгән, аңламаган, сөймәгән бер кыз килә. Аңлатылмаган, күрелмәгән, сөелмәгән фәлән авылның мулласы угылы, мулла булачак егете булып өйләнәм. Идеалымның иң зур бер баскычыны җимерәм. 7 гыйнвар 1900 ел. Туй булды. Мин кыз катына кердем. Туйның шартларыннан һич берсе калдырылмады. Мин гадәт буенча балдызлар, каен-энеләргә пәкеләр, кершәннәр, сабыннар, көзгеләр, кодача-кодагыйлар, кайнаталар, кайнаналарга бүләкләр, мунчага салырга, ишек тоткасына бирергә бүләкләрнең берсене дә онытмадым. Анда да һәр көнне 2 мәртәбә ягыла торган мунчага баруны да, намаз укыган кеби, бер тәртип берлә үтәдем. Бикәчемә дә тиешле бүләкләрне бирдем. Гадәттә ничек кылынырга тиеш, һәммәсене кылдым. Бикәчем шактый гына матур, яшь кенә, пөхтә генә, гакыллы гына бер кыз. Табигатьләре ниләре дә, һәммәсе дә яратылмаслык түгел. Миңа мөнәсәбәтләрендә дә риза булмаслык бер нәрсә юк.
Матур сөйли, ачык көлә, күңелләрне хәрәкәтләндерә торган иттереп йөри, сөелергә, сөешергә ярата. Табигый уйнадык, көлдек, дустлаштык, сөйләштек, серләштек, сөештек. Ләкин һәр вакыт арамызда бер аңлашылмаган нәрсә, яшерен бер куәт хис иттек. Бер-беремезгә сарылышып, бөтен эшләремезне актарып салмадык. Сөйләшкәндә, көлешкәндә, сөешкәндә, вазифа үтәгән кебирәк кылыныштык. Күңелләребездән әллә нинди бер-беребезгә ышанмауны бетерә алмадык. Бер-беребезне онытып, икемез бер кеше кеби кылыныша, икебез бер кеше кеби бер хис берлә яна алмадык. Арамыздагы икемезнең дә эчене пошыра торган, икемезнең күңелене рәнҗетә торган бер суыклыктан котыла алмадык. Шуның өстенә ул да, мин дә шул суыклыкны икенчемезгә аңлатмас өчен әллә нинди хәйләләр, алдаулар корып, аны тагы ямьсезрәк иттереп мәйданга чыгардык. Мин киткәндә бик сөешеп, тизрәк килергә вәгъдәләшеп аерылыштык. Ләкин теге хис һаман бетмәде. Мин кайткан вакытта кыңгырау тавышының моңлылыгы берлә уйлый-уйлый, ул хиснең нәрсә икәнлегене аңладым. Без сөешсәк тә, дуслашсак та, эч күңелемездән бер-беребезне сөймибез икән. Бу хакыйкать минем күңелемә агулы очлы ук кеби барып утырып, тагы бер зур җәрәхәт ачты. Минем идеалымның тагы иң зур пычмагыны җимерде. Тормышымның тулы төсле күренә торган җирләренең дә буп-буш икәнлегене күрсәтте. Мин моң кыңгырау тавышлары берлә күземне йомып, уйларга тотындым. Күзләремнән ике түгәрәк күз яшьләре мөлдерәп, битемне юып, кулыма төште. Күңелемдә бетте дигән фикер туды. Бетте. Һәммәсе дә бетте. Бөтен идеал, бөтен тормыш бетте. Мәңгелеккә кайтмаска бетте. 12 февраль 1900 ел. Гаяз Исхакый. Тормышмы бу? Ялтыраган ай яктысы берлә нурга кыенган, аппак кар диңгезе кеби Кабан күленең кар бөртекләре шул матур түгәрәк айга, шул кәндилләр кеби сирәк-сирәк күренә торган йолдызларга җем-җем иттереп, ялтыранып көлемсерәшәләр. Анлар берлә уйнашкан кеби, күз кысышкан кеби елмаешалар. Кабан күленең теге тарафындагы фонарьлар да, тәрәзәләрдәге утлар да бу көннең матурлыгына кызыккан кеби, аның көмеш кеби саф ялтырауларына, сөт кеби аклыгына көнләшкән кеби, аның шул ай, йолдызлар берлә күз кысышып уйнаш итүенә гаҗәпкә калып каткан кеби вә шул матурлыктан, ләззәтләнүдән аерылудан куркып, бер минутка да күзләренә аера алмаган кеби, туп-тугры ак карларга тегәп карап торалар. Анлар да ул матур ак диңгезнең кырыйларыны үзләренең моң гына төшкән яктылыклары берлә челтәрләп бизәкләп, шул зур Кабан күленең бөтен итәгенә төрле-төрле пешемнәрдә кружевалар, челтәрләр ябыштыралар. Уртадан үтеп китә торган зур юл, аңар кушыла вә аерыла торган вак-төяк юллар да, көндезге иксез-чиксез атларның, йөкләрнең, кешеләрнең үтүеннән арыган кеби, юлчының, юлаучының юклыгыннан шатланган кеби, бөтен кулларыны, аякларыны җәеп сузылып ятып хәл җыя, бабалардан мирас калган, безне суы берлә, бозы берлә сыйлый торган, матурлыгы, гүзәллеге берлә бөтен шәһәремезне бизи торган шул зур күлнең тынычлыгына, аның шул зур, озын, арыла торган хезмәтләреннән соң хәл җыюына ригая кылган кеби, аны татлы тирән йокысыннан уятырга кызганган кеби, бөтен тирә-янда тавышсыз-тынсыз тик тора. Минем кайный торган күңелем, ишемә сыймаенча ташып чыгарга тора торган йөрәгем, бөтен башымны биләгән уйларым әллә нигә шул матурлыкны җимерәсе килә. Әллә нигә шул матур айның көмеш нурлары берлә коена торган ак күлнең тынычлыгыны бозасы килә. Аның каршысында бу кадәр баш игән бөтен шәһәргә каршы килеп, аны аяк астымда таптап, аның йоклаган тәннәрене уятып, шыгыр-шыгыр өстеннән үтәсем килә. Минем мәдрәсәдән ясап чыккан начар фикерем,
Ямсез уем шул мине кочаклаган матурлык берлә тартыша, сугыша. Үзенең начарлыгы берлә, үзенең былчыраклыгы берлә шул матурлыкны җиңәсе килә. Үзенең фикеренең гөнаһлылыгы берлә шул айдан, йолдыздан бүләкләр, сәламнәр китерә торган фәрештәләрне оялтасы килә. Ахырдан шул матурлыкка илтифат итмәенчә, акыртын гына атлап, шул матур күлне аяк астында калдырып, теге тарафка чыгасы килә. Үземнең гөнаһсызлыгымны, үземнең егетлегемне мәңгегә шул ай, йолдызлар берлә зиннәтләнгән күлнең бу тарафында калдырып, үземне үзем теге якның былчырагына чумдырасы, йөздерәсе килә. Тагы үземне үзем җиңә алмаенча, тагы шул матурлыкка каршы бер хәрәкәт тә итә алмаенча тора идем, күңелемдә зур бер карар килде. Аяк астымдагы карларның шыгыр-шыгыр егылап калуларына илтифат итмәенчә, үземнең кара гәүдәм берлә кара күләгә булып, шул ак сөт диңгезе аша атлый башладым вә кара фикерләрем берлә ак кар диңгезене каралта башладым. Йөрәгемнең дөп-дөп тибүене ишетмәс өчен, кызу-кызу атлап ашыга башладым. Менә каршы тарафтан соңга калган бер барабыз, атыны суга-суга миңа каршы килә башлады. Минем күңелемдә әллә нинди курку, үз-үзенең гаебене белү хисе уянды. Мин күрше бакчадан кыяр урлагында тотылган бала кеби тетри, калтырый башладым. Теге мине күрер, мине таныр, фәлән итәр дип, аңар каршы очрамас өчен икенче юлга борылдым. Күңелемдә тагы өйгә борылып кайту, барасы юлыма бару фикере сугыша башлады. Тагы җиңдем, тагы киттем. Тар урамнар үттем. Әллә нинди тәбәнәк кенә бер өйнең фонарь таккан ишегенә килеп кердем. Бер тар гына бүлмәгә кереп утырып, яныма җыелган әллә никадәр карт вә яшь хатыннарның күзләре берлә мине сөзүләре астында торганның соңында, берсен дә яратмасам да, шул күз караулардан котылыр өчен, үземне үзем калтыравым, тетрәвем берлә көлдермәс өчен берсене алдым. Ишекне бикләп, калтырап тишенеп, тупас кына, дорфа гына, карт кына бер хатынны беренче мәртәбә кочакладым. Үземнең сөттән саф егетлегемне, алмастан кыйммәтле яшьлек хатирәмне шул сасы өйдә, сасы хатынның сасы караватында калдырдым. Фикерем кунарга булса да, шул минутта бунда куна алмавымны, бунда түгел куну, тагы 1-2 минут тора алмавымны белеп, бик тиз киенеп чыгып киттем. Тышка чыкканда күңелемдәге моңынча һич күрмәдегем, хис итмәдегем бер хис мине биләгән. Әллә нинди бик каты хөкем итә торган хаким мине үзенең мәхкәмәсенә чакырган иде. Мин нишләргә белмәенчә, үземнең кылган эшемнең бик былчырак, бик кабахәт идеке фикереннән аерыла алмаенча, үземне үзем юларга юл таба алмаенча, үземне үзем коткарырга җавап була алмаенча, сүгә-сүгә мәдрәсәгә борылдым. Тагы баягы минем җинаятемнең шаһиде, ап-пак кабан күле каршыма чыкты. Әллә ничә меңнәр, 100 меңнәр минем кеби кабахәт эш эшләгәннәрне күргән, оныткан кабан күле, минем дә кабахәтлегемне эченә йоткан. Минем былчыраклыгымнан да чирканмаган кеби, мине дә эченә йотты. Зур айда минем кара күңелемне үзенең яктылыгы берлә юа башлады. Мин әллә нинди эш изелүләре берлә атлый-атлый, үземнең теге сасы өй, сасы хатыннан алган хиссиятемне артымда калдырырга тырышкан кеби ашыга башладым. Үз тарафыма чыгып җиткәч тә, кабан күленең теге тарафына, аның соңында ак кабан күленә, айга, йолдызларга карадым. Үземнең бу җинаятемнең шаһитләре алдында аякларым калтырый, тәннәрем тетри башлады. Күземнән 2 бөртек яшь мөлдерәде. Егетлегемнең шулай мыскыл булуына, шул кадәр еллар, шул кадәр мәшәкатьләр берлә сакланылган сафлыгымның 1 минутта чүплек башына ыргытылуына күңелем протест ясый башлады. Мин балалар кеби йыгларга, үземнең былчырагымны кайнар күз яшьләрем берлә юарга тотындым. 15 февраль 1898 ел. Әтиләрдән хат килде. Әти каргый, әни йыглый. Нишләсәң дә рөхсәт юк. Әтиң карт, фәлән төгән мулла бул дип яза. Белмим, ни булыр. Буннан китә алмыйм ахрысы. Әллә нигә анларның сүзләренә каршы килә алмыйм. Бәлки, ничек тә ризаландырып булыр әле. Хәзергә калды. 28 февраль 1898 ел. Мин хәзер русча бераз сукалыйм.
Гәзитәләрне, ачыграк язылган китапларны аңлыйм. Лөгать китабыны кулдан төшермәенчә, бер буйдан рус китаплары укып утырам. Әллә ниләр хакында укып бетердем. Балкырты асрау хакында, йогышлы авырулардан саклану, бала тәрбия кылу, Бәйтел-Мөкаддәсне зиратка бару, әллә кайдагы телсезләр мәктәбендә укыту, диңгездә баткан бер көймәдән котылган бер кешенең вакыйгалары, матур язу өйрәнү усулы, байлыкның юлы, тагы белмим ниләр укыдым. Барысыны да аңладым. Әлбәттә, бу зур тәрәккый. 14 март 1898 ел. Мин бер көн кайткач, никадәр үземне үзем шелтәләсәм дә, үземнән үзем җирәнсәм дә, әллә ничә көнгә кадәр борынымнан шул сасы бүлмәнең сасы исе чыкмаса да, вөҗдан газабымнан эчемнән көйсәм дә, тагы бардым. Тагы кайткан вакытта үземне үзем үтерәсем килде. Тагы үземнән үзем качарга теләгән кеби, кайтканда ашыга-ашыга эштән чыктым. Тагы әллә ничә көннәр күңелемнән шул вөҗдан газабы, шундагы сасы исләр чыкмады. Ләкин күңелемне дә әллә нәрсә шул галәмгә зәгыйф кенә җеп берлә булса да һәр вакыт өстери башлады. Мин гакылым берлә уйлап, шул галәмгә никадәр дошман булсам да, шул эшләрне никадәр сөймәсәм дә, хисем берлә шунда барудан үземне үзем тыя алмадым. Буннан соң да тыя алырмын дип уйламыйм. 6 апрель 1898 ел. Тагы бер ел мәдрәсәдә мәгънәсез үтте. 12 май 1899 ел. Мин хәзер аз гына русча, аз гына төрекчә, аз гына гарәпчә, фарсыча, аз гына үз телем татарча беләм. Бу телләрнең барсында лөгать китаплары берлә китаплар, рисаләләр аңлый алам. Шуның өстенә тарихтан аз гына, җографиядән аз гына, хисап, һәндәсәдән аз гына, әллә нинди үләннәр, хайваннар хакында, аз гына өй тәрбия кылу, бала тәрбия кылу, бала укыту, мәктәп идарә кылу хакында, аз гына дин вә игътикад хакында, аз гына тәфсире хадис хакында, аз гына мантык вә хикмәт хакында, кыска гына һәр нәрсә хакында аз гына мәгълүматым бар. Бунларның һәммәсене өстән генә белсәм дә, берсене дә чынлап белмим. Барсы хакында да сүз сөйли алсам да, берсе хакында ап-ачык мәгълүмат бирә алмыйм. Берсене дә дөрес иттереп укыта алмыйм. Һәм күз алдымда анлар хакында ап-ачык бер фикер хасил итә алмыйм. Минем фикерем дә мәгълүматым кеби. Анда да аз гына вөҗдан, аз гына шәфкать, аз гына эшкә мәхәббәт, аз гына халкыны сөю, аз гына үзене корбан кылырга хәзерлек, аз гына шөһрәт сөю, аз гына байлык сөю, аз гына үзен сөю, аз гына тормыш сөю, аз гына ялкаулык, аз гына эш яратмау бар. Шуның өчен минем белмәгән эшем юк, кинәндергән төшем юк. Хәзер инде менә шул мәгълүмат берлә, шул фикер берлә дөньяга чыгарга кирәк. Шунлар берлә дөньяда торырга кирәк. Шунлар берлә тормышымны мәгънәле үткәрергә кирәк. Тормышның буш йирләренә тутырырга кирәк. Үзеңне, үзеңнең торганыңны белер өчен, үзеңнең соңында тормышта бер эз калдырыр өчен әллә нәрсә тудырырга кирәк. Ләкин бу мәгълүмат, бу фикер берлә чуалган, бер яктан шул мәгълүмат берлә тулган, шул хиссият берлә ашланган баш берлә нинди эш эшләргә кирәк? Ничек иттереп тормышны тулы мәгънәле, картайгач артка әйләнеп караганда, үлсәм үләм, гомерем әрәм китмәде диярлек ясарга кирәк? Ничек шул чүп-чардан кулга алырлык бер нәрсә өйдерергә кирәк? Мин менә шул белемем берлә нигә ярыйм? Нәрсә беләм дип дөньяга чыгып эшкә тотыным? Итекчелекне булдыра алмыйм, чөнки мин мулла угылы мәхдүм булып, эш эшләмәенчә үскән. Сатучылык юк, чөнки миндә сатучыга кирәк гайрәт, сатучыга кирәк акча сөю, һәм дә алган юлыны ташламаенча карлы бызда хезмәт итү юк. Кала мөгаллим булырга, я мулла булырга. Сөеп рәхәтләнеп мөгаллим булыр идем. Әллә никадәр мәгълүматым булмаса да, бала тәрбия кылу хакында да, башымда чүп-чардан башка нәрсә булмаса да, тырышып сөеп укытыр идем. Әтиләр, әниләр разый булмый. Мулла булырга күңелем, вөҗданым разый булмый. Мулла булуны үзем өчен, үземнең мәхәлләм өчен зур җинаять дип хисап итәм. Соң нишләргә? Минем кеби бер эшкә дә ярамый торган,
Һәр эшкә ярый торган кешеләргә нишләргә? Шунда бер урын алган булып, тора башлаган булып, тагы үзенең кеби эшкә ярамый торган ярым-йорты мәгълүматлы балалар тудырып, шунларны үстерергәме? Бу туачак балаларга каршы һәм дә анларны ашатачак, эчертәчәк бөтен адәм балаларына каршы җинаять түгелме? Менә бу мәсьәләләрнең мин берсенә дә җавап бирә алмадым. Һәм җавап бирә алуымда шөбһәм бар. Ләкин гомер тик тормый, көн дә көн үтә. Мәсьәләләрне я алай, я болай хәл кылу мәсьәләсе һәр минутта якынлаша. Мин хәзер үземнең әти кеби укыган нәрсәләремә иманым булса, аның кеби шул укыган китапларындагы һәммә нәрсә дөррест инде дигән игътикадым булса, әти кеби һәр зур мәсьәләгә фәлән китапта шулай дип әйткән, фәләндә булай дип әйткән дип җавап бирә алсам, шуның берлә вөҗданымны котылдыра алсам, үземне үзем чорнап алган мәсьәләләргә һәммәсенә дә үзем ышанган җавапларым булып, тәкъдир шулай, әл-әмр, әмр лиллаһ дип канәгать итә торган булсам, табигый, рәхәтләнеп, әти кеби мулла булып торыр идем. Яисә мин шул үземне чолгаган мәсьәләләргә, тормышның алдына көн дә килеп баса торган эшләргә фән күз карашыннан җавап бирерлек фәнни мәгълүматым булса, һәммә нәрсәгә дә фән күзе берлә тарихта шулай булган, болай булган, хәзердә шул сәбәпләр бар, шулай булырга тиеш. Я сәбәпләре шундыйлар, нәтиҗәдә шулай чыгарга тиеш дия алсам, шул фән үлчәве берлә үземә күз карашлар ясый алсам, рәхәтләнеп бер яңа дөньяның яңа кешесе булып торыр идем. Ләкин миндә әвәлгесе дә юк, ахыргысы да юк. Һәр нәрсә бар, бер нәрсә юк. Шуның өчен мин ул да түгел, бу да түгел. Тәвә дә түгел, кош та түгел. Ат та түгел, ишәк тә түгел. Мин иске мулла гыйлеме, иске мулла фикере берлә яңа фикерләр, яңа гыйлемнәрдән катыштырып начар иттереп ясалган мулла азгыны. Менә шул мулла азгыны, үзенең шул чуалчык башы, чуалчык фикере, начар тәрбиясе берлә нишләсен? Сез дә җавап биреңез. Буның шулай калуында үзе генә гаеплеме? Нигә көлеп торасыз? Буның шулай бер илгәреге игътикадыны бозып, яңа игътикадсыз калуында сез дә, аны чолгап алган бөтен татар тормышыңыз да гаепле түгелме? Искедәге кеби һәр яңалыкны кертмәс өчен меңәр фәрештәләр саклый торган мәдрәсәңез булса, бу егет, бу укырга сөя торган үткен егет, карт муллаларыңыз кеби динле, игътикадлы, үз даирәсендә галим булмас идемени? Әгәр мөкәммәл иттереп, ислах ителгән мәктәпләребез булса, һәр фәнне кирәгенчә укытылса, яшь башларга кая таба хәрәкәтләнергә юл күрсәтелсә, бу хәзерге чүпрәк, эшкә ярамый торган егет, һәр нәрсә хакында фәнни фикер ясап, тормышка каршы гыйлем коралы берлә коралланып, хәзер баһадир кыяфәтендә басып, тормышның буңа куярга теләгән ауларына каршы көлеп тормас идемени? Шулай булса, миннән көлмәгез. Мин йыглыйм, сез дә йыглагыз. Минем генә түгел, минем кеби меңнәр егетләреңезнең ике агым арасында йомычка кеби бер тарафка китәргә хәле булмаганыны, бер тарафның да куәтене арттырырга да көче йетмәгәнене, үзенә үзе ышанмаганыны күреп йыглагыз. Шунларга таза, нык аяк басар урын табарга уйлап, шунларны хәзерге хәлләреннән коткарырга теләп йыглагыз. Бунларның харап булган гомерләре өчен, шул әллә никадәр яшьләремезнең харап итәчәк гомерләре өчен йыглагыз. Үзегезне чолгаган дөньяңызның шул егетнең башы кеби идеке өчен йыглагыз. Йыглагыз. 15 июнь 1899 ел. Ике атнадан бирле өемез тәмуққа үрелде. Иртә кич тавыш, иртә кич мулла булу мәсьәләсе, әти мулла булуның кыямәт өчен яхшылыкларыны, имамлыкның савапларыны, әни мулла булып торуның тынычлыгыны, рәхәтлегене,
эшсез-нисез тик ятудан кәефлегене сөйләүдән башлады. Миңа саваплар, тыныч кына бот күтәреп ятулар берлә кызыктыра алмагач, еглап, әтиең картайды, мин картайдым, без нишлик, ничек дөнья үткәрик дип зарланырга, ялынырга, аның соңында каргарга тотынды. Әти дә, имамлыктан тартыну игътикадның зәгыйфлегене күрсәтә. Синең иманыңда шөбһә бар, имеш, фәлән дип тиргәргә тотынды. Бу гына йитмәде, аңламас, балам, апкаем, бул инде, бул дип егларга тотындылар. Башым тегермән кеби әйләнә башлады. Нишләргә дә белмәенчә аптырап калдым. Бу тормыш упкыныннан чыгарга юл таба алмадым. Нишлим? Ничек бунларга сүз аңлатыйм? Ничек үземнең зәгыйф мәсләгемне көчсез, куәтсез игътикадым берлә саклыйм? Бу тавыштан, бу кычкырыштан, бу мәгънәсез мөназарәдән шул кадәр туйдым. Бөтен эчем-тышым буңар протест ясый. Бөтен эчем-тышым әллә кайларга. Бу тавышлар ишетелми. Бу мәгънәсез күз яшьләре күренми торган җирләргә, еракка китәсе килә. Әй шул бу авылны, бу үзләренең кечкенә даирәләреннән чыга алмый торган әти-әниләрне күрмәскә. Әй анларның шул тормыш упкынына батырыр өчен ясый торган, ауларына кертер өчен сөйли торган матур сүзләрне ишетмәскә. Шул упкын янына сибелә торган җимнәрне күрмәскә, белмәскә, китәргә, башны алырга да, кая булса да китәргә. Ләкин кая китәргә? Мин нишли алам? 23 яшенә кадәр салам селкетмәгән бер әрәмтамак булып бушка ашап ятудан башка ни эшли алам? Кыргыз эченә мөгаллим булып китәргә, Сибириягә приказчик булып китәргә. Ләкин мин шунларны эшли аламмы? Тагы эшли алсам шул кыргызның йир өендә тары өйрәсе ашап, көпе киеп сасып яту, яисә 5 тиен көмеш өчен җананы кызганмый торган бер сатучыга хезмәтче булу, шул авылдагы тормыштан артыкмы? Икесендә дә бер төрле иректән мәхрүм калып, гадәткә, йолага, карындаш кабиләгә, ил күршегә кол булынмыймыни? Шулай булса, минем кеби үз ирегене үзе саклый алырлык булмаган кешеләр кыллыктан чыга алмаса, әллә кая өйрәнмәгән, белмәгән җирләрдә кол булудан бунда үз йортыңда, үз тирә-яныңа кол булсаң артык булмасмы? Чынлап караганда, шул авылның наданлыгы, гадәтләре, йолаларының кулы булсаң да, ерактан караганда хуҗасы, авылның юлбашчысы кеби күренә торган кол мулла булу артык түгелме? 18 сентябрь 1899 ел. Кичә тамга җыйдылар. Күңел муллалык фикере берлә аз гына оеша алмаса да, үземне үзем мулла итеп уйлый белмәсәм дә, мин мулла булам. Нинди мулла булу, ничек яшәү, ничек хезмәт итү хакында әлбәттә аз гына да планнарым юк. Ничек тугры килсә, шулай яшәячәк, тормыш кай тарафка акса, шул якка китәчәкмен. 19 ноябрь 1899 ел. Кеше өметсез, идеалсыз яши алмый. Шахутка берлә үләргә яткан, үлгәнче зинданда калырга хөкем ителгән кешеләр дә киләчәкләре тугрысында озын планнар коралар. Киләчәктә шулай булыр, булай булыр уйлары, өметләре берлә яшиләр. Мин дә рухан үтерелергә, мәңгегә шул гадәт, йола зинданында калырга хөкем ителгән булсам да, үземнең муллалык тормышымны әллә нинди идеаллар берлә бутыйм, чылгыйм. Мулла булып мәгънәлерәк, тулырак иттереп торуга төшенәм, планнар корам. Мин мәктәп ачарга, мәктәптә рәтләп укытырга, мәчеттә халыкның фикерене ача торганрак вәгазьләр сөйләргә уйлыйм. Шулай итеп бөтенләй буш тормаска, әрәмтамак булып гомер әрәм итмәскә юллар табам. Үземнең киләчәк хезмәтләрем өчен сөенәм. Киләчәгемдә якты көннәр күреп, бетмәдем әле, бетмим әле дип шатланам. Эшлим, шөбһәсез эшлим. 28 декабрь 1899 ел. Мин өйләнәм. Кичә күрше авыл мулласының кызыны килешеп кайттылар. Тормыш мине хәзер кызу-кызу үзенең кочагына ала бара. Мин мулла булып бетмәгән, хатынлы булдым. Гомеремдә күрмәгән, ишетмәгән, белмәгән бер кызны үземә гомерлеккә иптәшкә алам. Шуның берлә бергә гомер үткәрергә,
шуның берлә кайгыларның ачысыны бергә татырга, тормышның матурлыкларыннан бергә сөенергә, шатланышырга сүз бирәм. Мин бу кызны сөячәкме? Мин аның табигатыны, холкыны яратачакмы? Ул мине аңлаячак, мине сөячәкме? Минем өйләнү хакында фикерем ни иде соң? Мин элгәре өйләнүне кешеләрнең тормышының иң мөкатдәс бер бәйрәме иттереп уйлый идем. Өйләнүдән элек озын-озак, матур иттереп сөюне, сөелүне, сөешүне иң зур шарт иттереп исәпли идем. Үземнең өйләнүемне һәр вакыт мәгънәле күз караулары, хатлар берлә башланышып, качышып күрешүләр, ерактан сөешүләр, бергә кушылыр өчен әллә нинди каршы килә торган куәтләр берлә тартышулар, озын-озын тартышудан соң җиңүләр вә шул мәшәкатьләр аркасында кыйммәте тагы арткан сөю вә сөешүнең мөкатдәслекләре вә сөелешүнең ләззәтенең куәтләре вә шул кушылуның мәңгелек бер рухани кушылу булуыны уйлый идем. Шулай булуына инана идем. Шулай булачак дип, киләчәк өчен шатлана, сөенә идем. Менә ул киләчәк хәзергә әверелде. Аның бөтен матурлыклары, миңа әллә никадәр ләззәт биргән, әллә никадәр дәрт биргән кызыклыклары һәммәсе бер юлы җимерелде. Хәзер туп-тугры иттереп җаучы җибәреп, акча салдырып, бирне алып, белмәгән, күрмәгән, аңламаган, сөймәгән бер кыз килә. Аңлатылмаган, күрелмәгән, сөелмәгән фәлән авылның мулласы угылы, мулла булачак егете булып өйләнәм. Идеалымның иң зур бер баскычыны җимерәм. 7 гыйнвар 1900 ел. Туй булды. Мин кыз катына кердем. Туйның шартларыннан һичберсе калдырылмады. Мин гадәт буенча балдызлар, каен-энеләргә пәкеләр, кершәннәр, сабыннар, көзгеләр, кодача-кодагыйлар, кайнаталар, кайнаналарга бүләкләр, мунчага салырга, ишек тоткасына бирергә бүләкләрнең берсене дә онытмадым. Анда да һәр көнне 2 мәртәбә ягыла торган мунчага баруны да, намаз укыган кеби, бер тәртип берлә үтәдем. Бикәчемә дә тиешле бүләкләрне бирдем. Гадәттә ничек кылынырга тиеш, һәммәсене кылдым. Бикәчем шактый гына матур, яшь кенә, пөхтә генә, гакыллы гына бер кыз. Табигатьләре ниләре дә, һәммәсе дә яратылмаслык түгел. Миңа мөнәсәбәтләрендә дә риза булмаслык бер нәрсә юк. Матур сөйли, ачык көлә, күңелләрне хәрәкәтләндерә торган иттереп йөри, сөелергә, сөешергә ярата. Табигый уйнадык, көлдек, дустлаштык, сөйләштек, серләштек, сөештек. Ләкин һәр вакыт арамызда бер аңлашылмаган нәрсә, яшерен бер куәт хис иттек. Бер-беремезгә сарылышып, бөтен эшләремезне актарып салмадык. Сөйләшкәндә, көлешкәндә, сөешкәндә, вазифа үтәгән кебирәк кылыныштык. Күңелләребездән әллә нинди бер-беребезгә ышанмауны бетерә алмадык. Бер-беребезне онытып, икемез бер кеше кеби кылыныша, икебез бер кеше кеби бер хис берлә яна алмадык. Арамыздагы икемезнең дә эчене пошыра торган, икемезнең күңелене рәнҗетә торган бер суыклыктан котыла алмадык. Шуның өстенә ул да, мин дә шул суыклыкны икенчемезгә аңлатмас өчен әллә нинди хәйләләр, алдаулар корып, аны тагы ямьсезрәк иттереп мәйданга чыгардык. Мин киткәндә бик сөешеп, тизрәк килергә вәгъдәләшеп аерылыштык. Ләкин теге хис һаман бетмәде. Мин кайткан вакытта, кыңгырау тавышының моңлылыгы берлә уйлый-уйлый, ул хиснең нәрсә икәнлегене аңладым. Без сөешсәк тә, дуслашсак та, эч күңелемездән бер-беребезне сөймибез икән. Бу хакыйкать минем күңелемә агулы очлы ук кеби барып утырып, тагы бер зур җәрәхәт ачты. Минем идеалымның тагы иң зур пычмагыны җимерде. Тормышымның тулы төсле күренә торган җирләренең дә буп-буш икәнлегене күрсәтте. Мин моң кыңгырау тавышлары берлә күземне йомып, уйларга тотындым. Күзләремнән 2 түгәрәк күз яшьләре мөлдерәп, битемне юып, кулыма төште. Күңелемдә бетте дигән фикер туды. Бетте. Һәммәсе дә бетте. Бөтен идеал, бөтен тормыш бетте. Мәңгелеккә кайтмаска бетте. 12 февраль 1900 ел.
Гаяз Исхакый. Тормышмы бу? Кичә ясыктан соң авылның мөхтәбәр картларыннан, безнең өйнең дустларыннан Әхмәт абзый кереп утырды. Аның керүе һичбер вакыт бушка булмаган кеби, бу юлы да бушка түгел иде. Ул авылның бөтен кешесенең нинди уйда, нинди фикердә икәнене белгән кеби, иртәгә нинди уйда булачагыны, мәгълүм эшкә нинди күз берлә караячагын да һәммәсене дә белә. Авыл ирләренең генә түгел, хатыннарының нинди фикердәлекләрене, ил эшләреннән нәрсәне яратуларыны, нәрсәне сөймәүләрене һәммәсене белә. Шуның өчен ул безнең авылның уеның, теләвенең көзгесе. Шул авыл көзгесе бик күп шиняклар чәешкәч, бик күп сүзләр сөйләгәч, мине дә яшь мулла дип бик мактагач, авыл халкымызда ярата фәлән итә, ләкин менә әле көз көне мәдрәсәне тау астыннан күчертергә тели икән, аннан ары Суфи абзыйны кертмәенчә, әллә кайдан мөгаллим китертергә тели икән дип яратмаенчарак сөйлиләр. Кайсы берсе, хәзрәт исән булганда Алла теләсә бер нәрсә булмас дип, берсене берсе бастырышсалар да, кайсылары юк була ярамый, бик тиз әле баш булырга тели. Атасы укыткан ярамаганмы? Менә Аллага шөкер, барымыз да шуның шәкерте, Аллага шөкер. Кирәгемез кадәр беләмез бит, дип әйтәләр ди. Шуның артыннан үз башыннан чыгарып, минемчә бу елга шулай калдырырга кирәк. Әле менә яңа мулла дип йөрдә бирелгәне юк, анысы да кирәк бит, хәзрәт. Аннары үтсен әле. Бик яхшы гына йир алыйк. Бу елга син әле кыз катына йөре. Аннан ары киләсе елга карарсың. Бик кызулап ебәреп, халыкны дулатып ебәрмик димен. Без бит мужик халкы бер кызсак сыер дулаган кеби буламыз, дип сүзене бетерде. Әти дә миңа карап, менә, мин күптән әйттем бит, мине тыңламый идең, диде. Әни дә ишек артыннан гына, кирәкмәс зинһар мәдрәсәләре, үзләре теләсәләр нишләсеннәр, тавыш чыгармаңыз. Я ары якка мәсҗид сала башларлар, диде. Мин үземнең әвәл мәктәп төзетеп, шул мәктәптә укытып, буш гомеремне тутыра алмавыма, ул яктан да алдануыма ияләшеп бетә алмадым. Әхмәт абзый тагы бер-ике шиняк чәйдән соң, яшь мулланың вәгазьләрене бик яраталар, ләкин китап сүзе азрак диләр. Шуның өчен мулла, син китап сүзене күбрәк ычкындыргаласаң, тагы яхшырак булыр, диде. Аның өстенә әти дә, мин һәр вакыт Дөррәтен насихин, Тәрбиятел гафилин кеби мәгъруф китаплардан сөйләдим. Ул әллә кайлардан тапкан үзенең китапларыннан сөйли, дип сүзене бетерә алмады. Әни, китап булгач барбер түгелме? Бик яхшы сөйләделәр ич, диде. Әхмәт абзый аңар каршы, яхшысын яхшы, абыстай, ләкин әле кара халык, кара сарык диләр бит. Анлар берлә яшәргә кирәк бит. Шуның өчен әле яңа вакытта анлар теләгәнчәрәк кылынырга кирәк димез, диде. Әти дә шул фикер хакында озын сүзләр сөйләде, дәлилләр китерде. Ләкин мин бунларның берсене дә тыңламадым да, каршы җавап та бирмәдем. Һәм җавап бирергә урыны да юк. Бу сүзләр минем тагы бер кат алданганлыгымны беркетте. Авылда бер эш эшләүдән бөтен өметемне үзде, хезмәт итәргә дәртемне бетерде. Мин бөтен өметләрдән яп-ялангач көенчә калып, ихтикатсыз, имансыз яшәргә дә түгел, гомер үткәрергә мәҗбүр идекемне белдем. Башымда буңар каршы бик зур протест уянса да, күңелем эшеннән йыгылаудан башка бер эшкә тотына алмады. Үземне үзем коткарырга бер юл булмады. Мин иртә берлә бер нәрсә дә уйламаенча, мин аны сөйми, ул мине сөйми торган авылдан ул мине сөйми. Мин аны сөйми торган бикәчемә киттем. 15 март 1900 ел. Мин зинданга ябылган кеше кеби, үземнең яшьлек гайрәтемне кая куярга белмәенчә, эшемне кайната торган гайрәт көчене бастырыр өчен, үземне үзем арытыр өчен, иртәдән кичкә кадәр идән буенда йөрим. Уйланам, уйлыйм, әллә ничәшәр катлы иске гадәт диварлары берлә чолганган, үземнең мәгънәви зиндандагы тормышымны төшенәм. Шуның богауларыны өзәргә, үземне үзем азат итәргә юллар эзлим. Буннан качып китәргә, кая булса да китәргә уйлыйм.
Ләкин тагы күз алдыма әллә нинди киләчәкнең ямьсез күренешләре килеп басып мине куркыта. Мин үзем дә, шул гадәт богауларыны үзәргә көч юклыгыны хис итеп, язмышка риза булып, шул тормышны мәгънәләтә төшүдән башка юл таба алмыйм. Ләкин ничек мәгънәләтим? Үзем ышанмасам да, ичмасам үземне азрак алдарлык эш кайдан табыйм? Мәдрәсәгә керимме? Ләкин анда кереп, ничек уялмаенча, Төхвәтел Мөлек, Морадел Гарифин укытып торыйм? Мәҗеткә барыйммы? Анда барып тагы ничек иттереп? Дөррел мәҗалистән хур кызларының матурлыгы хакында, канәгать кылу тиешлегендә үзем зарарлы дип ышанган сүзләрне сөйлим. Соң нишлим? Бу озын кышкы төнне ничек үткәрим? Бу үгез йөреше берлә йөри торган төнге сәгатьләрне ничек уздырыйм? 19 декабрь 1900 ел. Кышкы төнне үткәрә-үткәрә арып бетеп эштән чыккач, өстемә киенеп йортка чыктым. Бераз һава алыйм дип, йорт буенда йөрергә тотындым. Суык һавада башым сафланып, күңелем куәтләнеп, тагы үземнең эшсезлегемә кайгыра башладым. Башым тагы әллә ниләр төшенә башлады. Шулай уйланып, моңланып йөргәндә, лапас астында аз гына ялтырый торган хезмәтче өенең утына күзем төште. Шул өйнең эчендә әллә никадәр рухани җылылык бар кеби, әллә никадәр рәхәт бар кеби тоелды. Мин шуның тәрәзәсе тугрысына туктап, кырыйлары ачык калган пәрдә ярыкларыннан өйнең эченә карый башладым. Сәкенең янына утырып тегү-тегә торган хезмәтче хатыныны күрү минем күңелемә әллә нинди уйлар уятты. Минем күңелемдә шул ят хатын берлә сөйләшәсе килү, шуның берлә бергә кичнең үтмәгән сәгатьләрне үткәрәсе килү, үземнең шул берсенә берсе охшаган көннәремне үзгәртәсе килү фикере туды. Мин акыртын гына лапас астына кереп, хезмәтченең бозлар берлә каткан ишегене куәт берлә ачып өйгә кердем. Хезмәтче хатыны миннән качмаса да, минем берлә эш тугрысында сөйләшсә дә, минем төнлә килеп керүемә исе китеп калган кеби булып, башындагы арттан бәйләгән яулыгыны тишеп, муен астыннан бәйләде. Үзе бер сүз әйтмәенчә, минем бер йомышымны көтеп торган кеби көтә башлады. Мин йортка чыккан идем дә, эш пошканга сөйләшеп утырырга дип кенә кердем дигәч, тегенең бөтен йөзенә тагы таң калу галәмәте чыкты. Мин бер дә илтифат кылмаган булып, узып утырып, күңелсез эш поша дип зарланырга тотындым. Теге хатын аз гына ачыла башлагач, Миңнулла кая дип, иренең каялыгы хакында сорадым. Ул да, иген төяп базарга китте диде, һәм дә аптыраганны бетерер өчен кеби, ул булса, менә мин самавар куяр идем, чәй эчерер идек. Хәзер яхшы түгел, я берсе күрер диде. Бу берсе күрер сүзе миндә икенче уй уятты. Шын, берсе күрмәсә, буның берлә төн үткәреп, шул берсенә берсе охшаган мәгънәсез тормышны үзгәләштерсәң ни булыр иде? Шул фикер башымда бер карар алып итә алмады, мин, шәйтан күрсенме, һәммә кеше йоклый дидем. Хатын сөалле иттереп самаварга карады. Мин көлеп җавап биргәч, куыштан ярып куйган чыралардан бер зур уч алып, урталай шатырдатып сындырып самавар куя башлады. Самаварны куеп, урынына утырыр өчен минем янымнан үтеп барганда, мин кулыннан тоттым. Хатын әллә нинди тәрәддүд, ягъни икеләнү, аңлата торган бер хис берлә «Кирәкмәс, мулла абзый, кирәкмәс» диде, һәм дә мине шул фикердән кайтарыр өчен кеби бер кеше күрер диде. Мин бу сүздән тагы бик күп мәгънә аңлап, хатынны тәмам кочаклап яныма утырттым. Хатын уялганга башыны теге тарафка борды. Минем кулларым берлә бөтен тәннәрендә кылган сәяхәтемә бер сүз әйтмәсә дә, күземә таба борылып карамады. Мин буның уялганыны белеп, ерак түгел лампаны өреп сүндердем. Хәзер өйнең тынычлыгыны, самаварның челтәрләреннән чыккан яктыга башка бер нәрсә дә бозмый иде. Мин хатынны кочаклап урынына яткыра башладым. Ул да азрак тартынган кеби, азрак риза түгел кеби иттереп, кирәкмәслә дип артык бер сүз дә әйтмәде. Самаварның кайнавына да карамаенча, түшәгенең катылыгына, урынының уңайсызлыгына да илтифат итмәенчә, мин кичне хезмәтче хатын янында үткәрдем.
Иртә берлә хезмәтче хатыны миңа очраганда күзене миңа таба күтәреп карый алмаса да, 3 көннән соң ире урыска киткәч, тагы кереп кичнең күп вакытыны үткәрдем. Хәзер шул эш минем тормышымның программасына кереп китте. Ләкин бу да туйдыра башлады. Бу да тормышымның буш йирләренә тутыра алмады. 8 гыйнвар 1901 ел. Менәмә, кичә волостной судтан хөкемгә чакырып кагаз китерделәр. Авылның 2 тиенлек бер кешесе мулланың бозавы ындырыма кереп кибәгемне ашады дип өстемнән күрсәткән. Бундан илгәре 2 күрше хатыны тавык йомыркасы өчен орышышкан вакытларында берсе-берсене мыскыл итте дип, мине шахид итеп хөкемгә биргәннәр иде. Улсында алдап-йылдап бер йомырка низагысының шаһиде булудан котылган идем. Бунсыннан белмим, котылырмынмы? Бар сөйлә, шунлар берлә бер йомырка өчен, бер тубал кибәк өчен, 5 тиен акча өчен судлашып йөре. Шуның өчен дуст бул, дошман бул. Орышыш, кычкырыш, хөкемләш. Менә шул кешеләр берлә чылган да шул тормышта яша. Мин шул йомырка өчен, бер тубал кибәк өчен, бер кочак салам өчен, 5-6 кисәк утын өчен дустлаша, бызылыша, сүгешә, сугыша торган кешеләр дәрәҗәсенә төштеммени? Минем тормышым да шундый вак мәсьәләләр берлә тулыр. Минем башым да шунлар берлә мәшгуль булырмыни? Мин дә шул кадәр вакландым, изелдем, беттеммени? 9 апрель 1901 ел. Күрше Сафа абзыйның яшь килене, Миңнисафа, һәр вакыт безгә кереп китеп йөргәндә тәрәзәгә күзенең очы берлә карап үткәнгә, мин йортта тугры килгәндә дә күземез каршы-каршыга очрашып киткәнгә, бу хатын хакында төрле фикерләрем бар иде. Хосусан аның көязлеге, шактый пөхтә киеме өстенә чибәрлеге, сынының килешлеге күңелемә дә бераз тәэсир итә иде. Алай булса да аның артыннан йөрми, аны кулга төшерер өчен бер эшкә керешми идем. Бер көн хатыным ашта вакытта мин ялгыз идән буенда аптырап йөри идем, бүлмә ишеге ачылды. Мин мәче фәләндер дип, илтифатсыз гына бүлмәгә чыктым. Ни күзем берлә күрим, Миңнисафа басып тора. Мине күрү берлә, абыстай идә юкмыни? Иләк сорый идем, диде. Мин дә, әнә шунда чыланда ал, дидем. Ул да ишекне рәтләп япмаенча гына, чыланның ишегене чыгыр иттереп, караңгы чыланның шүрлегендә шатыр-шатыр әйберләр шытырдатып иләк эзли башлады. Аның килеп алдыма басуы ук теге фикеремне уятканга, мин буның таба алмавыны хәйлә иткән булып, таба алмыйсыңмыни дип, чыланга иләк эзләшергә кергән булып, киленне тоттым. Ул тотуымда әһик дип көлеп, чыланның теге тарафына киткәч, мин тагы гайрәт җыеп кочаклап алдым. Килен минем берлә тартышкан кеби тыпырчына селкенә башлады. Ләкин кулымнан котылырга аз гына көч тә сарыф итмәде. Мин аның таза биленнән кочаклап өйгә алып керә башладым. Ул әллә нидән курыккан кеби, кеше күрә, валлаһи кеше күрә, диде дә тыпырчына башлады. Һәм дә бик тиз минем кулымнан котылып, кыр кәҗәсе кеби сикереп, ишек янына барып басып, миңа бармак селкеп чыгып китте. Шуннан бирле ул хәзер һәр көн кеби минем хатын китте исә керә. Илгәреге кеби тыпырчынмый, тиресләнми. 24 июнь 1901 ел. Мин 2 ел мулла булып торам. Язарга эш булмаганга, тормышта үзгәрү булмаганга, күптән бирле бер нәрсә язмадым. Нәрсә языйм? Нәрсә бар? 28 июль 1902 ел. Ыш-ыш итеп сызгырып, тәрәзә капкачларыны шакылдата, морҗалардан кереп, озын иттереп сузып, моңлы, куркынычлы улый, тәрәзәнең илгечләренә килеп бәрелеп, анларны чат-чат шалтырата торган кышкы йилнең тавышына уянып киттем. Йилнең ыш иттереп ачулы сызгырулары, көтмәгәннән тәрәзә капкачларының дөберт-дөберт итеп барабанлап куюлары, кинәттән генә морҗага кергән йилнең моңлы, кайгылы көй берлә у дип авыру кеше кеби, җәрәхәтләнгән йырткыч хайван кеби йыглавы бөтен тамырларымнан йөреп чыкты. Әллә нинди куркынычлы уйлар уятты.
башымда ямсез төшенмәләр тудырды. Үземнең каялыгымны хәтеремә китермәенчә, үземне чолгаган өйләр, авыллар, кешеләрдән, җәмәгатьләрем, хатыннарымнан аерып, яп-ялангач кеби иттереп, шул куркынычның алдына китереп бастырды. Мин шул куркынычлы ыжылдый торган тавышлар, шул бөтен дөньяны туңдырам дигән кеби, өйләрне, агачларны, авылларны каплаган кар арасында, һәр нәрсәдән аерылган, һәр ярдәмчедән мәхрүм булган көенчә, үземне үзем шул куркынычлы йилләр, шул мәрхәмәтсез суыклар, шул котны ала торган ялгызлыклардан саклар өчен, үземне үзем шул һәлакәттән коткарыр өчен, үземне үзем үземнең эчке җылыларым берлә җылыта, үземне үзем үземнең эшләрем берлә каплый, чылгый, шунлар берлә юата башладым. Гүя күңелемә үзем мөрәҗәгать иткән кеби, күңел, тор, күрәмсең нинди ямсез куркынычлы йилләр каплады, күрәмсең мине нинди котны ала торган, тәмукларны хәтергә китерә торган суыклар чырмады, күрәмсең мине ничек куркыныч галәмдә ялгызлык биләде. Уян, күңел, үзеңнең дөньяларны җиңә торган, тауларны тишә торган, диңгезләрне корыта торган, тарихларның көпчәкләрне теләгән тарафка әйләндерә торган көчеңне, гайрәтеңне сарыф кыл да, мине шул куркыныч диңгездән коткар. Уян, күңел, уян, үзеңнең Сибирия суыкларны эретә торган, каткан-кипкән калебләрне майга әйләндерә торган, бөтен дөньяның бөтен эшләрне изгегә сөйри торган, бөтен дөньяның матурлыкларны үзеңнең йомшак матурлыгың берлә бизи торган, сөю хисене уятта, мине шуның җылысы берлә җылыт. Мине шул биек мәхәббәт сараеннан алынган кечкенә генә, иске генә бер кием берлә өрет. Уян, күңел, уян, шул меңнәр миллионнар адәмнәр берлә тулган, меңнәр миллионнар фикерләр берлә кайнаган, меңнәр миллионнар мәсләкләр берлә чолганган кешеләр диңгезендә уйсыз, фикерсез, мәсләксез, идеалсыз, ялгыз калган, мине дә кечкенә генә бер идеал, иске бер мәсләк берлә булса да иптәш яса да, мине дә шул ялгызлык, шул моңлык, шул мәгънәсезлектән коткар. Уян, баш, уян, шул эшсезлектән селкенергә өйрәнмәгән, хәрәкәтләнергә оныткан миләреңне селкеттә, мине дә шул бушлык, тормышның шул мәгънәсезлегеннән коткар. Мине дә мин дип әйтерлек, мин дип телгә алырлык яса. Бу сүзләр, бу уйларга каршы чыдый алмаенча, башым да, күңелем дә уянган кеби булды. Анлар да күңелемнең катлы-катлы амбарларыннан, башымның бормалы-бормалы, керделе-чыктылы чокырларыннан мине сакларга, мине җылытырга, мине мин иттерергә хәзерләнергә тотындылар. Күңелем яшьлегемнән бу көнгә кадәр үткән тормышымның кәгазьләренә берәм-берәм ача башлады. Менә мин, яшь, матур, маңкалы, таза нык, ыштансыз, укырга дәртле, хикәя сөюче малай. Менә мин мәдрәсәдә дараба ядрибу, насара янсару, сарыфлый торган, каты икмәк берлә чәй эчә торган вә шул мәдрәсәдәге хәлфәләр кеби хәлфә булуны, әти кеби мулла булуны, пәйгамбәр кеби яхшы булуны идеал иткән бер шәкерт. Менә мин, мәдрәсәдән мәдрәсәгә барып, моназара кылышып, вөҗүд вәҗибләр, худус галәмнәр, гадәм заманларны исбат кылып йөрүче, бөтен мәшһүр кышкар, Казан моназирләре кеби булырга тырышучы динле, суфый, эчми-тартмый тырыша торган кара бүрекле, озын чалбарлы дәһри Казан шәкерте. Менә мин, бу китаплар, бу моназарәләр, бу тәртипсез укуларның дошманы, мәдрәсәләр, мәктәпләр ислахының тарафдары, гәзитә укучы, төрек китаплары укучы, җәй көннәре русча укучы, киләчәктә бөтен халыкның фикерене үзгәртүне төшенүче яшь шәкерт, фикерле егет. Менә мин, әллә нинди яңлыш аңлаган фикерләрем берлә Ауропаның тормышына гашык булган, Ауропаланыр өчен актык 5 тәңкәсенә пәлтә алган, бурычка алган акчасына исле майлар, кершәннәр алган, үзене француз романнарының каһарманы иттереп хисап иткән бер Дон Кихот. Менә мин, башымдагы фикерләр берлә тирә-янымны чолгап алган дөньяның аерым-аерым идекләренне аңлаучы,
Минем идеалымның дөньяда юклыгыны күреп кайгыручы вә шул идеал дөньямны тудырыр өчен, тирә-янымны шул идеал дөньяма әверер өчен тырышырга юл таба алмаучы ярты өметле, ярты өметсез бер яшь егет. Менә мин, үземнең җиңүемә шөбһә иткән, үземнең фикеремне мәйданга китерә алуыма шикләнгән, үземнең мәгълүб булуыма ышанып, игътикадым, иманымнан мәхрүм калган, тормыш сугышына кергәнче җиңелгән бер гаскәр. Менә мин, шул иске тормышка әсир калган. Менә мин, шул иске тормышка әсир алынган, аның кергән саен чыга алмаска иттереп ябыла торган 12 ишекле зинданына куелган өметсез, имансыз бер имам. Менә мин, сөймәгән, сөелмәгән бер хатын берлә гомеремне үткәрергә, сөю-сөешү нәрсә икәнене белмәенчә, яшьлегемне уздырырга, картлыгыма кадәр былчырак хезмәтче хатыннар, әдәпсез күрше киленнәре берлә күңелне мыскыл итә, вөҗданны газаплый торган мөнәсәбәтләрдә яшәүче, йомыркалар, кибәкләр, утыннар, саламнар, чүпрәкләр өчен судлашучы кеше калдыгы. Менә мин, хәзер шул суык көндә, шул ыжгырдый торган елдә, шул хатыным берлә бер түшәккә яткан өйдә, үткән гомерендә бер нәрсә эшләмәгән, киләчәгендә эшләргә идеалыны, иманыны югалткан, күрше хатыннары берлә маташудан башка эшкә ярамый торган бер адәм калдыгы. Менә мин, шул үземнең тормышымның начарлыгыны уйлап та, аңлап та, үземне үзем шул начарлыктан, шул баткаклыктан чыгара алмаган көчсез, хәлсез бер әрәм тамак. Әнә минем киләчәгем, зур корсаклы, көненә 10 бәлеш төбе ашый торган, күрше хатыннары, асраулар берлә маташа, былчырана торган мин. Әнә мужиклар берлә юк нәрсәләр өчен ялган шаһидләр яллап-яллап хөкемнәргә йөрүче мин. Әнә мужик хатыннары берлә каз бәбкәләре өчен ырышучы мин. Әнә тагы мин, әнә тагы мин. Тышкы илнең ыжгылдавына минем күңелемнең ыжгылдавы, аның суыклыгына минем күңелемнең суыклыгы кушылды. Мин эчтән тыштан туңа, калтырый, дерелди башладым. Үткән гомеремнең, үтәчәк гомеремнең начарлыгы өчен кайгырырга, йыгларга, шул беткән идеалымны озатырга, бәхилләшергә бер тамчы кайнар яшь таба алмадым. Мин туңдым, мин каттым, мин беттем. 21 декабрь 1902 ел. Әллә кайда яшеренеп яткан шул кагазларны кичә өй юар өчен җыештырганда табып алдым. Башыннан ахырына кадәр укып чыктым. Тагы иске тормышлар күз алдымнан үтте. Тагы бунлар минем йоклаган йөрәгемдә зур бер җәрәхәт ачты. Мин төн буе йоклый алмаенча уйладым. Үземнең нишләгәнемне, нишләвемне, нишләячәгемне төшендем. Бик озак уйлаган, төшенгәннең соңында күңелемә шулмы гомер, тормышмы бу дигән сөаль килде. Шул тормышмы бу сөале үлгән кешенең өрәге кеби алдыма килеп басты. Мин җавап бирә алмадым. Сездән сорыйм. Тормышмы бу? 3 май 1908 ел. Әлеге һәм башка аудиокитапларны tatkniga.ru сайтында бушка тыңлый һәм йөкләп ала аласыз. Аудиокитапларны коммерция максатларында куллану тыела. Татарстан китап нәшрияты 2018 ел.